Флүс латифи. Хыянат. Билгесез көндәшләр. Казан каласы таш кала, күп калага баш кала. Халык җыры. Балта осталары төшкә кадәр ялга туктамый эшләде. Казан ашыгырга кушкан. Каты куллы Сафагәрәй ханның үз авызыннан чыккан фәрман көне сәгате белән Иделнең өске агымындагы ерак Саклаубашка да килеп җиткән иде. Саклаубаш дигәнебез Казан мәмләкәтенең төньяк көнбатыш шикләрендә гаскәриләр саклый торган соңгы кизләү иде. Моннан ары кеше аягы басмаган калын урманнар башлана. Аларның иясе юк диярлек. Анда-санда сибелгән чирмеш авылларында халык аз, җир җитәрлек. Казан дәүләте казнасына хәлләреннән килгәнчә ясак түләп, тыныч кына яшәп яткан мари кабиләләре гомер бакый татарга тартылды, дус булды, Казанга сыенды. Алар үзләрен Казан иле кешеләре саный. Киң күңелле, тиз ышанучан һәм сада холыклы бу кабиләләргә яннарында кораллы, көчле гаскәр тупланган улуг кала, ныклы кирмән кирәк. Казан исә алар өчен һәнүз шул вазифаны үтәп килде. Баскыннардан саклаучы калканда булды, дошман явы узынса сыеныр урын да биреп килде. Сафагәрәйне урман кешеләре шикләндерми. Алар артында күтәрелеп килүче тәртипсез сугышчан, дуамал, башка кабиләләр, Мәскәүгә тез чүктереп сындырылган урыс князьлекләре борчый. Саклаубаш аларның хәрәкәтен шамалау өчен куелган иде. Кояш нәкъ баш очына күтәрелеп, күләгәләр аяк астына кереп югалгач кына, шәһид осталарга туктарга ишарәләде. Соңгы бүрәнәләрне кайызлап, киртләр һәм ырмау салып килгән балтачылар теләр-теләмәс кенә эшләреннән аерылды. Ул аларга киекне куып җиткән ау этенә туктарга кушкан буйрык шикелле тоелды. Шулай да яшь бинең ишарәсен санга сукмауны яхшысынмадылар. Гаскәр башы итеп җибәрелгән егетнең холкын белмиләр, әмма тоткан җиреннән сындыручан кырыс Мәмәт би углы икәнлеген ишеткәннәр. Аннан бераз гына шикләнәләр иде. Ашчылар табак савыт шалтыраткан арада акрын гына гәп куерды. Җилле чыкты бу, элеккесеннән 20 терсәкләп биегрәк булыр ахры, диде арадан берсе. Үлчәнгән, шамаланган инде, һәр карашы кәгазьгә төшерелгән, аны фараз итеп утырасы юк, дип билдеклеген күрсәтте икенчесе. Дөрес шамалаганнар, өстәге мәйданчыктан бөтен дөнья уч төбендәгедәй күренә. Монда озакка сузып, сырт кыздырып ятудан файда чыкмас. Тизрәк битерик тә, әле калада күпме эш көтә. Башланган да ташланган дигәндәй. Борчылма, башланган эш биткән эш, дигән бабайлар. Алар белми сөйләмәс. Бер читтәрәк утырган укшы мәргәннәр осталар сүзенә катышмады. Күрәсең, һәр кайсының үз уе бар иде. Ашчылар табак тутырып ит китерде, Казаннан агач җамаякларга шулпа шумырды. Ушак янындагы бүрәнәләргә түгәрәк ясап утырдылар. Барысы да тынып калды. Гадәт буенча дәрәҗә буенча беренче сүзне ил агасы булырдай картлар әйтергә тиеш иде. Әмма өлкәннәрдән берәү дә тел кыймылдатмады. Алар гаскәр башы, димәк, аларга да баш итеп тәгаенләнгән Мәмәт би уланның рөхсәтен, аның ишарәсен көттеләр. Кырыс морза нәселе монда да үзенекен итми калмас, аксөяк баласы үзеннән узып эндәшкәнне яратмас дип кыенсыналар иде күрәсең. Шәһид шунда гына үзеннән нәрсә көткәнлекләрен аңлап алды. Ирексездән кызарынып куйды. Уйларына бирелеп, йола гадәтен үтәми калган икән лабаса. 6 көн аш булсаң да, ата гадәтен җуйма. Ягез, аштан олы булып булмас, утырышыйк, диде ул. Ниһаять, һәм балтачлар арасында иң өлкән картка туп-туры карап әйтте. Эй ага, арабызда хөрмәткә лаек аксакал синдер. Табын башы булып, тәгам җыюны ил көнгә иминлек, бәхет теләүдән башласаң иде. Карт оста озак көттермәде. Бисмилласын укып, кирәкле сүзләрне вакар белән әйтеп, табактагы итне бутарларга кереште. Шәһид тә тезләрен чәнчеп,
уртак табын янына чүгәләде. Аның ни кыласын, кемгә нинди мөнәсәбәт күрсәтәсен каш астыннан гына күзәтеп утырган, табыннан аерылып үзенә аерым тәгам китертер дип көткән осталар җиңел сулап куйды. Мәмәт би олан үзен зурга куймый, һаваланмый, гади балтачылар белән дә, укчы мәргәннәр белән дә тиң күреп сөйләшә, аралаша белә иде. Яшь морзага эчтән генә бәхет тәүфыйк теләделәр. Тышкы кабыгы гына түгел, егетнең әхлагы тәртибе дә шактый ук шибәр икән. Ниһаять, түбә такталарына соңгы кадак кагылды. Җирдән кеше буе чамасы биеклектә чыгып торган борынгы таш нигезгә бурап күтәрелгән манара, биегәйгән саен нечкәреп, ярым айлы ошы белән күккә барып тоташты кебек. Һәр хәлдә, астан караганда шулай күренә. Тотып тормасаң, баш киемең төшеп китәрлек иде. Осталар ашыкмый гына җиргә төште. Балта, шүкеш, кадак ише нәрсәләр тутырган әрҗәне куеп, өсләренә ябышкан йомышка, пышкы чүбен каккаладылар, сүзсез генә шаһиттән мактау сүзе көттеләр. Аларның үз эшләреннән канәгатьлеге йөзләренә чыккан иде. Күзәтү манарасы чыннан да ныклы, тотрыклы, шуның өстенә матур һәм күрекле дә иде. Шомартылган, шыңгырдап торган сап-сары нарат буралар берсе өстенә берсе шул кадәр төгәл һәм ипле ятты. Алар тоташкан урынга кыйыклап ябылган түбә такталары шул хәтле килешле иде. Шаһид ирексездән телен шартлатып куйды һәм корылманы бәбәй итәкле күлмәк кигән Зифа кызга охшатып, үз алдына елмайды. Әллә нишләп күз алдына Гөлйөзем килде. Әйтерсең, тирә-якка сагыз исе, чиста агач исе таратып утырган яңа манара Гөлйөземне сынландыра иде. Елмаюын тыя алмыйча, алан читенә таба атлады һәм ерактан шактый озак сокланып карап торды. Күңелен рәхәт бер тойгы биләп алды. Сафагәрәй ханның буйрыгы вакытында үтәлде. Осталар аны көтәләр иде. Шаһид биленә аскан күн букчадан бер янчык тәңкә тартып чыгарды һәм авырлыгын чамалагандай ушында биетеп алгач, карт остага эндәште. Ил агалары, улуг йомышны авырыксынмый, тиз кирәгенчә эшли белдегез. Сафагәрәй хан галиҗәнәпләренең шәхсән рәхмәтенә лаексыз дип беләм, дип янчыкны сузды. Хәләл өлешегезгә карап, тияренчә бүлешерсез. Осталар бер-берсенә карап алды. Юк, бу Мәмәт би угланы олыны олы, кешене кеше итә белә торган затлардан икән. Аллаһ Тәгалә гамәлләрен уң кылсын. Аларның күзләреннән шундый фикерне укып булыр иде. Шаһид озак юанмады. Бил кайышын рәтләп куйды да манарага ашыкты. Баштарак текә баскычтан йөгерә чаба атласа да, биеклек үзенекен итте. Соңгы араталарны үткәндә, аяк буыннары шактый йомшаган иде инде. Иң өстәге мәйданчыкка менде дә, тирә-яктагы матурлыктан, тел белән әйтеп, каләм белән язып бетергесез гүзәллектән телсез калды. Әнә, ерак-еракта бурмаланып аккан киң идел, елга аръягындагы куе кара урманнар, әле тау-тау булып калкып, әле төшеп югалган яшел киңлекләр. Шушы мизгелдә Шаһид үзен лачынга охшатып куйды. Алар әнә ич, болытлар белән ярыша-ярыша, зәңгәр күктә тавышсыз гына йөзәләр. Күккә караганда ул үзен дә шул болытларга каршы очкандай, талпынып йөзгәндәй хис итте. Кулын маңгайына куеп, кояш чыгышы ягына борылды һәм яңа матурлыктан тагын йөрәге ашкынды. Бөтен барлыгын шатлык, сөенеч хисе биләп алды. Күз күреме ераклыкта нәкъ җеп сузып турылагандай бер сызыкта шундый ук биек манаралар тезелеп киткән иде. Аларның ерактагыларын коралланмаган күз белән айырып та булмый. Ләкин Шаһид белә, алар калкулыктан калкулыкка сикерә-сикерә шулай ил үзәгенә, пайтәхеткә кадәр җитәләр. Буларның ни нәрсә икәнен кара халык белми. Белмәүләр әйбәт. Дәүләтнең бөтен кешегә таратырга ярамаган үз серләре була. Аларны ни кадәр азрак даирә белсә, шул кадәр яхшырак. Шаһид юл букчасыннан ерактан күрсәтүче көпшә алды да, күзләренә куеп, манараларны санарга кереште. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хәтта коралланган күз белән дә инде 7нче манараны айыру мөмкин түгел иде. Анысы еракта, бик еракта. Казан юл өстендә. Озакламый аларын да коры бетерерләр. Биектәге мәйданчыкларга күзәтчеләр менеп утырыр һәм дәүләтнең ерак чикләрендә ни эшләнеп ятуы көне сәгате белән хан сараендагы күзәтче бигә мәгълүм булыр.
Дөрес хәбәрләрнең ничек тапшырылуын якынча белсә дә, шәһид күзәтчеләрнең сәйр хәрәкәтләренең мәгънәсен аңламый иде. Аларны башкалардан айырып, яшерен әзерлиләр. Сирне шишкән күзәтче, хаин, аны дар агачы көтә. Мондый куркыныч сирне белгәннән белмәгәнең хәерле. Шәһид тагын үз алдына елмаеп куйды. Аның бүген кәефе күтәренке, теләсә нәрсәгә елмаерга, шаярырга, шаяртырга әзер иде. Эш тамам. Иртәгә алмаш киләсе. Аннан Казанга. Анда барысы да аңлашылыр, хәл ителер. Гөлйөзем генә үз сүзен әйтсен. Шәһид аның уңай җавап бирәсенә өметләнә, ышана иде. Моңарчы Шәһид Мәмәт угылы Мәмәт бигә каршы төшүче, кире җавап бирүче юк иде. Төнге мажара исә бер аңлашылмаучылык кына. Шунда Шәһиднең язмышын багып карыйсы килеп китте. Кесәсеннән тәңкәнең зуррагын аралап алды да, икеләнеп туктап калды. Бер ягына «Котлы булсын яңа пул» дип язылган. Икенче ягына киереп тарттырылган җәягә куелган ук сурәте төшерелгән. Әле күптән түгел генә сугылган зур көмеш тәңкә иде ул. Аны әйләндергәләп торды. Әгәр тәңкә кирәгенчә төшмәсә дигән уйдан арынырга теләгәндәй, башын чайкап һәм үзенең шикшел әдәмгә әйләнә башлауына көлемсерәп, чиеп тә җибәрде. Тамгалы ягы өскә чыкса, Гөлйөзем риза, язулы ягы белән төшсә, шикләрем рас килер. Манара түбәсе астында зыгылдап әйләнгән акчага карап шуларны уйлап өлгерде. Тәңкә зыңлап килеп төште дә, түр пышмакка тәгәрәде һәм бөтенләй көтмәгәнчә идән ярыгына кысылып басып калды. Тәңкә чиюнең уен гына икәнен белсә дә, Шәһид үзе өчен начар фал күрде. Йөзе җыерылды. Ирен читләре белән елмаеп куйды. Каһәр суккан бу акча аңа буйсынмыйча ни әйтергә тели икән соң? Язмышың башкалар ихтыярында, алар хөкеменә буйсынырга мәҗбүрсең димәкчеме? Юк. Юк инде. Мәргән гаскәри буларак, бөек ханга, диванга баш ырсам да, мәхәббәттә, көн күрешемдә мин ирекле. Ничек телим, шулай хәл итәрмен дә. Тик күңелендәге икеләнү, шик барыбер кимемәде. Ул тәңкәне ярыктан алып тагын чиеп җибәрде. Язмышны гадәттә 3 тапкыр сыныйлар. Көмеш тәңкә шыңлап идәнгә төште, бер урында зырлап әйләнде һәм ничек ятарга белмәгәндәй алпан-тилпән килеп торгач, лапылдап ауды. Ашыгып идәнгә чүгәләгән Шәһид алдында аны үртәгәндәй «Котлы булсын яңа пул» дигән сүзләр ярылып ята иде. Тәңкә аңа киләчәген әйтергә теләми. Һәр хәлдә ул теләгәнне күрсәтми иде. Шәһид акчаны кесәсенә яшерде. 3нче тапкыр сынап карау теләге сүрелгән иде инде. Шул чак балта осталары укчыларның астан карап торулары исенә төште. Гаскәр башының балачага шикелле акча чиеп уйнавын алар нәрсәгә юрар? Битенә куе кызыллык йөгерде һәм ул «Таптың вакытың, хөрмәтле Шәһид би» дип, үз-үзен мыскыллый аска төбәлде. Бәхетенә андагылар һәр кайсы үз эше белән мәшгуль иде. Осталар манара янәшәсендә күтәреләчәк йортның беренче ниргәләрен салып ята. Гаскәриләр исә учак янында. Кайсы кылычын шарлый, кайсысы ат дирбияләрен җайлаштыра. Аланның аргы башында тышаулап җибәрелгән шаптарлар утлап йөри. Гадәти күренештән Шәһиднең күңеле тынычланды. Әле яңа гына сабый балаларча шөбһәләнүен онытып, яңадан хыялга бирелде. Озакламый бөтен каралтылар төзелеп бетәр, осталарның кайсысы Казанга, кайсысы үз авылына, каласына юл тотар. Монда исә күзәтчеләр һәм укчылар гына калыр. Җәй буе аларны саклап, айга бер алыштырып торырлар. Кыш көне бөтен тирә-як ап-ак карга күмелер. Адашкан аучылар, төн ягыннан кайтучы сәүдәгәрләр, кирәксә, йортка кереп кунак булыр, хәл җыяр. Табигать йокыга талган кебек, кыш көне дәүләтләр арасындагы мөнәсәбәтләрдә сүлпәнләнә. Ызгыш тарткалаш бетә. Казан йортка тәмгысын сузучылар да кышын юлга чыкмый. Зәһәр кышның үз кануннары. Шәһид җиргә төшәргә әзерләнде. Һәм ұшар кошлар биеклегеннән тагын бер кат әйләнә тирәгә күз салды. Аның бу матурлыктан, хозурлыктан аерыласы килми иде. Әнә, Идел ягыннан бер-берсе белән узышкандай каурый болытлар агыла. Каралҗымланып торган калын урманнар өстендә
җил уйный, агач башлары талпына. Шәһре Казан, җиһан гөшә, дип куйды шәһид, кинәт кенә хискә бирелеп. Аның шушы матурлык, шушы киңлек, хөрлек, соклану, ярату хакында җыр чыгарасы, күкрәк тутырып, дөньяны яңгыратып җырлыйсы килә башлады. Кайчан гына тапканнар кара урман уртасына саклау баш куярга, кайсы зирәгенең башы җиткән, дип эштән сукранганы исенә төште. Юк, манара нәкъ кирәк җирдә икән. Әнә иш Иделе дә, сәүдә карваннары салган олы юл да, төн ягына илтүче сукмаклар да аерым-ачык күренеп тора. Манараны исә куе ябалдашлар томалый, аны чит ятлар күзеннән яшереп тора. Әйе, барысы да уйланган, җиренә җиткереп әзерләнгән иде. Кинәт аның игътибарын бер көтү саескан җәлеп итте. Кошлар әйтерсең кемнедер озатып килә, кайын башлары өстендә шыркылдашып, агачтан агачка куналар. Әнә, астарак куак ботаклары да селкенде түгелме? Озак та үтми, Идел ягыннан бормаланып сузылган тар юлда аркасына биштәр аскан сыңар җәяүле күренде. Көпшәсен күзләренә куеп карады. Үзе белән бер яшьләр шамасы егет. Юллардан, авыллардан читтәге урманда нишләп йөри бу? Нинди максат, нинди кайгы, ни йомыш куа бу мәхлукны? Әллә бер яшерен мәсләген үтәп йөрүче шымчы фәләнме? Шәһид баскычка ташланды. Тукта, кем килә? Ике яктагы ике куак артыннан каршына чыгып баскан кораллы кешеләрне күреп, юлаучы егет бер генә мизгелгә каушап калды. Әмма артка чигенмәде. Сакчылар сөңгеләрен аның күкрәгенә төбәп сорауны кабатлады. Син кем? Кайдан киләсең, кая юл тотасың? Кораллыларның шаяртмавын төшенде булса кирәк. Егетнең йөзеннән елмаю качты. Кулын күкрәгенә куеп баш иде. Мин Казанга юл тотучы мусафирмын. Сезгә балыкчы карттан сәлам алып килдем, диде. Таныш исемне ишеткән сакчылар сөңгеләрен төшерсәләр дә, ышанып җитмәделәр булса кирәк. Тагын сорау бирделәр. Нишләп үзе килмәде? Аны каян беләсең? Юлаучы җиңел сулап куйды һәм ашыгып тизәргә кереште. Силәргә заганы. Ул мине үлемнән коткарды. Идел төбеннән тартып чыгарды. Сакчылар бер-берсенә карашып алдылар һәм кул ишарәсе белән егетне туктатып, алан уртасына шәһид би янына әйдәделәр. Киң аланга, тирә-яктагы кешеләргә күз йөгертеп өлгергән Санька юлаучы дигәнебез нәгъ ул иде. Инде күптән мондагыларның башлыгын тәгаенләп алган иде. Өс башы, затлы кораллары белән дә, кыяфәтендәге бәйсезлек, буй сынындагы төзлек белән дә иптәшләреннән аерылып торган яшь егет аңа беренче күрүдә үк кай ягы беләндер ошады. Аның үзенә зыян салмасына ышанды. Мондый ачык карашлы, бәйсез кешеләр гадәттә үчле булмый, кирәксез зулымга бармый. Аркасындагы биштәрне ычкындырды да егет каршына куйды. Иелеп баш иде, кулын күкрәгенә куеп, тагын сакчыларга әйткәнне кабатлады. Эй мөхтәрәм гаскәр башы, сезләргә балыкчы карттан сәлам күндерәм. Аның әманәтен тапшырам, диде. Мин сезнең хөкемегездәмен. Әмерегезне көтәм, дип тә өстәде. Сәламыңны кабул кылдык, кем, мусафир. Күчтәнәшең өчен рәхмәтне Алла кабул кылсын. Үзең кемсең? Кая барасың? Олы юллардан читтә, әдәм аягы басмаган якларга нинди җилләр ташлады? Дип сорады яшь морза, аны баштан аяк күздән кичереп. Кием салымына карап фикер йөрткәндә дөньяның бер фәкыйре тоелса да, шәһид юлаучының йөзендә, сүз сөрешендә ак сөякләргә хас шалымнар тоеп алды. Хәер, теткәләнеп беткән өс башыда кайчандыр шактый затлы, кыйммәтле малдан тегелгәнлеген кычкырып тора иде. Ул сөальләренә җавап көтеп егетнең күзләренә туп-туры карады. Аларда яшеренү пысу 200-лек күренмиме? Әмма җите куе төстәге зәңгәр күзләрдә ул яшьләрчә турылык һәм гади кызыксынудан, дусларча елмаюдан башканы тапмады кебек. Хәерле булсын. Бу да Алла бәндәсе. Башына төшмәсә, ул да киндер капшык асып ялгызы юлга чыкмас иде, дип уйлап куйды. Мусафир ашыкмый гына сөйли башлады. Сөйләсәң бик озакка китәр, хөрмәтле гаскәр башы.
Үзем мин Казан ярминкәсенә килгән бер урыс сәүдәгәренең улы идем. Иделдә батып үлгән идем. Күрәсең, җыясы ризыкларым бетмәгәндер. Караңгы шыңгылдан мине балыкчы карт тартып чыгарды. Ул миңа яңадан жан өрде. Инде теләгем кире Казанга кайту. Бәлки, мәрхәмәт күрсәтеп, мине дә юл уңайыннан үзегез белән алмассызмы дип өмет итәм. Миңа Казанга кайтырга кирәк. Бик кирәк. Аның җавабыннан шәһид тулаем разый калды. Әмма сизенде, бу егет беренче карашка сада күренсә дә, артык бер катлы түгел. Нәрсәнедер әйтеп бетерми, йөрәгендә ниндидер сире, беренче очраган кешегә үк тотып селкергә ярамаган ниндидер яшерен уйы бар кебек иде. Шулай да шикләнгәнен йөзенә чыгармаска тырышты, тагын сорау бирде. Атыңны кем дип белик? Исемем Александр, сәүдәгәрләр тукымыннан. Анысын ишеттек, дип бүлдерде шәһид. Казанда ни йомышың бар? Нинди кайгы сине янә пайтахеткә куа? Югалткан малыңны эзлисеңме? Айырылган юлдашларыңнымы? Юлаучының кирфекләре сизелер-сизелмәс дерелдәп куйды. Битенә балаларча алсулык йөгерде. Юк, хөрмәтле гаскәр башы. Мине мал кайгысы йөртми. Жан газабы куа, диде ул ниһаять, үзе өчен нәрсәнедер хәл иткәндәй кискенкелек белән. Казанда минем мәхшукам, сөйгән ярым калды. Аның янына ашыгам. Аны күрергә тилмерәм. Шәһид эчтән генә көлемсерәп куйды. Ләйләсен эзләгән мәҗнүн шикелле каршылыкларны, киртәләрне үтеп, һаман сөйгәне янына ашкынуын хуплап баш селкеде. Ирексездән үзен аның белән чагыштырып карады. Хөрмәткә, ихтирамга лаек егет икән бит бу. Теле исә башканы әйтте. Сөйләгәнеңне хуп күрдек. Осталар янында шатырда урын табылыр. Кыйынсынмасаң, башыңнан кичкәннәрне әле бәян итәрсең. Мәрхәмәтле тыңлаучың булырбыз, диде. Аның мәхәббәт кыйссасы иштәсе, егетнең ничек шушы хәлләргә төшүен беләсе килеп китте. Әмма сүзне дәвам иттерә алмадылар. Казан ягындагы сукмакта ат тояклары дөпелдәде. Сакчылар бердән ук җәйгә тотынды, 3-4 мәргән тышауланган атлар янына йөгерде. Шәһид морза да тәхеттәгечә җайлап утырган бүкәненнән сикереп торды һәм ашыгып сукмак ягына китеп барды. Аланда тынлык урнашты. Күп тә үтмәде, агачлар арасыннан томырылып ялгыз җайдак килеп керде. Тезгенен кинәт тартып, атны арт аякларына чүктерде һәм шәһид каршына атасының йомышчысы сикереп төште. Гелән-гелән асыл зәдәләр арасында буталып, бәкләр, морзалар итәгатенең йола гадәтләрен үзләштереп бетергән чая егет бүтән шартын китереп сәлам бирде. Улуг морзадан кичек морзага ашыгыш хат китердем. Кабул кылып алсаңчы, шәһид би, дип аланны яңгыратты. Аның кыланышында атасының гадәтләрен таныды шәһид һәм ирексездән көлеп җибәрде. Бары тик аның атасы гына әнә шулай теләсә кая бәреп кирип, үзенекен ярып салырга мөмкин. Баһадир гәүдәле әтисе тыштан аюдай тупас күренсә дә, нечкә, саф күңелле кеше. Ул сабый баладай куана, шатлана белә, читләр кайгысын үзенекедәй авыр кичерә, ярдәм кулын сузарга тырыша. Ә инде ачуы чыкса, аннан мәрхәмәт көтмә. Аяк атлаган саен җир тетрәп калгандай булыр. Тынычланганчы үзенә урын таба алмый бәргәләнер. Шундый кеше ул. Әтисен искә төшереп, шәһид үзе дә шундый ук көр тавыш белән кычкырып җавап бирде. Булдыргансың, рәхмәт сиңа углан. Хатыңны бир дә ял ит. Әй, ашчылар, Мәмәт би йомышчысына тәгам китерегез. Үзе исә бераз читкәрәк китеп, көпшәләп төрелгән кәгазьнең башындагы мөһерне ватты да, таныш кулдан язылган йөгрек юлларга текәлде. Шул кадәр ашыгырлык нәрсә бар икән. Борчакны артык тиз куырырга яратучы әтисе тагын нинди шөгыль, нинди йомыш уйлап тапкан. Алмаш килүгә күзеңне дүрт итеп Казанга чабасыңны беләм мин. Беренче юллардан ук әтисен таныды шәһид. Менә шулай кереш сүзсез нисез, бары тик ул гына яза ала. Карт атаңны санга сукмаска чамалыйсың. Ашыкма. Әле минем йодрыгым нык, көчем җитәрлек. Сине генә бөгәр шамам бар. Әмерем шундый. Хатны алуга туры өйгә, Казандагысына түгел, төп утарга, Мәмәт би утарына чабасың. Җир ярылса да, күк ишелсә дә, кайтасың. Сүзем шул. Шунсыз миннән мәрхәмәт көтмә.
Хатның ахырында күрәсең Миһрибаны уянган. Вагырак хәрефләр белән өстәп куйган иде. Күптин күп, шуктин шук сәламнәр күндереп, әтиең Мәмәт Сәүбән угълы Мәмәт би. Тизрәк кайтырга кирәклеген аңласа да, шәһид хаттан моның сәбәбен сиздерүче бүтән бер нәрсәдә таба алмады. Бу исаның кырган уй-фикерләрен тизрәк Казанга эләгү өметен шилпәрәмә китерә иде. Дуамал чагына юлыксаң, үз сүзле Мәмәт бидән тиз генә котылырмын димә. Укшылар арасында теленә салынган йомырчыны дәште. Дөресен әйт әле, утарда ни бар? Бер хәл сизмәдеңме? Әти нигә шулай ут ирттереп чакыра икән? Йомырчының күзләре генә ялтырады. Кирәкмәс чакта теленә шайтан төкергәндәй кыланучы үткен егет иңсәләрен җыерды. Карт морзаның аны ни өчен шулкадәр якын итүен, үз күрүен хәзер генә аңлап алды шәһид. Моннан кирәкмәс сүзне киләшчә белән кайрып тала алмассың. Шулай да яшь морзаның гызырын аяк астына салмады. Аз гына җибешен чыгарды йомырчы. Төгәл белмим, диде. Якыннары белән Дәуран би килеп төште. Сиңа йомышлары бардырмы? Аның хәйләкәр кысылган күзләреннән аңлады шәһид. Белә бу таш ярып чыккан углан. Әмма әйтмәячәк тә. Атасының холкын үзләштергән йомырчы кирәк чакта тимер йозакка әйләнә белә иде шул. Кич буе баш ватты шәһид. Әмма борчылырлык сәбәп күрмәде. Мөгаен атасы мәмләкәтнең көньяк вилаятыннан Нугай даругасыннан килгән дусты Дәуран би хөрмәтенә мәҗлис җыя. Кайтып күренмичә ярамас. Карт морза мондый мәсьәләләрдә бик шәүшәлек, нәзбереклек саклый һәм юла бузуны һич кенә дә күтәрә алмый. Атларны тыймадылар. Алмаш соңлабрак килгәнлектән, төш алдыннан гына юлга чыккан гаскәр төркеме һич югы ястү алдыннан Мәмәт би утарына җитәргә чамалы иде. Шәһид шулай хәл итте. Үзе шикелле үк яшь мәргәннәрне айырып, Казанга җибәрүне яхшы сынмады. Барысында атасы утарына чакырды. Иш янына куш сыя дигәндәй, табын янында 10-15 егеткә генә урын табылыр. Аш суны мулдан әзерлиләр Мәмәт би утарында. Икенче ягында күздә тотты шәһид. Ширу хәтле дус ишләре белән кайтып төшсә, Казанга чыгып китүдә җиңелрәк булыр сыман иде. Һәр хәлдә хан хезмәтендәге угылга ата кеше артык таләпчәнлек күрсәтмәс. Юла кушканны үтәүгә үз иркендә калдырыр. Шаптырып барган ат өстендә киңәеп сөйләшү, гәпләшү мөмкин түгел иде. Барысы да үз уйларына бирелде. Сәүдәгәр угылы мәхшукасын юллап килүче Александрны берничә мәртәбә исенә төшерсә дә, шәһид аның кыйссасын тыңларга вакыт таба алмады. Үз хәле хәл иде. Санки исә маҗарасын төпченмәүләренә, йөрәгендә сулкылдаган ашык ярага кагылмауларына, сорау биреп бимазаламауларына шат. Ышанып юлга алдылармы? Алдылар. Ашкынган, канатланып ышардай Казаныңа якынаясыңмы? Якынаясың. Тагын ни кирәк? Дөрес, аның үзенең дә гаскәр башы кай ягы беләндер йогышлы, мәхәббәтле шәһид би белән сөйләшәсе, аның янәшәсендә буласы килеп куя. Ләкин бу аның ихтыярында түгел. Син аның мәрхәмәтенә мохтаҗ юлдаш, ирексездән килеп эләккән бер сукбай. Башкасына өмет итмә. Хәер, аның кирәге дә юктыр. Казанда Саньканы әле шишеп бетергесез яңа маҗаралар, йырып чыккысыз башка мәшәкатьләр көтәдер. Кем белә? Барысы да Алла кулында. Бер нәрсә дә анык кына билгеле түгел. Һәр хәлдә шуны ачык тоя. Теләгәненә, алдына куйган улуг максудына ирешми торып, Санька Казаннан китмәячәк. Юл бер генә. Я җиңәсең, я бетәсең. Бетәсе олы юлда тузан булып каласы килми. Димәк, эзләргә, табарга, көрәшергә һәм җиңәрергә кирәк. Кинәт шәһид бинең ак шаптары тирә-якны яңгыратып кешнәп җибәрде. Туып үскән ихата якынлыгын тойган айгырның "Уяныгыз, кайтып җитәбез!" дип сөрән салуы иде бу. Бер туктаусыз чаптырудан арыган һәм адымнарны акрынлайтуга изри башлаган укчыларның бердән йокысы качты. Алда уйнаклаган атның җанлануы башка шапкырларга да тәэсир итте. Ияләренең тизген кагуында көтмәстән, җай гына юыртырга кирештеләр. Урман авызыннан чыккан атлылар тау астындагы иңкүлектә җәйрәп яткан зур утарны, аннан арырак сибелгән иреле-ваклы йортларны күреп, бер мизгелгә туктап калдылар.
Кайберәүләрнең Мәмәт би утарын әле беренче күрүе иде. Һәм алар соклануларын яшерә алмадылар. Баш шайкап, тел шартлатып куйдылар. Мәмәт би утары чыннан да бик матур җирдә иде. Ике яклап тау кочагына сыенган инкүлек дигәнебез тигез дала булып офыкка кадәр сузыла. Анда исә күгелҗемләнеп торучы куе урманнарга тоташа. Күз күреме иңләгән һәр якта иген басулары, куе, сусыл үләнле болынлыклар, алып батыр сибеп калдырган көзге кыйпылчыкларыдай ялтырап ятучы күлләр. Булар күңелдә иркенлек, киңлек тойгысы, шушы матурлыкны кылачлау теләге уяталар иде. Би утары инкүлекнең каб уртасында яшел диңгез эчендәге утрау шикелле калкып тора. Калын бүрәнәләрдән биек койма аңа кирмән төсе бирә. Ихата эчендәге улуг таш йорт, аның тирәсендә шулай ук бизәкләп салынган башка өйләр, биек манаралы мәчет, ныклы каралты кура, Мәмәт бинең дөнья көтү тәмен белеп яшәүчеләрдән икәнлеген күрсәтә иде. Шуның өстенә бу кечкенә кирмәнчек һәр яклап тирән, киң ур белән шулгап алынган. Ур үзе күлгә тоташып, су белән тутырылган иде. Биек һәм калын капкалдында урны артык киң булмаган агач күпер сикереп үтә. Һәм ул гадәттә төннәрен икегә аерылып, капкага таба күтәртеп куела иде. Шәһид тезгенен бушатты. Шуны гына көтеп торган айгыр сөзәк юлдан аска аргылды. Башка җайдаклар хай-хулап аңа иярде. Капкадан керүгә Шәһиднең күзенә ташланганы ихатадагы атлар, затлы арбаларның күплеге булды. Атасы күрәсең олыдан кубарылып нидер майтарып ята. Тау башындагы атларны инде күптән шәйләп өлгергән хезмәтчеләр, кылшуралар, кыз-кырын ишек алдына сибелде. Кемдер атларның тезгененә ябышты, кемдер Шәһиднең кулыннан букшасын, кылыч калканын алырга әзерләнде. Кыскасы, яшь морза кайткач була торган гадәти ыгызыгы башланды. Шәһид аттан сикереп төште дә, төкле аягың белән Шәһид би, аман гына йөреп кайттыңмы? Көтәбез Мәмәт углан, күптән көтәбез, дип сөйләнүче хезмәтчеләргә игътибар итмәстән, юл тузанында кагып тормыйча өйгә атлады. Бер-ике адым китәргә өлгермәде, борылып әмер бирде. Дусларымны карагыз, урнаштырыгыз. Аларны минем кебек үк кабул күрегез, диде. Һәм арадан өлкәнрәген чакырып, колагына пышылдады. Арабызда урыс углан Александр бардыр. Юнлерәк кием хәстәрләрсең. Атам каршында оятка калырлык булмасын. Кунак бүлмәсендә кеше күп түгел. Күрәсең төшкә аштан соң хатын-кыз тәифәсе таянып алырга иткән. Тынгысыз атасы янында Дәүран бидән кала, Шәһидкә таныш түгел, киемнәренә караганда аксөяк зат булырга тиешле тагын 3-4 ир-ат утыра иде. Алар кызып-кызып нәрсә хакындадыр бәхәсләшәләр идеме, мәзәк сөйлиләр идеме, һәр хәлдә әтисенең гөбедән чыккандай калын тавышы барысыныкында күмеп, каплап китә иде. Ишек тавышына ярты сүздә бүленделәр. Кунакларның уңайсыз тынлыкка чумуыннан Шәһид сиземләде. Сүз аның турында барган. Шулай булмаса, тып итеп килеп кергән Шәһидкә игътибар итүче дә, борылып караучы да булмас иде. Мәмәт би табындашларына күз йөртеп алды да, тавышын бөйреннән чыгарып улына ымлады. Бердән-бер варисым, дәвамчым, Шәһид Мәмәт угылы Мәмәт би булыр, диде. Аның бу ымында горурлык та, аз гына масаю һәм мактанырга теләүдә бар иде шикелле. Янәсе күрегез, нинди баһадир улым бар. Шушыларны тоемлап өлгергән Шәһид үртәлде. Атасының масаюыннан оялды, әмма моны кунаклар алдында сиздерергә ярамый иде. Горурлыгын җиңеп, барысына бер юлы сәлам бирде. Исән-аман килеп җиттегезме, ил агалары? Юл авыр булмадымы? Йорт җирегез, гаиләгез, бала-чагаларыгыз иминме? Ил көн тынышмы? Шөкер, Аллага шөкер улан. Дөньяларыбыз имин, ил көн тыныш, диештеләр кунаклар бер авыздан. Күзләре исә Шәһидне капшый иде әле. Угланның үзләрен уллап ил агалары дип эндәшүе, борынгы юлаша тутырып исәнләшүе аларның күңеленә хуш килде. Бер-берсенә карап илмаештылар, баш селкеделәр. Бары тик шуннан соң гына Шәһид атасына эндәште. Хатыңны алдым, и газиз атам. Кичер, юл киеменнән хатыңа бәреп керергә ашыгыш чакыруың сәбәп булды. Әмереңне көтәм. Мәмәт би кул гына селтәде. Бер нидә булмагандай гади генә әйтте. Бар,
әзерлән. Ярты сәгатьтән бөркетләреңне күрсәтерсең. Табындашларыннан сорады. Шәһид оғланның мәргәннәрен карыйбызмы, сыныйбызмы? Аңа күрәсең, шәһиднең иптәшләре белән кайтуын хәбәр итеп өлгергәннәр иде инде. Ярты гомерен иярдә үткәргән Дәүран би һәм башка кунаклар канәгать елмаешты. Мондый бөркетләрне дә карамасаң, карыйк, багыйк, сыныйк. Казан йорт язмышын шулар кулына бирәсе. Кылычлары үткенме? Бәдәннәре ныкмы? Гайрәтләре җитәрлекме? Ишек алдында мәргәннәр тезелде. Аларның байтагы Мәмәт би утарында шәһид белән бергә унап, тирә-яктагы урман болыннарны бергә айкап үскән егетләр иде. Калганнары исә төркемгә Казанда гына кушылды. Һәм алар кыюлыгы, гайрәте бөтен дәүләткә танылган карт мурза каршына басуларына горурлык хисләре кичерде. Ясавыл буларга хыялланмаган мәргән түгел. Карт мурзаның канатлы сүзләре һәммәсенә дә мәгълүм иде. Мәмәт би, аның артыннан Дәүран би, алардан бераз калышып башка кунаклар саф алдыннан үтте. Атасы риза калды күрәсең, тамак кыргалап куйды. Әмма сүз әйтмәде. Юлдан соң юынган, чистарынган, кием салымнарын тәртипкә китереп баскан егетләр чыннан да матур иде. Көч гайрәтләре сизелеп тора иде. Аларның сөңге очларында кояш чагылды, калканнары бер-берсенә бәрелеп зыңгылдады. Шул чак карт мурза гаскәриләрдән бер адым читкәрәк баскан мусафир егетне күреп алды. Кы дип ютәлләгән сыман итте. Китә башлаган җиреннән кинәт әйләнеп килде. Нәрсәнедер хәтерләргә теләгәндәй, күзләре ят егетне бораулады. Кунаклар белән гәпләшкән арада да Мәмәт би мусафирга карап ала иде әле. Шәһид чит ят егеткә айрым игътибарны сизде. Әмма аның кем икәнлеген аңлатырга җае чыкмый калды. Үс башын хезмәтче биргән киемнәргә алыштырып өлгергән мусафирны мәргән дип уйлады. Коралсызлыгына гаҗәпләнде күрәсең, дип үзенчә нәтиҗә чыгарды шәһид. Мәргән егетләр, төз атуда көч сынашасы килгәннәр бире килсен. Җиңүчегә көмеш саплы булат хәнҗәр, дип кычкырды мурзалардан берсе. Сафлардан таралган егетләр ук җәйләрен тотып ашыга-ашыга аның янына җыелдылар. Мәмәт би шәһидне үз янына чакырып алды. Менә инде синең белән сөйләшер чакта җитте, диде ул, улына сынап карагандай текәлеп. Әйдә, йортка, бүлмәгә узыйк. Улуг сүз бар сиңа, улым. Атасы сүзне ерактан башлады. Киң җиңле озын хөлләсенең изүен ышкындырып җибәрде дә, тәхет хезмәтен үтәгән аркалы урындыкка утырып, шәһидкә янындагы тәбәнәк урынга күрсәтте. Утыр, сүз күп булыр. Аяк өстендә сөйләшә торган түгел. Шәһид шомлы хәбәр ишетергә әзерләнде. Башыннан бер юлы әллә ничә гуман йөгереп узды. Дәүран бигә дала баскыннары яу шапканмы? Аңа ярдәм кирәкме? Әллә юкса атасы бер яры ширу җибәрмәкчеме? Әллә соң ерак илләргә сәяхәткә юлламакчымы? Мәргәнлектән алып, ерак гарәп илләренә хаҗга чыгарырга җыенамы? Кәйфе кырылган, җаны бәргәләнгән шакларда әтисе еш кына хаҗ кылырга иде. Зәмзәм сулары белән юынып, изге җирләрдә дөньялык гөнаһларыннан ваз кичәр вакыт җитте, дип сөйләнергә ярата. Аннан монысын да көтәргә мөмкин. Шәригать кануннары үзең өчен кемдә булса башканы җибәрү ихтималын кире какмый. Әмма шәһиднең Казаннан бер каяда китәсе килми иде. Һәм ул атасына да катгыян шуны белдерергә җыенды. Без җылкы аруы, борынгы, бик борынгы нәсел, дип тамак кырып горурлангандай әйтеп куйды Мәмәт би. Ерак бабаларың дошманга тез чүкмәде. Авызы тулы кан булса да, дошманы каршында төкермәде. Якыннарына мәрхәмәтле, игелекле булды. Ярлыларны, хәерче саилчеләрне, гарип гурабаны рәнҗетмәде. Авызыннан өзеп, мохтаҗларга өлеш чыгарып яшәде. Нәфесен сузган җаһил адәмнәрнең кулын кыскарта белде. Кешенекен алмаган кебек үзенекен чит ятларга талатмады. Менә шул угылым. Буларын беләсең булыр. Шәһид сүзсез генә башын иде. Кереш сүзнең тизрәк бетүен, атасының сузмый тартмый төп мәсьәләгә күчүен көтә иде ул. Тик бу хакта кычкырып әйтергә теле бармады. Түземен, сабырын җыеп тыңларга әзерләнде.
ишетәчәген ишетеп бетермичә, атасының ихтиярын белмичә, газиз әнкәсен күрмичә һәм фатихасын алмыйча, ул барыбер утардан чыгып китә алмаячак. Һәр сәгатен, мизгелен бөртекләп санаган вакыт дигәнең аңа буйсынмый иде шул. Атасы исә сузачак, тартачак ул вакыт дигән нәрсәне. Мәмәт би шәһиднең кыбырсынганын әллә күрде, әллә күрмәмешкә салышты. Башлагындагы вакарын саклап, ашыкмыйча гына сөйли бирде. Булары белән син мактанырга хаклы. Һәм кинәт тавышын күтәрә төшеп, кычкырып сорады. Ә син үзең шул нәсел мактанышын ишәйтү, көчәйтү өчен нәрсә эшләдең? Бармы бер кылган гамәлең? Беләм. Әле син яшь, күрәчәгең дә, кылачагың да алда. Алла буйырса, изге Казан йортта Мәмәтләр исеменә тап төшермичә, пычратмыйча көн күрерсең дип ышанам. Бик азга гына бүлмәдә тынлык урнашты. Шәһид хәтта тышта ышынып сайраучы тургай тавышларында ишеткән кебек булды. Уг атудан көч сынашучы яшьтәшләренең күңелле шау-шуы колагына килеп керде. Шулай, оглым, диде Мәмәт би, уч төбе белән урындык тоткасына суккалап. Без сине шул юлга кертергә карар кылдык. Шөкер, инде балих егетсең. Киләчәгең, нәсел-нәсәбең хакында уйланыр вакыт җитте. Кыскасы, оглым, без сине иҗабы кабул кылырга, ягъни ярәштерергә чакырдык. Шәһиднең йөзе бер агарды, бер кызарды, күз алдын әллә нинди кара пәрдә томалап алды. Мин әле өйләнергә теләмим, диде ул, ниһаять теленә беренче килгән сүзләрне әүшәләп. Мин ни? Әйе, син үзең өйләнәчәксең, дип бүлдерде карт мырза. Синең өчен мин өйләнә алмыйм лабаса. Шушы мизгелдә язмышы хәл ителәчәгенең бөтен катгыйлыгын, билгесезлек дәһшәтен аңлап алган шәһид кыюлыгын, батырлыгын җыеп әйтте дә салды. Минем сөйгәнем бар, үз дигәнем, үзем тапкан ярым бар, диде. Бу юлы инде Мәмәт бинең йөзе караңгыланды. Бардыр, ышанам. Әмма безнең чигенер юлыбыз юк, диде ул авыр сулап. Әйтерсең, аның үзен көчләп өйләндерергә җыйналар иде. Кызыксынуы җиңде булса кирәк. Бераз тынлыктан соң күзендә җылылык шаткысы кабынды. Төз гәүдәсен алга ия төшеп пышылдап эндәште. Анысы кем инде, сер булмаса? Кемне таптың икән? Нинди нәселдән? Нинди ырудан ул синең башыңны әйләндергән гүзәл җан иясе? Ул алтынчылар, зәргәрләр нәселеннән. Мин аның белән сүз куештым. Вәгъдәләштек инде. Казандагы иң маһир зәргәр Галиәкбәр оста кызы, диде шәһид. Шушы сүзләр белән ул атасының күңелен йомшартырмын, морза вәгъдәсенең кадерен белгән ак сөяк үз улының ант бузуына юл куймас дип өметләнә иде. Ага, дип куйды атасы. Беләм ул нәселне. Безнең кадәр үк булмаса да, тирәннән, ерактан килүче ырудан. Казаяклар алар, Казаяк ыруыннан. Шәһиднең ишенә җылы йөгерде. Һәр сүзен йотардай булып атасына текәлде. Карт мырза башын чайкап куйды һәм кулындагы тамгалы йөзекне әйләндергәләп утыргач, кистереп әйтте. Юк, улым. Тамырларыңда ак сөякләр канага. Син бары тик ак сөякләргә генә өйләнә аласың. Шәһид үзен тыя алмады. Ярсып, үртәлеп, кычкырып җибәрүен сизми дә калды. Алайса мин гомеремдә дә өйләнмим. Миңа кирәкми. Берни дә кирәкми. Өйләнмим. Мәмәт би сүзеннән кире кайта торган кеше түгел иде. Ул углының тынычланганын үзенә хас булмаган сабырлык белән көтеп торды. Сабыр, улым. Без җылкы, ягъни ат. Сөйгәнең исә Казаяк ыруыннан, ягъни кош нәселеннән. Аларның тамгасы каз. Әйе, ат казның матурлыгына, җиңеллегенә, зифалыгына сокланыр. Үзенең дә шулай җиңел талпынасы,
зәңгәр күкләрдә болытлар белән ярыша-ярыша ұшасы килер. Әмма ат казга өйләнә аламы? Уйла, улым, мин йодрык тиеп тә тыя алган булыр идем. Иллә үзеңнең аңлавыңны. Гади зәргәр, һөнәрче кызының аксөяк, асылзат, мәргән нәселенә тиң түгеллеген төшенүеңне телим. Бел, аксөяк югарырак булган сайын бу мәсьәләдә тагын да югарырак ышарга тиеш. Чөнки син үзең өчен генә түгел, нәселең өчен уйларга, аның киләчәге хакында фикер йөртергә тиеш. Һәр адымың шулай. Һәр гамәлең күз алдында. Бүген каралар белән туганлашкан әдәм иртәгә биләр арасында бер башка түбән төште дигән сүз. Хаким затлар сугыш башлый, меңнәрне яуга куала. Кыл шураларның язмышы аның кулында. Аның бер авырлыгы бар. Хаким зат үзе теләгәнгә өйләнә, үзе күзләгәнгә кияүгә чыга алмый. Әдәп, әхлак бар. Безнең үз кануннарыбыз. Тамырларында алмышхан якыннарының каны аккан затның ул канны сыйыкларга хакы юк. Аңладыңмы? Аның маңгае җыерылды, йөзе кырысланды. Мыек чылгыын шактый озак бетереп утырды. Ниһаять авыр сулап куйды һәм улын ныграк ышандыру өчен икеләнгәнен, күңелендә булса да чыгарып түгәргә ашыкмаган фикерләрен әйтергә кирәк тапты. Шәригать кушканча ярәштерәбез. Дәүран би җылкы ыруның иң затлы, бай әдәмнәреннән. Кызын бер кашык су белән йотарлык диләр. 2 көчле тармак кушылганнан без дә, алар да отар. Ул тамак кырып алды да улына каш астыннан карап әйтеп бетерде. Каләме шәриф 2-не, 3-не, хәтта 4-не алуны да фарыз саный. Аннан соң үзең карарсың, күз күрер. Ләкин кабатлап әйтәм, беренчесе Дәүран би кызы булыр. Асыл зат булыр. Сүзем шул. Бүтән әйтмәм. Кабат сорама да, уйлама да. Нинди генә гаяр, үткен, шая булмасын, шәҗәрә намусын күз карасыдай саклап яшәгән гаиләдә тәрбия алган егет, ул кануннарга буйсынырга кирәклеген, моның мәҗбүрилеген төшенә иде. Тик барлы-юклы 2 дистә елга да тулмаган гомерендә аның теләгенә ирешми калганы булмады. Асыл егетнең бердән бүтән көндәше, тиңдәше юк. Икенчедән, атасы хакына күпләр аның сүзен аяк астына салмауны хәерлерәк күрә. Өченчедән, кызларныкыдай озын кирфекле, янып торган кара күзле, мәнле егет ирләрчә шибәрлеге белән дә йомышы төшкәннәрне әсир итә, тәвәккәллеге белән буйсындыра иде. Пойтахтта ва һәм дә мәмләкәтнең башка шәһәр калаларында яшәүче, биләмәләреннән чыкмыйча көн күрүче биләр, мурзалар тормышыннан да мәгълүматлы шәһид моның шулай икәнлеген белә, күреп тора иде. Әмма егетлеген югалтмаган, дөньяда үз тиңен, бәхетен, мәхәббәтен бүленмәс һәм бердән-бер дип күз алдына китергән егет әтисе белән килешә алмады, ачуына булды. Мин нәсел айгыры түгел. Мәмәт мурза сынын тота алмыйча бөгелеп төште. Кысынкы күз кабаклары арасыннан сытылып яшь бөртекләре чыкты. Ак сөлге белән битен, күзләрен сөртә-сөртә тагын нидер әйтергә теләгән иде дә, көлүен тыя алмыйча кул селтәде. Ниһаять басыла төште. Урындыкка кырын ятып, яңа гына күргәндәй, шәһидкә тагын бер кат текәлеп карады да, сер сорагандай пышылдап эндәште. Бәгъзе уллар корсак асларына йөн үсмәс борын, кыз кыркынның итәк астына борын төртә. Ә син башлы күзле итәм дигәндә. Хафага салма. Кинәт ул җитдиләнеп китте. Яшерми әйт, угылым. Әллә хатын-кыз таифәсенең исен сизмисеңме? Борының ис сизмиме әллә диюем? Шәһиднең бите бер агарды, бер кызарды. Әтисеннән мондый сүзне ачыктан-ачык ирләрчә сөйләшүне көтмәгән иде. Гәрләнергә дә, үртәлергә дә белмәде. Сүз таба алмый интекте. Ниһаять әтисенең үртәлерлек нәрсә әйтмәвен аңлар дәрәҗәгә җитте. Нигә хафалануын төшенде, тотлыга җавап бирде.
Анысын мин үзем беләм, әти. Булашак җефетемне мин үзем табарга, үзем сайларга телим. Аңа гына хакым бардыр ич. Әле генә көлүеннән буылган Мәмәт бинең йөзендәге хушлык кискен кырыслык белән алышынды. Мин әйттем, нәселебез канунын боза алмыйсың. Әйе, әлегә синең хакың юк. Кемне димлибез шуны аласың. Алачаксың. Ул йодрыгын өстәлгә куйды һәм кинәт йомшап, килешкән сыман тагын дәвам итте. Әнә, мин үлгәч карарсың. Анда барысы да синең кулда буласы. Шәһид эндәшмәде. Гөлйөземнең арбада бәргәләнүе күз алдына килде. Җылы сулышы колагына килеп бәрелгәндәй булды. Бәдәненә тиеп киткән кайнар тәненнән әллә нинди аңлаешсыз бер рәхәтлек саркыганын янә тойгандай хис итте. Мәмәт бий исә сөйләде дә сөйләде. Шигемне алдың. Анысына рәхмәт, Шәһид мырза. Әтисенең шулай рәсми итеп читләтеп эндәшә торган гадәте бар. Андый чакта каршы төшү мәгънәсез. Үзенекен барыбер әйтәчәк. Күңелендәгене чыгарып бетермичә туктамаячак. Шәһид мырза дип эндәшү, ул аны җиткән егет, балих зат, олы кеше итеп тану билгесе. Әйтерсең, ике мәмләкәтнең илчесе сөйләшә. Мондый чакта эшеңдәгесен тышка чыгармау хәерле. Илчеләр хисләрен яшерә белергә тиеш. Алар ил, дәүләт файдасы хакына шәхси мәнфәгатьләреннән баш тарта. Бу асыл затларга, аксөякләргә генә хас шәкел. Әтисе әнә шулай сиздерми генә улын ачыктан-ачык хисләргә бирелмичә сөйләшергә, аңлашырга чакыра иде. Шәһид моны аңлады, телен тешләргә мәҗбүр булды. Рәсми эндәшү аның күңеленә бугау салды, ялыктыргыч булса да кирәкле, кире каккысыз сүзләрне тыңларга әзерләде. Әйе, син нәсел айгыры, диде Мәмәт бий кистереп. Син минем бердән бер угылым, дәвамчым. Туталарың, сеңелләрең исәпкә керми. Минем нәселне син генә дәвам иттерә аласың. Орлыгы синдә. Белеп тор. Мин нәселемнең теләсә нинди канга кушылып, сыйыклануын теләмим. Пычрануын теләмим. Моңа кадәр Мәмәтләр нәселе илгә көнгә тап төшермәде. Кыл шуралар да җиде бабасын белә. Белергә тиеш. Син Шәһид Мәмәт углы Мәмәт бий. 17 буын бабаңны белсәң дә сиңа аз. Берсе дә йөзеңә кызыллык китермәс. Аларның җаннары сине күзәтә. Дөньялыкта кылганыңа ахирәттә җавап бирәсең. Алар каршына басасың бар. Картның тавышы карлыкты. Әллә кайчанғы еракта, бик еракта калган үткәннәрне уйлап булса кирәк, карашын тәрәзәдән күренеп торучы урманнарга төбәп уйга калды. Шәһид кымшанырга да базмады. Мондый чакта карт мырзаны бимазаларга, уеннан айырырга ярамый иде. Шын нәсел айгыры кадерле, үтә кадерле мал, дип дәвам итте Мәмәт бий. Нәсел айгыры булмаса, җылкы көтүенә ни бәһә, беләсең булыр. Үзең әйткәнгә күрә сөйлим. Затлы, гайрәтле, каны чиста нәсел айгыры көтүдә бөтен биләмәдә бер генә була. Андый малга, андый тулпарга билекле әдәмнәр бер көтү җылкысында жәлләмәс. Әйе, әйбәт чагыштырдың. Телең, зиһенең үткен. Инде тагын бер чагыштырып кара, уйлап бак. Ат белән ишәк кушылганнан ни туа? Кашыр туа. Кашыр дигән махлугыбыз инде ат та, ишәк тә түгел. Ул мискин нәсел калдыра алмый. Кан бутаганны табигать шулай җәзалый. Аның асыл сыйфатларын юк итә. Тамырын кырыта. Тамыр кырыту гынах. Олы гынах. Әдәм баласы җиргә бәхет өчен яратыла. Нәсел калдыру, тупырдатып балалар сөю өчен яратыла. Нәселне бузарга, булгатырга, туздырырга ярамый. Үзеңнән соң якты җир йөзендә нәселсез, затсыз,
теләсә кем тотып җиксә дә, менеп атланса да, карышусыз кашыр калдырырга җыенмыйсыңдыр. Менә шул ул, улым, нәсел дигәнең. Сиздем. Син нәсел айгыры дип кимсетергә, хурлап әйтергә теләдең. Чынлыкта исә нәсел айгыры булуың белән тамырларыңда Мәмәтби каны агуы белән горурланырга тиешсең. Шул канны дәвам иттерергә, хакың барга, сөенергә тиешсең. Безнең нәселне бетерергә, туздырырга, юкка чыгарырга, оябызның көлен күккә очырырга теләүчеләр аз булмады. Шәҗәрәбезне өйрәндең, беләсең. Әмма тагын кабатлыйм. Кабатлау зыян түгел, белмәү зыян. Таркау, сибелгән ырулар бер булып улуг дәүләт, шанлы Казан йорт төзелгәнче, көчле дәүләт булып оешканчы ниләр булуы да сиңа мәгълүм. Я әйт, кайсы бабаң җир йөзеннән үз үлеме белән китте? Кайсысы түшәгендә җан бирде? Шәһид дәшмәде. Мәмәтбинең сораулары кемгәдер төбәлгән сөаль түгел, бәлки сүз куәтен арттыру өчен үз-үзенә атап эндәшү иде. Бүлмә тып-тын калды. Мәмәтби муллыкта, таза, җитенкелекле тормышта яшәргә яратса да, артык зиннәтләрне, затлы купшылыкны сөйми иде. Шунлыктан хатын-кыз бала-чага бүлмәләреннән аермалы буларак, аның үзенә атап килгән кунакларны, дәрәҗәле йомышчыларны кабул итү, эче пошкан чакларда кирип бикләнү өчен хезмәт иткән бу олы бүлмә бөтенләй буш диярлек. Тәхеткә охшатып ясалган, алтынлап бизәлгән зур йомшак урындык, почмаклары җиз белән тотылган, калайланган берничә сандык, дивардагы келәмгә аркылы-торкылы иленгән булат кылычлар, дәү калкан һәм түр башындагы китап киштәләреннән башка, монда күзгә чалынырлык артык бер нәрсә дә юк иде. Ләкин шәһид белә, картның иң изге, иң кадерле саналган нәрсәләре шушында саклана. Ул имән сандыкларда ниләр юктыр да нинди генә серләр сакланмыйдыр. Шулай да әтисенең иң кадерләп саклап тотканы китаплар. Аларның һәр кайсын ул аерым капта, алтын яисә көмеш җепләр белән чигелгән тышлыкта тота. Гомеренең күп өлешен яу кырларында, ауда һәм пайтахтның диван мәҗлесләрендә үткәргән карт морза язма сүзнең, гыйлемнең, үткен тәхбирнең, зиһен йөгреклегенең бәһасен дөнья малыннан күпкә өстен куя иде. Шәһид шушыларны тагын бер кат күздән кичерергә өлгерде. Тынлык авыр томан булып идәнгә җәелде, суырылып тәрәзә төпләренә күтәрелде. Тын алырга да кыймый утырган шәһиднең йөрәге янына үрмәләде. Шигәләрен кыса башлады. Ата кешене бүлдерергә ярамый. Менә ниһаять Мәмәтби тәхетеннән торды да, салма адымнар белән түр башына, китап киштәләренә таба атлады. Идән сайгаклары шыгырдап куйды. Кайчандыр кызык өчен, көчен сынау өчен генә азау ярган гайрәтле аю җанварына ялан кул каршы чыккан пәһлеван атасын танымады шәһид. Аның туры, төс сыны, әйтерсең сыгылган, аркасы бөкрәя төшкән, хәрәкәтләрендәге сыгылмалылык, җиңеллек юкка чыккан иде. Атасының инде шактый картайганлыгын беренче тапкыр тойды шәһид. Кызгану хисе йөрәгенә сарылды, ихтиярын бәйләп куйды. Еллар үзенекен итә. Көч куәтенә тирә-якта тиңнәр юк кешене дә җир әнә ничек үзенә тарта, бөгә икән, дип уйлап куйды егет. Әтисенә ниндидер җылы сүзләр, юату хисләрен белдерәсе килеп китте. Ләкин бу мөмкин түгел эш. Хөр табигатьле, горур һәм азмы күпме тәкәбберлектән дә мәхрүм булмаган атасы аларны күтәрә алмас, рәнҗер һәм картаюына, көчен югалтуына ишарәләү дип аңлар иде. Вакыт-вакыт теләсә нинди дуамаллыкка әзер Мәмәтби үзенә карата нинди дә булса кызгану хисен, яисә төрттөрүне кабул итә белми иде. Аның уйларын сизгәндәй Мәмәтби кинәт турайып басты. Киштәдәге төргәкләрнең берсен алып, аны бер сугуда үгез яга торган көчле кулы белән сыйпаштырып торды һәм кискен хәрәкәт ясап, борынгы кагазны сүтеп җибәрде.
Күзләрендә яшьләрчә нур кабынды. Гәүдәсенә элеккеге төзлек, җиңеллек кайтты кебек. Менә, кара, шәһид Мәмәт углы Мәмәт би. Синең тамырларың көчле, алар ерактан, бик ерактан килә. Диде ул тантаналы тавыш белән. Кил, тагын бер кара. Тагын бер каталар каршында ант эш. Бүген без шушы гали затларның соңгы күзәнәкләре, соңгы буыннары. Кинәт аның тавышы утырды. Әйтерсең тамак төбен нидер кыра иде. Карлыккан, үзгәргән тавыш шәһид көткәнчә элеккечә түгел иде. Сүзләре дә башкача яңгырады. Я, кил угылым, диде ул, баягы күтәренкелеген онытып. Хәзер мин сиңа нәселебезнең тарихын сөйлим. Сиңа катылыгымның сәбәбен дә үзең төшенерсең. Төшенерсең, аңларсың дип беләм. Шәһиднең күз алдында бала чактан таныш сәер сүрәт ачылды. Нечкә генә тамырдан чыккан күп тармаклы, куе ябалдашлы агачны хәтерләткән рәсем төрлесе төрле якка сузылган нечкә сызыклардан һәм нәни яфракчыклардан тора иде. Һәр яфракчыкка яшел кара белән шәһидкә таныш булмаган исемнәр язылган. Мәмәт, Күчем, Якуш, Латиф, Сәубан, тагын Мәмәт, тагын Сәубан. Сызыклар бер-берсе белән кисешмичә, әмма асыл тамырда бергә тоташып, оя-оя булып үреләләр, таралалар иде. Безнең нәсел агачы шушы булыр, диде Мәмәт би, шәҗәрә тамырына күрсәтеп. Монысы олуг бабабыз Мәмәт. Борынгы Болгардан, күрекле, көчле ырудан. Без барыбыз да аңа барып тоташабыз. Жылкы ыруының мин белгән башы шуннан килә. Шәҗәрәнең борынгырагы да булган диләр. Анысы гарасатта юкка чыккан, янып көл булган. Мәмәт би көрсенеп куйды. Ни аяныш. Күпме тырышсак та, без аны инде кире таба да, яңырта да алмыйбыз. Хәтер кеше белән бергә үлә. Үлмәсен дисәң, кәгазьгә теркәп калдырырга кирәк. Инде ябалдашның ышына кара. Күрәсең, агач кырый бара. Жылкы ыруының асыл затлары бетүгә юл тота. Син шуны телисеңме? Чыннан да, куе ябалдаш өскә таба тарая-тарая килә дә, нәзик кенә чыбык очындагы яшел яфракчык белән тәмамлана иде. Аның ишенә язылганны да шәһид укып өлгерде. Атасының кулы белән каты итеп, шәһид Мәмәт углы Мәмәт би дип язылган иде. Үзен шушы агачның бер яфракчыгы итеп тойган шәһидкә әллә нәрсә булды. Күңеле тулды, башы әйләнеп китте сыман. Әйтерсең, менә шушы мизгелдә тамырларында аккан каны, ерак гасырлардан килүче бабаларының авазы тавыш бирде. Алар чакыралар, өндиләр, үтенәләр, таләп итәләр. Нәселебезне сакла, нәселебезне сакла. Син бетсәң, без дә бетәбез, диләр сыман иде. Үзен борчый, газаплый башлаган сорауны бирергә иң уңайлы вакыт иде. Шәһид түзмәде, тынлыкны бозды. Хәер, углым дип эндәшеп, ата кеше аңа сөйләргә рөхсәт биргән иде инде. Әтием, бер нәрсәне беләсем килә. Шәҗәрәбез куе, күп тармаклы. Нишләпсең минем, безнең туганнарыбыз аз. Мәмәт би гомердә булмаганны кыланды. Улын иңнәреннән кочаклап үзенә таба тартты да, тирән сулап куйды. Әй углым, күптән, бик күптән көтә идем мин бу сорауны, диде. Белеп тор, дошманнарыбыз күп булды, аяусыз булды. Һәм ул шәҗәрә тармакларны төртеп күрсәтә-күрсәтә сөйләргә кереште. Менә бусы Батый хан Болгарга яу шапкан елларда бетте, кырылды.
ил-йортны саклап, башларын салдылар. Монысын Василий Темный баш кисәрләре харап итте. Сөйләп кенә бетерерлекме? Ызгыш талашларда күпмесенең гомере киселде. Аяныш. Тормыш дигәнең без дигәнчә генә бармый. Җир йөзендә бердән-бер безнең тармак торып калды. Менә, күрәсеңме? Мәмәт би ышлайып сузылган нечкә ботакка күрсәтте. Монысы бабаң Сәүбан. Аннан соң инде мин калдым. Миннән соң бер ялгызың син каласы. Ә мин синең ялгыз булуыңны теләми идем. Теләмәдем. Нишлим? Аллаһ Тәгаләнең каһәренә дучар булдыкмы? Башка сәбәпме? Белмим. Әүвәл дөньялыкта мине япа-ялгызлыкка хөкем итте. Инде сиңа да шуны теләмим. Сүзем бер. Нәселең ишле булсын. Өеңдә бала-чага тупырдап торсын. Мәмәт би унлап кыскырын арасында бердән-бер булып дөньяга килгән улын üzülеп ярата, аны күз карасыдай сакларга тырыша иде. Ул аның өмете, киләчәге, нәсел-нәсәпнең улуг Мәмәт токымының соңгы ышанышы иде. Киләчәк белән аны Мәмәт Сәүбан углы Мәмәтне бары шушы углан, борынгы бабаларының асыл сыйфатларын җыйган, тере көмештәй җитез, пәһлевандай көчле һәм кызларча шибәр шәһид углан гына тоташтыра ала. Бар мал-мөлкәт, Мәмәтләр нәселенең шанлы исеме аңа каласы. Ләкин никадәр генә яратмасын, кадерләмәсен, карт морза аларны, ул хисләрне угланга сиздерүне кирәк тапмады. Ир бала кырыслыкта каты кулны туеп, иркәләнми, назланмый, чын баһадир булып, мөстәкыйль булып үссен. Аның кагыйдәсе шундый иде. Бәлки, артык кырыслыгы белән улын үзеннән читкәрәк тә тәргәндер. Ләкин шәһидкә андый-мондый куркыныч янаса, дошманны ул теше тырнагы белән ботарлап атарга әзер иде. Үзе тоеп йөрде, күреп, белеп торды. Углы да аңа шундый ук кырыс мәхәббәт белән җавап бирә иде. Кечкенәдән атасыннан яклау эзләмәде, аңа салынмады. Утардагы малай шалай белән бәрелешеп, авыз борынын канга батырып кайтса кайтты, әмма атасына зарланмады. Аның үз баш яшәргә, һәр нәрсәне хәл итәргә үзе алынуын күрү ата күңеленә әйтеп бетергесез олы шифа бирә иде. Шуңа да ул балалык, үсмерлек һәм егет чакларында да шәһидкә бар нәрсәдә ирек куйды. Аның горурлыгына, көченә, үзен тота белүенә ышанды. Бәхетенә барысы да ул көткәнчә барды. Малай өметне аклады. Тик менә бүген, хәзер тәртәгә тибәргә азаплануы бердән сөендерсә, икенче яктан, ата ихтыярына буйсынмыйча үз башкаланырга маташуы көендерә иде. Барысы өчен үзе җавап бирергә күнеккән мәгърур җан буйсынмаса, хәер, Мәмәт би улын бөгә әйткәненә күндерә алуына ышана иде. Ул бүген олы, гаятә олы һәм тирән төшенчәләр белән эш итә. Менә хәзер дә, шушы мизгелдә дә Мәмәтнең улын тагын бер кат кышып сөясе, аркасыннан кагып булса да иркәлисе килә иде. Әллә нинди тыелгысыз, тәкатьне бетерә торган сәер хис иде бу. Әмма карт морза кулларына ирек бирмәде. Акрын гына сөйләвен белде. Инде иң соңгы, иң үтемле сүзне әйтәсе калды. Мин дә ялгыз түгел идем, диде көрсенеп Мәмәт би. Атамның йорты киң, билек бакчалары чәчәктә, яшәүебез рәхәт иде. Газиз әнкәмнең кочагы җылы, атамның кулы кырыс булса да, йомшак иде. Барысы да бер көндә бетте. Пыранзаран килде. Шушы утарда ялгызым утырдым да калдым. Әбием, бабам, аларның гомере шулай аяныч киселдемени? Диде шәһид атасының тын калуыннан файдаланып. Ул дәһшәтле көннәр хакында аның ишеткәне бар, әмма яшьлек иләслеге белән
элегрәк артык әһәмият бирмейді. Хәзер исә атасы кинәт ашылып киткәндә, бу сәйер тарихны бүртекләбрәк, җентекләбрәк ишетәсе килү теләге уянды. Кырыс Морзаның улы белән инде шактый күптән шулай ачылып, тирәнгә кирип сөйләшкәне юк иде. Әтисе үкенечле, аянычлы көннәрне искә төшереп булса кирәк, тирән сулап куйды. Башын ушына терәп бераз утырды да, акрын гына сөйли башлады. Маңгае җыерылды, күзләрендә яшерен ут кабынды. Мин ышанам. Әйе, кайдадыр бәлки минем сеңлем яшидер, диде ул капылт кына. Тик белмим, төгәл әйтә алмыйм. Бәлки синең дә ир туганнарың, ягъни туганнан туган абый энекәшләрең бардыр. Юллап эзләтеп карадым, ышына чыга алмадым. Идел дулкыннары сирен саклый белә, ләкин сизенәм, тоям, күңел төбендә үлмәгән өметем бар. Исәндер шикелле ул. Аңлата гына алмыйм. Шәһиднең күзләре зур булып ачылды. Әле генә мин ялгыз, япа-ялгыз дип утырган атасы моңарчы бөтенләй ишетмәгән сәер сүзләр сөйләп ята иде. Ничек? Кем ул? Кайда? Дип сорау арты сорау ташлаганын сизми дә калды. Анысын мин үзем дә белмим. Бабаң, ягъни Сәүбән Морза, дәүләт йомышын үтәп Ирактагы Бәлҗәмәнгә, Кырым йорт белән Казан йорт чикләрендәге ялгыз кирмәнгә киткән җиреннән әйләнеп кайтмады. Анысын беләсең. Кем кулыннан үтүе, кайсы дошманының үч алуы билгесез. Урыны җәннәттә булсын. Ул кайтмагач әбиең, Суфия бикә, кечкенә сеңлемне алып, укшылар төяп, көймәдә Бәлҗәмәнгә юлга чыга. Үгетлиләр. Ушкуйниклар, урыс юлбасарлары азган чак, сабыр итдиләр. Тыңламый. Әҗәле тартканмы, бабаңны, минем әтиемне бик яраткан диләр. Үлүенә һәләгенә ышанмаган. Нишлисең? Күрәчәгең гүргә кертер ди бит. Бер-ике атнадан укчыларның берсе кайтып егылды. Яраланып суга егылган да, ярга чыгып күзәтеп яткан. Ул сөйләде. Әбиеңне тураклап суга атканнар. Бик каты сугышкан ул. Әнәни кызчыкны, сеңлемне, сиңа туган апа буласы кешене алып киткәннәр. Хак булса, аның өчен Сәүбән Морзаның ярты байлыгын кайрасылар имеш. Шулай сөйләнгәннәр. Әмма юлбасар сүзенә ышанып буламы? Барысы да шулай югалды, таралды, бетте. Ушкуйниклардан чапкын да, йомышчы да килмәде. Мин аны гомер буе көтеп яшәдем. Көттем. Калганын беләсең. Ул каныч кешеләр шулай җәзасыз калдымы ни? Казан йорт хәтле Казан йорт Сәүбән Морзаның үчен алмадымы? Диде шәһид, ярсуына чыдый алмыйча. Канлы куллардагы нәни кызчыкны, кылыч тотып дошманына ташланган Суфия бикәне ул үз күзләре белән күргәндәй булды. Ирексездән бармаклары йодрыкка тинәлде, күзләрендә үч чаткысы кабынды. Үчне алдылар анысы. Бише белән кайтардылар, диде Мәмәт би. Казан йортның иң асыл ирләре яуга китте. Ушкуйникларның ояларын туздырып, мәңге онытмаслык иттереп кайттылар. Явызлыкларын кан белән юдырдылар. Тик ни файда? Сәүбән Морзаны да, Суфия бикәне дә кире кайтарып булмый инде. Сеңлем әле сабый гына. Миңа ни бары 13 яшь иде. Менә шул улым. Шулай да күңелем нидер сизенә. Бүген менә тагын искә төште. Ул бала исән калгандыр. Балалары бардыр. Нәсел үрчетеп ятадыр. Бәлки урыс улак арасындадыр, бәлки тигенде алар
Мәмәт би нәселе булмас. Борынгы жылқы ыруының шәҗәрәсендә аларга урын табылмас. Мәмәт би тагын бер көрсенеп куйды. Күзен йомып уйланып утырды да, йөрәгенә тотынып, акрын гына әйтә бетерде. Нигәдер күңелем урынында түгел. Йөрәгем уйный. Тик томалдан әллә кайчангы вакыйгалар, югалган сеңелем искә төште. Хәерлегә булсын. Тузанлы юлдан бер төркем атлылар чаба. Алда буйсынга бер чамадарак 2 яшь егет килә. Ләкин бу тышкы охшашлык кына. Якынрак килеп караган кеше аларның берсенең күзләрендә шаткылы ышкыннар күрер иде. Икенчесенекендә кайгы, моң, хәсрәт күләгәсен абайламый калмас иде. 2 егет дигәнебез Шәһид белән Санька иде. Шактый озак сүзсез генә бардылар. Ниһаять, Шәһид тынлыктан, телсезлектән, күңелен актарган хисләрдән котылырга теләде булса кирәк, атын тыя төште һәм күршесенә эндәште. Я, Александр, саклау башта биргән вәгъдәңне үтә. Сөйлә ичмасам башыңнан кичкәннәрне. Дәүран бик кызы белән яраштырылган яшь морзаның күз яшьле, мажаралы, газаплы һәм әрнеткеч мәхәббәт кыйссасы иштәсе килә иде. Флүс Латифи. Хыянәт. Кол Шәриф. Җәнәби үзенең тарихында булай дип яза. Ул Сафагәрәй ханнарның улыларыннан, усалракларыннан иде. Аның заманында патшалык бакчалары рәхәт, ә мәмләкәте төзек иде. Шиһабеддин Мәрҗани. Сафагәрәй тагын Казанга кайтты. Казанлылар чакырып кайтарды. Пайтахеткә каты куллы, гадел һәм зиһенле хан кирәк иде. Мырзалар, биләр, карачлар, дәүләт хакимлегенә торган саен күбрәк йогынты ясый башлаган сәүдә әһелләре мал-табарларның ыгызыгысына, сарайдагы талаш, кычкырышка чик куярга, хакимлекнең каты бер кулда тупланырга тиешлегенә омтылган, шуңа ирешә язган ханның төшерелеп, хурлыклы рәвештә Кырымга кайтып китүеннән 3 ел вакыт узган. 3 мәртәбә язлар килгән, кышлар үткән. Нәүрүз саен бөек Аллаһ Тәгалә кодрәтенә сыгынып, аннан Казан җиренә иминлек, бәхет һәм муллык, татулык сорап, ялварып чалынган курбаннарның нәтиҗәсе булмады. Мәмләкәткә нә иминлек, нә муллык килмәде. Карачларның һәр кайсы үз ягын кайыра башлады. Биләр арасында астыртын көндәшлек тамырланды. Үз мәнфәгатьләрен генә уйлаган кайберәүләр алдап юлдап та, ашыктан Мәскәү ягына кайруны гөнаһка санамый, моның өчен 40 сылтау таба, аклану юлларын эзли иде. Соңгы елларда урыс кенәзләренең бер-бер артлы мөстәкыйльлеген югалтуы, кайсысының күршесенә хөсетлектән, кайсысының зәгыйфлектән, күпләренең канга батырылып, корал тотардай ирләренең кылычтан үткәрелеп, Мәскәүгә баш ияргә мәҗбүр ителүе, Казан җирләре чигендә генә уртак, бөек кенәзгә буйсынган көчле мәмләкәт оешып килүен, аның нәфесе көннән-көн артуын аксөякләр аңлап бетерми. Күзләрен байлык артыннан куу томаны каплаган, зиһеннәрен кымсызлык, нәфес шире баскан, колакларын алтын шыңы томалаган. Дөрес, Мәскәү белән сәүдә итү табышлы, төшемле эш, әмма дә ләкин малтабарлык кына изге ханлыкның ныклыгын, бердәмлеген какшатырга тиеш түгел лабаса. Хуп,
Сафагәрәйне тәхеттән төшердек. Ләкин ул китүгенә Казанлыларга берәр отыш бирдеме соң? Юк. Бирмәде генә түгел, дәүләтнең сәясәтенә зыян китерде. Күп нәрсәдә мөмкинлекләрен шикләде. Борынгылар юкка гына аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дип әйтмәгәндер. Казан һәм Кырым тәхетендә нәсел җепләре бер шәҗәрәгә тоташкан асыл затлар утырганда, һәр ике ханлык бер туган булып яшәде. Бер биеклекнең, галилекнең ике канатына әверелде. Сафагәрәйнең Казан тәхетеннән төшерелүе аркасында Кырымлылар белән мөнәсәбәткә салкынлык инде. Кара диңгезгә юнәлгән сәүдә юлларына чирәм үсә башлады. Шуны гына көтеп торган бүтән сәясәтләрен, хәйләкәр осталыкларын Казан белән Кырымны дошманлаштыруга юнәлткән мәскәүлеләр тагын отты. Казанлыларга юл ябылган базарларда урыс малтабарларының кәрваннары шаулады. Аллага шөкер, инде моны биләр, мурзалар гына түгел, кара халык та аңлады. Диван әһелләре ялгышларын төшенеп, кире Сафагәрәйгә бил бөгәргә, тәхеткә кайтуын гызырләргә мәҗбүр булдылар. Кол Шәриф авыр сулап куйды. Хәерлегә булсын. Сәясәттә барысы да ак-пак булмый күрәсең. 944 сәнәнең язында күзен Мәскәү ягына аларткан, мәмләкәт ихтыярын урысларга саткан Җангали хан бәкләр кулыннан шәһид китте. Нәфисенә хуҗа була белмәгән гали затлар тәхетенә утырса да, галилектән, дәүләт мәнфәгатеннән бихәбәр Җангали кара гүргә керде. Урыны җәннәттә булсын дия алмыйм. Барысы да бөек Тәңребез иркендә. Барыбыз да аның куллары. Казан тәхетенә яңадан Сафагәрәй хан утырды. Аллаһ Тәгалә куәт вә мәдәт бирсен. Кол Шәриф каурый каләмен көмеш кара савытына батырды да, күзләрен бер ноктага текәп уйга калды. Авыз эченнән генә дуга укып битен сыпыргач, янәдән иртәдән бирле тынгы бирмәгән уйларын, чуалган зиһен җебен сүтәргә кереште. Әйе, ни генә дисәң дә Сафагәрәйнең тәхеткә кайтуы олы җиңү, ел язмалар бизәге булырлык бөек вакыйга. Һичшиксез, ул Казан йорт тарихына язылып калырга тиеш. Кырым йорт белән бер туганлык мәмләкәтнең сулышын киңәйтеп җибәрер, көч-куәтебезне арттырыр. Казан, Кырым, Әстерхан хөкемдарларының туганлыгы даладан Кaf тауларынаша, Себергәчә мәгълүм. Ул бәхәссез. Туганнарга каршы урыс та, башка бүтән бер кавымда күтәрелергә кыймас. Хәер, хәзер урыстан башка бүтән бер руда кабила кавымда патшалык бакчаларына борын тыгарга базмый инде. Бу йортларның нык икәнен белә. Кол Шәрифне куандырганы шул. Тәхетне ныгытуда аның өлеше аз булмады. Алтын көмеш шыңыннан кулаклары томаланган малтабарларның күңеленә барып җитәрлек, зиһеннәрен уятырлык сүзләр табарга, күзләрен ачарлык дәлилләрне үтемле итеп күрсәтә дә белергә кирәк иде бит. Иншалла, ахыры хәерле булсын. Казан халкы аның сүзенә битараф түгел. Әйткәне бер колактан кирип, икенчесеннән чыкмый. Биләр мурзаларның аңында да, гади халык күңелендә дә урын таба. Әле ир уртасы яшенә җитмәсә дә, инде галимнәрдән дә Нақиб әшраф дип танылган Галиҗәнәб Милла Шәриф кол 8 монаралы Җәмих мәчетенең беренче имам хатибы, гыйлемле вә билекле Белкевар дигән югары исемгә лаек затлардан да беренчесе иде. Аксөяк угланнарга вә дәхи гади халыктан чыгып, тырышлыгы, зирәклеге белән башкалардан аерылып торучы, гыйлемлек истәүче яшь егетләргә сабак укыту белән бергә, ул мәмләкәтнең иң кадерле, иң асыл хәзинәсенә ия кеше. Ши язуы белән шуарланган таш такталарны да, ерак Рум галимнәренең серләрен теркәгән, бозау тиресеннән тегелгән калын китапларны да, уйгур, чин һәм гарәп хәрефләре белән сәйләндәй тезелгән йөзләрчә битле ел язмаларны, күтәрә алмаслык алып китапларны да табарга була аның хәзинәсендә. Алар арасында иң кадерлесе, борынгы бабаларыбызның шәҗәрәсе,
Ирак гасырлар төпкеленнән килгән изге язмалар саклана монда. Кол Шәрифнең инде күп еллар элек үзенә кагыйдә иткән бер гадәте бар. Ил көндә чуалышлар, хөкемдарлар арасында сәбәпсез ызгышлар кузгалса, яисә күңелендә шом шөбһә уянса, китапханәнең аскы катындагы хөҗрәгә кереп бикләнә, калын китапларның дәврләр кичүдән тоныкланган көмеш каптырмаларын ышкындыра да, борчыган сорауларына, күңелен бимазалаган шикләргә җавап эзли. И борынгы төрки бабаларыбыз, киңәш бирегез, ни кылыйм? Мәмләкәтнең авыр көннәрендә котылу юлын каян эзлим? Болгар бабаларыбыз, тарих кабатланмый калмас. Мондый чакларда сез ни кылыр идегез? Кирәксез ызгышларга ничек шик куярга? Зиһеннәре томаланган хөкемдарларның күзләрен ничек ачарга? Әйтегезче, Чин, Рум, Мисыр һәм Уйгырның билекле адәмнәре, сезнең тарихта моңа охшаш хәлләр булдымы? Булса чыгу юлын ничек таптыгыз? Ахыры ни белән бетте? Киләчәк буыннарга кисәтү киңәшләрегезне кайларда язып калдырдыгыз? Нинди сүзләргә, тылсымга тиң гыйбарәләргә төреп яздыңыз? Китаплар белән шулай сөйләшә Кол Шәриф. Алар аның өчен җан ияләре, авазсыз, тавышсыз киңәшчеләре. Бары тик телләрен генә аңлый белергә кирәк. Я Худам, изге язмаларның мәгънәсен аңларлык тел ачкычлары бир. Имам Хатиб авыр уйларын куарга теләгәндәй, башын чайкап алды. Имән бармаклары белән чигәләрен уыштыргач, тамак кырып тавыш бирде. Кайсыгыз барында? Кирсәгезче. Белкеварның үзен бүлдергәнне яратмаганлыгын белгән һәм шунлыктан бүлмә ишеге янында сакта торгандай кизүлек иткән китапханә хадиме тышкы яктан салмак кына тавыш бирде. Шыгырдап, калын ишек ачылды. Нәрсә кирәк иде, Имам Хатиб әфәнде? Әмреңне көтәм. Кол Шәриф шәкертенең ярату һәм ихтирам тулы күзләренә буйрык көтеп алга таба иелә төшкән яшь сынына карап, шактый озак сүзсез торды да, фикер җибенең ошын яңа гына тапкандай кистереп әйтте. Мин астагы хөҗрәдә булырмын. Кем килсә дә кертмәгез. Мин юк. Килеш килбәтендә олылык, зирәк ирләр улпатлыгы чагылган остазының һәр сүзенә тавышсыз баш ияргә күнеккән хадим бу юлы тынлыкны бозды. Сарайдан килсәләр дәме? Галиҗәнәб Сафагәрәй хан хәзрәтләре, хадим әйтеп бетерә алмады, Имам Хатибның куе кара кашлары астындагы зәңгәр күзләрендә ризасызлык чагылып үтте. Киң ак маңгаенда бер генә мизгелгә җыерчыклар хасил булды. Кул ишарәсе белән егетнең сүзләрен бүлдерде. Диваннан килсәләр дә, диде ул сабыр гына. Пәйгамбәрләр белән сөйләшкәндә кымошалаганны сөймим. Кинәт аның карашындагы таркаулык ичке нур белән алышынды. Салмак хәрәкәтләренә кискенлек, нәрсәнедер хәл иткән һәм аны үтәргә ашыгучы кешеләрдәгечә омтылучан җитезлек иңде. Ул яшьләрчә җиңеллек белән урыныннан күтәрелде, бер төргәк чиста кагаз, кара савыты алды, каурый каләмен өстәлнең бер читенә шудырды. Ашыгып, өстенә яшел шапанын киде, кара кәләпүше өстеннән ак шалмасын чорнады. Аска 2 көнлек шәм төшерерсең, диде ул карлыгып киткән тавыш белән. Өйдәгеләргә хәбәр ит. Имам Хатиб хөҗрәгә бикләнде. Борчылмасыннар. Китаплар, кул язмалар, дистәләрчә таш такталарны кулыннан үткәрсә дә, яшь хадим әле аларның күбесен аңлап бетерми. Мең еллык белем, тәҗрибә тупланган, борынгыларның бүгенгеләргә җиткереләсе язып калдырылган ул акыл хәзинәсенең кыйммәтен тулы дәрәҗәсендә күз алдына китерә алмый иде. Еш кына уйга кала. Борынгының бүгенгегә нинди бәйләнеше бар? Үткән биткән, дип тә фикер йөртеп карый. Әмма остазының гыйлемлеге, күп нәрсәне алдан күрә белүчәнлеге, язмаларда ниндидер гали затларның, пәйгамбәрләрнең күрәзәлеге язылганлыгына шик калдырмый иде. Шулай булмаса, Казан өчен иң афәтле көннәрдә Кол Шәриф алтын, көмеш, асыл ташлар, кыйммәтле, зиннәтле маллар сакланган хәзинәнең түгел, нәкъ менә китапханәне, шушы борынгы язмаларның саклануы өчен җанын кызганмыйча утка ташланмас иде. Шулай булмаса,
Улуг хан хәзрәтләре, диван әһелләре киңәшкә иң элек Кол Шәрифне, билекле кешеләрне чакырмаслар иде. Китапны белеп, сайлап кына җыя Кол Шәриф. Язу-сызу, китап ул хәтер. Теге яки бу халыкны юк итим дигән илбасар, залим хөкемдар, иң элек аның китабын, язуын бетерер, яндырыр, көлгә әйләндерер. Хәтерсез кеше хайван мисалында дип өйрәтә аларны белке бар. Хайван ни эшләткәнгә дә риза. Муйнына бау тагып сатарга алып барганда да, бәйләп суярга салганда да. Шәйнәренә ризыгы, күшәренә чүбеге булса, аңа шул җиткән. Сез әдәм затыннан. Хайван хәленә төшәсегез килмәсә, укыгыз, белем җыйгыз. Белем алу энә белән кое казудыр. Аның башка юлы юк. Әдәми зат дигән исемгә тырышып, күз нурыңны кыйып кына ирешеп була. Анадан ике аяклы, ике куллы булып туугына җитми. Әнә, маймыллар да ике куллы, ике аяклы, әмма кеше түгел. Кеше үзенең кеше икәнен белгәндә, шул исемне аклар өчен яшәгәндә генә кеше, ди остаз. Аны калада китап җене кагылган дип тә сөйлиләр. Бәлки шулайдыр да, кем белә. Бар байлыгын, тапкан казанганын китапка түгәргә шул җен мәҗбүр итми микән әле? Әнә ич, ярты казан белә. Моңарчы таныш булмаган ниндидер борынгы язмага тап булса, үзенекен дә хан казнасы байлыгында кызганмас. Шул китапны кулына төшермичә тынычланмас. Ташаяк ярминкәсенә йөрүче карт сәүдәгәрләр Казандагы акыл иясенең бу гадәтен беләләр. Һәм ел сайын нинди дә булса иске китап, язма, я булмаса чөй язулы таш такта алып килмичә калмыйлар иде. Әнә шулай бертөкләп, кадерләп, энә күзеннән үткәреп тупланган акыл хәзинәсе саклана монда. Яшь хадим үзенең кайчанда булса ул яшерен серләргә ия булачагын, борынгы акыл ияләренең фикерләре, киңәш тәгъбирләре белән танышачагын күз алдына китереп, канәгать елмаеп куйды. Я Хода, моның өчен никадәр сабырлык, түземлек, дөнья ваклыкларыннан өстен була белү сәләте, тырышлык, үҗәтлек кирәк. Зиһенеңне чүпләмичә саф тота белү аны улуг затлар туплаган тәҗрибә өчен ашу дигән сүздер. Уйларына бирелеп, ул Кол Шәрифнең ишарәсен дә сизми калган икән. Колагына сүзләре килеп кирде. Я, Аллага тапшырып, тәвәккәллик улым. Менә бу кул язмаларны, әсбапларны алып төшәргә ярдәм итәрсең, диде ул яраткан шәкертләреннән саналучы хадимгә борылып. Кабатлап әйтәм, яу фәлән килә калса гына хәбәр итәрсез. Башкасына ризалыгым юк. Шәкерт дивар куышлыгыннан махсус кыйлган озынча калын шәмнәр алды, үтелде һәм остазы күрсәткән төргәкләрне култыгына кыстырып, ишеккә таба атлады. Тар аралыктан үтеп, аска төшүче баскычларга борылдылар. Ишекне ачуга, борынга мәгәрәләрдә була торган тыншу һава түгел, талгын җылылык бәрелде. Моның сәбәбен дә белә иде шәкерт. Китап нәзбирек әйбер. Ул саклаганны, кадерләгәнне ярата, дип өйрәтә Кол Шәриф. Шунлыктан хәтта җәй көннәрендә дә китап саклау йортының миче ягулы. Шома таштан тигезләп салынган калын диварларда дым әсәре сизелми. Киштәләрдә калын төргәкләр, икшәр-өчәр кирпич зурлыгындагы китаплар, таш такталар, тагын әллә никадәр таныш түгел хәрефләр белән шуарланган, вакытлар үтүдән яшелләнә башлаган бакыр такталар. Уртадагы аралыкта киң имән өстәл, аның янында тәбәнәк урындык. Өстәлдә өч башын өч якка сузган аждаһа сүрәтендәге шәмдәл, очлап куелган каз каурилары. Шәкерт аждаһа башындагы шәмнәргә үтелде. Төргәкләрне өстәлгә таратып салды һәм уң як диварда кеше буе биклегендә уелган төнлекне ачып җибәрде. Хөҗрәгә елга исе, болын исе катыш, салкынча һава ургылды. Егет яңа әмер көтеп остазына текәлде. Кол Шәриф күрәсең инде уйлары белән бөтенләй башка дөньяга, гыйлем, фән дәрьясына киреп беткән иде. Ул шәкерт егетнең сораулы карашына да, аның сүзсез катып калуына да игътибар итмичә, алдындагы язмаларга үрелде. Үзенең һәнүз бирдә икәнлеген белдереп, егет тамак кырып куйды. Рәхмәт сиңа, угылым. Чыгарга мөмкин.
Диде имам хатип башын күтәрмичә генә. Тагын шәмнәр төшерергә онытмассың. Китәргә җыенып борылган шәкерт кинәт тагын туктап калды һәм, нидер әйтергә теләгәндәй, Кол Шәрифкә карады. Әмма остазы аны күрмәде. Бөтен гаме, игътибары, диккате китапта иде инде. Аны бүлдерергә, комачауларга ярамаганлыгын тәгаен белгән егет шыпырт адымнар белән ишеккә таба юнәлде. Колак төбендә күк күкрәсә дә, белкеварны инде китаптан айыру мөмкин түгел иде. Вакытында әйтә белмәдем. Ничек кенә онытып җибәрдем соң, дип үкенүле уйларына бирелде ул. Юкса иртәнге якта кәефе әйбәт, күңеле күтәренке иде бит. Кеше гозерен гозерли белмәдем. Гынахы үземә буласы. Әллә нишләп ярдәм итәсе килгән иде аның таныш түгел егеткә. Ялварып, ярдәм эзләгәндәй, үзенә төбәлгән 7 зәңгәр күзләрне исенә төшерде. Әйтерсең, алар аны шелтәли, рәнҗи кебек тоелып китте. Әле иртә иде. Казан мәчетләре өстеннән мөэмин мөселманны намазга чакырган азан тавышлары да тынып өлгермәгән иде. Кизү тору сәбәпле иртәнге дуганы китапханәдә генә уку хукукы бирелгән егет намазлыгын җәеп, дөнья ваклыкларыннан ваз кичәргә әзерләнеп кенә йөри иде. Тимер капканың кинәт шакылдавыннан сискәнеп китте. Вакытлы-вакытсыз кем йөри? Олысы кешесе ил-көн мәшәкатен читкә ташлап, җанын, бөтен барлыгын Хак Тәгалә рухына багышлаган чакта, бимазалаучы юктан гына шакымыйдыр. Шуларны уйлый-уйлый капка янына йөгерде. Тимердән чүкеп ясалган чәчәкләр белән бизәүле капка янында сары чәчле, озын гәүдәле, шактый таушалган сәләмә киемле егет басып тора иде. Вакытсыз борчып йөрмәгез, беркем дә юк, дип тиз генә келәне төшермәкче иде дә, ирексездән аның кием салымын күздән кичерде. Таушалган, тузган булса да, затлы тукымадан тегелгәнлеге әллә каян күренеп тора. Гәүдә тотышы, буй сынының төзлеге, ашык якты карашы аның гади халыктан түгел, аксөякләр таифасыннан икәнлеген белгертә. Егетнең юкка йөрмәвен ишарәли иде кебек. Ләкин шәкерт аларны күзеннән үткәрсә дә, җанына якына алмаган иде. Китапханәгә кемнәр генә килмәс. Соңгы мизгелдә күзләр очрашты. Мөлдерәмә тулы 7 зәңгәр күзләр аны һич кичекмәстән нәрсәдер хәл итәргә тиешлегендә, шарасыз икәнлегендә, соңгы өмете шушы йортта икәнендә кычкырып тора иде кебек. Ул кемнедер эзләп, китапханә йорты баскычына текәлде һәм аягын атлар-атламас сорау бирде. Зинһар, кертегезче. Миңа Кол Шәриф хәзрәтләре кирәк иде. Татарча сөйләшсә дә, ят шива вәкилле икәнлеген, зур гызыры барлыгын аңлаган шәкерт аңа кырт кистереп тискәре җавап бирергә кыймады. Кол Шәрифнең шәкертләре төрле яктан, Кырым белән Әстерханнан гына түгел, тау илләреннән дә, Сибир белән даладан да җитәрлек. Шөкер, инде тагын кайсыдыр бер яктан, әйтик урыслардан килүләре гаҗәпме? Шулай булмыйча. Хисапмы, әлҗәбрме, күк изе һәм йолдызлар гыйлеменме, рум яисә славян телләреме? Барысы да сабакка Кол Шәрифкә килә. Хәер, ул гынамы? Җәмих мәчет мәдрәсәсенең башка мөдәррис остазлары да укымышлы, гали затлар. Шәкерт шуларны уйлап өлгерде һәм таныш түгел егеткә хәленә керергә тырышып җавап кайтарды. Хәзрәт, юк шул әле. Өйлә намаз алдыннан гына киләчәк. Килсә дә кабул итмәстер. Вакыты тыгыз чак, бигайбә. Никадәр генә битараф күренергә тырышмасын, кызыксынуы җиңде. Яшьтәшенең ни йомыш белән йөрүен сорамыйча кала алмады. Минем үз йомышым, шәхси эш, дип җавап кайтарды нәүмизләнеп калган егет. Аның Кол Шәрифне туры китерә алмауыннан гаҗизләнүе шул кадәр ачык сизелде ки, егетнең күз алдында кичерәеп, биришеп калгандай, дип кыймага сөялүен күреп, шәкерт аны ышандырырга, өметләндерергә ашыкты. Мин әйтеп карармын, бәлки хузурына чакырыр. Килерсең, диде ул, мусафирның күзләренә туры карап. Чит мәмләкәт кешеләрен борып җибәргәне юк. Мусафир егет уфтанып куйды һәм хушлашып та тормастан борылып китеп барды. Кизү аның алга бөкрәя төшеп, теләр-теләмәс атлаган гәүдәсенә, иртәнге җилдә шәбәләнеп җилфердәгән озын сары чәчләренә озак карап торды. Күрәсең,
Олы кайгысы, башкалар белән уртаклашырга ярамаган хәсрәте бардыр. Юкса таң тишегеннән Кол Шариф хәтле Кол Шариф катына гызыр белән килмәс иде, дип уйлап куйды ул. Артыннан куып җитәсе, сорашасы, белешәсе килеп китте. Әмма ул бик теләсә дә китапханә йортын ташлап китә алмый. Әйдә, тагын килер әле, әйттем ич, дип үзен тынычландырырга ашыкты. Ләкин ничек кенә булмасын, таныш түгел мусафирның шарасызлыгы, өметсез нәүмизлеге җанына ярылып кергән иде. Ярдәм итәсе, булышасы килү теләге уянганын сизми дә калды. Хәер, бу хисләр ничек тиз барлыкка килгән булса, шундый ук тизлек белән онытылдылар да. Мәчеттән кайткан шәриктәшләре шаяраша-көлешә егетне уратып алдылар. Аннан соң өйләгә кадәр барысы да эшкә ябышты. Китап күчерүче Хәттат осталыгын өйрәнүчеләрнең имтиханы якынлаша. Китапны иң матур күчереп язган, бизәкләгән һәм шәрехләгән шәкерткә мөгаллим хәлфә исеме биреләсе. Барысы да эштән генә шул дәрәҗәгә өметләнә. Һәм һәр кайсы иптәшләреннән яшерергә тырышып бизәк эзли, вакытын шул шөгыльгә багышлый иде. Безнең шәкертебез дә инде берничә еллар элек башлаган хезмәтенең соңгы битләрен язарга өметләнеп, буш вакыт табылуга сөенә-сөенә хижрәсенә ашыкты. Ай-һай, Мөхәммәдияр, бигрәк тырышасың. Кизү көнне дә ял итмисең. Хәлфәлекне ышкындырасың килми ахрысы, дип иптәшләреннән кемдер көлеп тә калды. Әмма егет аларга игътибар итмәде. Күңелендә бик матур сурәт, ләлә чәчәкләреннән таж рәвешендә хәрефләр тизү уе туган иде. Каурыен яшел карага манып, ак кәгазь битенә нәни генә яфракчыклар төшерергә кереште. Менә озакламый китап әзер булыр. Йокысыз төннәрнең тажы шикелле иттереп, аска тамам дигән сүзләр язылыр. Аскарак төшереп, шәһри Казанда 942 сәнәдә башланып, 44 сәнәдә төгәлләнде. Алла кулы ятим Мөхәммәдиярның күз нурлары түгелде, дип өстәп куярга онытмас. Инде төгәлләнеп килүче шушы хезмәт, иҗат газаплары иртәнге очрашуны оныттырырга мәҗбүр иткән дә иде инде. Тышкы дөньядан калын таш диварлар белән аерылган җир асты хижрәсендә тынлык. Урам шаушуы, атлыларның һай-һулап шаптырып үтүе дә, дистәләрчә кырык тартмачыларның малларын мактап кычкырышуы да, яшь җилкенчәкнең ваемсыз уен көлкесе дә ишетелми. Шылт иткән тавыш та юк. Бар тик бакыр аждаһа башларындагы шәмнәр генә ара-тирә ширтләп куя. Куе тынлыкта Кол Шариф борынгы бабаларыбызның рухлары белән сөйләшә. Аларның күңеленә ачкыч эзли, киләчәкне бага. Авыр, ай-һай авыр, мәшәкатьле, газаплы эш ул. Кол Шариф киштәләрнең иң өстәгесеннән такта белән тышланган берничә китап алды һәм өстәл янында җайлап урнашкач, аны ашаргамы юкмы дигәндәй уйга калды. Читтән карап торган кеше аны йокыга толган дип фараз итәр иде. Ләкин Кол Шариф йокламый, йоклый алмый. Дөньяны борчулы уйлар басты. Алар тынгылык бирми, көнендә, төнендә миен браулый, ике шигәсен авырттырып кыса, диван әһелләреннән, бөтен ханлыкның акыл ияләреннән ала алмаган җавапны каян табарга кирәген эзләп бәргәләнергә мәҗбүр итә. Бабаларыбызның сыйыныр, туйыныр урыны, газиз җиребезне, ил көнебезне Аллаһ Тәгалә рәхмәте илә Мөхәммәд галәйһиссәламгә сыгынган илдәшләребезне ни көтә? Киләчәкне, еллар гарасат артында ниләр торганлыгын аңлау сәләте әдәми затларның бик сирәкләренә генә бирелә. Моны яхшы белә иде Имам Хатиб. Төп шартын да тәгаенли. Анысы үткәннәрне өйрәнү, танып белү, кемлегеңне төшенү. Әле дә хәтерендә, яшүсмер егет чаклары иде. Казанның атаклы мәдрәсәсе хан сараена турыдан-туры буйсынган гали уку йортында шәкертлек узган көннәр. 100 яшәр Имам Хатиб мөдәррис Каюм ага нишләптер Шәрифне якын итә, башкалардан аралап үз хузурына чакыра торган иде. Киңәшләре, диван әһелләре, Галиҗәнәп, хан хәзрәтләре тарафыннан да улуг изгелеккә саналган мәртәбәле затның үзенә аерым игътибары егетне баштарак бераз сәерсендерә, шәриктәшләреннән читләштерә иде. Ул моның сәбәпләрен белми, эштән генә горурлана, үзен башкалардан өстенрәк куеп сөйләшә торган булып китте. Каюм ага сынап йөргән икән.
Көннәрдән бер көнне яна хузурына китертте. Ак сакалын бармаклары белән аралап, шактый озак күзләренә карап торды. Карашы бәгыреңә үтәрдәй дәрәҗәдә үткен, аннан дулкын-дулкын каты, кырыс, буйсындыргыч нур бөркелә кебек иде. Егет җир ярылса җир тишегенә кирип китәрдәй булып кызарды. Каюмага әйтерсең аның миенә үтеп кергән һәм берәмтекләп аның бөтен фикерләрен, һәрбер күзәнәген капшый иде. Тамырларында әллә нинди талгын агым хасил булды. Ихтияры сынды. Ул үзен мәгънәсез, буш бер кешегә генә түгел, хәтта суы агызылган балчык кувшинга тиңли башлады. Остазы ачуланмады, күтәрелеп бәрелмәде, әмма сүзләре бәгыреңне телгәләрлек кискен иде. Шәрикләреңнән үзеңне өстен куеп масаюдан күзеңне кан, йөрәгеңне май басар, рухың тупасланыр. Әлегә күңелләрегез язу язылмаган ак кәгазьдер. Аңа ни нәрсә теркәлү хәлфә мөгаллимнәрдән генә тормый. Аң бул. Масайган җанга гыйлем иңми, кирсә дә сеңми, сеңсә дә файда бирми. Тораташтай каткан Шәриф кәрфек селкетергә дә базмый. Күзләре ирексездән остазына төбәлгән. Ул ни кылырга да белми. Ихтиярсыз хәлдә түземсезләнеп, аның тагын нинди авырттыргыч яралар ясаячагын көтә иде. Каюмага шәмшәләп чигелгән күн мендәре өстендә җайлабрак утырды. Тавышы йомшый төште. Ияге белән ымлап шәкертен каршындагы утыргычка чакырды. Инде тыңла, дип дәвам итте ул. Күп сынадым. Холык-фигылеңне өйрәндем. Гакылың сәламәт, рухың таза икәнен белдем. Әйткәннәремне мыйгыңа чорна да, калганнарын күңел дәфтәреңә теркә. Аның тавышында тантаналы аһәң сизелә башлады. Әйе, мәңгелеккә теркә. Бу дөньяда мин дә күп тормам, тапшырып каласыларымны сиңа җиткерергә насип булгандыр күрәсең. Бәлки иртәрәктер дә. Ләкин ни кыласың? Гомер озынлыгы безнең кулда түгел. Варисның һәммәсен дә белүе шарт. Остаз сөйли, тәфсилләп аңлата, төшендерә. Каюмага нигә алай дисең, 1000 яшә, шәкертләреңнең яратуы, сөюе, ихтирамы яшәсен сине. Синсез нишләрбез? Дип эндәшмәкче булды. Әмма теле аңа буйсынмый. Башында чагылган уй яшен тизлеге белән каядыр артка чигенеп тә өлгергән иде инде. Ул үзен шишмә улагына куелган кувшин кебегрәк хис итә башлады. Аккан су йотылып аңа керә. Тамчысы да читкә түгелмичә, тулганчы шунда торырга, сакланырга тиеш иде кебек. Бу аның ихтиярыннан тыш эшләнә. Тула барган сайын тамырларында талгын рәхәтлек, миендә сафлык арта бара. Изгеләрдән булгандыр Каюмага. Шул сөйләшүдән 60 көн үттеме юкмы, Казан халкы кан яшь түгеп, имам хатипның җиназасын узатты. Урыны җәннәттә булсын. Әйе, бик зак, бик күп, бик тәфсилләп сөйләгән, төшендергән, дөньяның бихисап үзлекләренә күзен ачкан иде Каюмага. Хәтер дәфтәрендә аларны актара башласаң, тәүлек түгел атналар да җитмәс. Кул Шәрифне мәгарәгә истәлекләргә бирелү теләге түгел, соңгы бер серне аңларга тырышу, киләчәккә күз салырга омтылу китерде. Тарих тәгәрмәч ул, дигән иде остаз ага. Күпме генә әйләнмәсен, тәгәрмәч җиргә кат-кат бер үк төше белән баса. Мисал өчен әйтик, тәгәрмәч тугымын түгәрәкләп бөгәләр. Телисеңме, теләмисеңме, тоташтырган җирдә җый кала. Яма-ямама, ни кадәр шомартып тигезләмә, җый инде ул. Тарихта да шулай. Аның тәгәрмәшендәге җыйның еллар агымында кай җиргә басасын төшенгән адәм киләчәкне дә алдан күрә белер. Бу сирәкләргә генә бирелә торган зирәклек, илаһи хасият. Дөнья, галәм түгәрәге охшашлыгы булса да, арба тәгәрмәче түгел. Күңел сизгерлеге, гакыл сафлыгы,
гыйлем вә зирәклек, тирә-юнеңдәге вакыйгаларда тарихи излеклелекне танып белү зарур. Андый затларга Хак Тәгалә пәйгамбәрлек хасияте бирер диелә каләм шәрифтә. Эшемне ахырына кадәр җиткерергә язмаган икән, дип уфтанды ул. Шул җыйның кайдалыгын гакылым кылачлый алмады. Сиземлим, еллар, гасырлар, дәврләр агышында, шырлар алышуында бер гарасат, өстебезгә афат якынлашуын тыйымлыйм. Әмма дә ләкин тәгаен генә әйтә алмыйм. Ул нә булыр? Табигать казасымы? Аллаһ Тәгалә җибәргән җазамы? Кыргый кабилә ыруларының көчәеп, үршеп, саранча өйридәй бер диңгездән икенчесенә бар тереклекне ашка тилмертеп, гөл бакчаларны туздырып, кыры сөяккә калдырып яу белән үтүеме? Әйтә алмыйм. Бәлкем, язмыш сиңа мәрхәмәтлерәк булыр. Кыл шәриф дөнья ваклыкларыннан ваз кичеп, шуларны аңларга, каюмага гакылы кылачлый алмаган дөнья әйләнешенең агышына кирип карарга тели. Хәерле сәгатьтә борынгы гакыл ияләреннән калган саргайган китап битләрендәге гыйбарәләрне кинаяләп, шитләтеп әйтелгән акыл хәзинәсенең тылсымына төшенергә тырышып утыра, ул вакыт узганында көнне төн, төнне көн алыштырганында тоймады. Шәм артыннан шәм алышынды, кинәт аның күз алды яктырып китте. Әйтерсеңлә башын кысып торган тимер кыршауны алып ташладылар. Арыш басуы өстендә уйнаган ажагандай булып, алдында төрле төсләр биеште һәм ул галәм шиксезлегенә читтән баккан бер илаһи зат шикелле кеше акылы кылачлый алмаслык киңлекне күз алдына китерде. Камаштыргыч яктылыкка чыдый алмый, кирфекләрен йомды. Ләкин бу төсләр уены аклык тышкы дөньяда түгел, аның үзендә, миндә шагыла. Көчле давылдан соң кире ярга ятучы дулкыннар каплаган офык ачылгандай күз карашы, акыл карашының җиһанны иңләүе кебегрәк сәер бер халәт иде. Уйларның ышына чыкты түгелме соң? Каюм ага хәтле Каюм ага хәзрәтләре төшенмәгән сер аңа шишелдеме? Кыл шәриф ашыгып, каударланып урыныннан күтәрелде һәм авыр сандыкларның берсен ачып, борынгы дисбе аркылысы 250 шамасы зурлыктагы бакыр түгәрәкне кулына алды. Яссы табага охшаш дисбенең уртасына канатларын җәйгән Самурх кош сурәте, аның әйләнәсендәге кеше түгәрәккә 7 пәйгамбәр, аннан соңындагы зур түгәрәккә исә янә 12 илаһи затның рәсеме төшерелгән иде. Сурәтләр үзләре тагын ярым ялпак түгәрәк эченә урнаштырылып, аларның әйләнәсен билгеләүче сызыклар Самурх кош янындагы түгәрәк белән тоташа һәм ишелгән бау җепселләре шикелле бер-берсенә үрелә. Әмма бер кайда да өзелмичә тоташ бер бөтен хасил итә иде. Сурәтләрдән соң бөтен дисбенең каймасы буенча хәрефләр тезелеп киткән. Бу борынгы, бик борынгы затлы кыйммәтле әйбер. Аның Казан китап йортына кайчан ничек килеп эләккәнлеген, кыйммәтенең нәрсәдә икәнлеген, сурәт вә язуларның ни нәрсә аңлатканлыгын беркем дә белми. Әмма кайчандыр китап саклаучылардан калган гадәт буенча аны үтә кадерләргә кирәклеген беләләр. Буыннан буынга васыят итеп, мирас итеп тапшыралар иде. Гарәп теленең барлык шивәләрен төрки ыруларының һәммәсен 5 бармагыдай белгән, рум вә славян кабиләләренең телен дә чит итмәгән, кояш батышы ягындагы халыклар теленнән дә мәгълүматлы Кыл шәриф бу хәреф тамгаларының мәгънәсен аңлый алмады. Бер нинди дә ара калдырмыйча тоташтан үрелгән хәрефләрне кай җиреннән укый башласаң да, я яңа мәгънә төсмере, я аңлаешсыз сүз тезмә килеп чыга кебек иде. Ләкин билкевар сорауларына җавапның нәкъ менә шушы дисбедә, дөнья тәгәрмәчен сыналдыручы тылсымлы әйбердә икәнлеген чамалый. Китаплар шуңа ишарәли. Ничек икәнлеген күрсәтмәгән хәлдә дисбе белән эш итәргә киңәш бирә. Бәлки әлеге китапларны язучылар үзләре дә инде ул сырны югалткан булгандыр. Төгәл һәм анык киңәш бирә алмаулары шуның дәлилеме әллә? Ничек кенә булмасын, дисбедә теләсә кем күзеннән, аңыннан яшерелгән мәгънә ята. Юкса, буыннан буынга тапшырылмас, күз карасыдай сакланмас та иде. Үзе дә аңламаган теләккә буйсынып, Кыл шәриф мәгарә түрендә читләр күзеннән яшереп эшләнгән ишек янына килеп басты. Аның барлыгын белмәгән кеше монда һич нинди ярык фәлән күрмәс. Ишек
бүтін дивар шикелле калын ташлардан ясалган һәм мәгарәнең бер ягын тәшкил итә иде. Ул дивардан чыгыбрак торган кечкенә ташка таянды да көч белән этә башлады. Иштән нәрсәнеңдер гөрелдәгәне, шыгырдап шуышканы ишетелде һәм диварның бер өлеше артка чигенеп, кеше сыярлык ярык хасил булды. Шәмнән сирпелгән сүрән яктылыкта кое сыман караңгы бушлык, өскә күтәрелгән таш басмалар күренде. Кол Шәриф дизбене тотып ярыктан эчкә атлады. Күптән кеше аягы басмаган ташлар буйлап манара эченнән күтәрелә башлады. Төн уртасы. Күзгә төртсәң берни күренмәслек караңгы иде. Күк гөмбәзендә меңнәрчә йолдызлар җимелди. Казан йоклый. Ник бер эт өрсендә адашкан җәяүленең тавышы ишетелсен. Каланың иң югары ноктасына күтәрелгән Кол Шәриф үле тынлыктан, күңелдә шом уятучы дәһшәтле матурлыктан калтыранып куйды. Әйтерсең, җир йөзендә барча җан иясе үлеп беткән. Күк белән җир арасындагы бушлыкта бары тик бер тере җан, ул гына калган. Күзләрен күккә төбәп, ул тимер казык йолдызын эзләргә кереште. Күк гөмбәзенең нәкъ уртасында, баш очында гына салкын нурлар шәшеп җимелдәгән йолдызны тапкач, җиңел сулады. Һәм дизбене итәге белән сөртеп, аны манара дивары өстенә куйды. Кулындагы шәмне якынрак китереп, хәрефләрнең серен белергә теләгәндәй, тагын аларга текәлде. Озак, бик озак карап торды Кол Шәриф. Һәм эчке бер сизенүгә буйсынып, дисбене акрын гына кояш чыгышыннан кояш батышына таба әйләндерергә керешүендә сизми калды. Шунда әллә нәрсә булды. Тимер казык йолдызыннан төшкән нурлар чагылдымы? Әллә талгын исеп куйган җилдән шәм ялкыны тибрәлдеме? Дисбе өслеге әкрен генә яктырып куйды. Янәдән дисбене шул хәленә кайтарды. Яктыру кабатланды гына түгел, томан эчендәге шикелле генә күренгән сүрәтләр ачыклана төште. Алар җанлангандай күз алдында төрле төсләргә керә башладылар. Кол Шәриф тирә-юньдәге бер нәрсәне күрмәс хәлгә килде. Бүтән барлыгы, игътибары, акылы шушы сәер яктырышка юнәлде. Мин томалаган томан таралып, күзе яңадан ачылгандай булды. Борынгыларның дөньяны танып белү серләрен туплаган дисбе, исемнәре, кемлекләре, мәгълүм акыл ияләренең сере ниһаять аңа да аңлашыла башлады. Юк, бу газаплы уку, тырышу түгел, урман сукмагыннан киң аланга килеп чыккандагыдай, күз күременең киңәюе, акылның галәм белән бер сулышта йөзүе шикеллерәк, сәер дә, аңлаешсыз да бер халәт иде. Гүяки кемдер аңа салмак тавыш белән пышылдый да пышылдый. Аяк астында җәйрәп яткан җир йөзенең, анда яшәүче, көн күрүче кавемнәрнең үткәнен, язмышын тасвирлый иде. Тик бу тавыш читтән, я булмаса күк гөмбәзеннән килми. Аның үзенең эчендә, үз миендә яңгырый иде. Хәзерге алар әле өзек-өзек йырткаланып актарылучы болыт юмарламнары кебек агалар да агалар. Аларны тоташтырыр, бер-беренә ялгап гали манзара тудырыр өчен белем вә тәҗрибә кирәк. Җир йөзендә барысы да кабатлана, дип пышылдады тавыш. Аны Каюм аганыкына охшатып, Кол Шәриф сискәнеп китте. Галәм шиксез бер түгәрәктер. Әйләнгән саен яңа шыр туадыр. Әмма аң бул, ул һәр чак яңа сыйфатта, яңа халәттә кабатлана. Белеп тор, асылы, сәбәпләре бердер. Бу дөньяда бар нәрсәдә бүленәдер. Бүленгәне янә бүленәдер. Анысы янә бүленәдер. Шулай шиксез дәвам итәргә мөмкин. Сезгә көн ваклыкларыннан, ачлык һәм үлем тырнагыннан качарга тырышып, тамак ялына гына яшәгән адәмнәргә бик азы, меңнәрдән меңнәренең бер микъдары гына мәгълүмдер. Галәм бөек бер тоташлык. Аның үз кануннары, үз агышы, үз әйләнеше бар. Сез әлегә бары тик елларны гына беләсез. Аның 360 көннән 12 айдан торганлыгын,
Айларның 30 көнгә тиңлеген тәгаенлисез. Елларны гасырларга берләштереп, үзегез өчен иң зур сан, 100-не саныйсыз. Кеше гомере бер мизгел, үлемсез затлар әйтер, галәмнең бер әйләнеше 360 елга тиң. Үз чиратында ул да 12 фасылдан торадыр. Ләкин булар да шик түгел. Галәм әйләнешенең сезнең акыл кылашлый алмас тагын үз фасыллары бар. Кешелек дөньясының үсешен, әйләнеш тарихын белгәннәре генә төшенер. Азмы күпме күзаллау сәләтенә ия булыр. Яшәеш һәм һәлакәтнең галәм әйләнеше фасылларына бәйлелеген аңлау дәрәҗәсенә күтәрелер. Кол-Шәриф баш миендә яңгыраган бу тавышны йотылып тыңлый, һәр сүзен, һәр өтерен сеңдереп калырга тырыша. Ул фасылларның башы кайда? Каян чыгып исәпләргә? Бу сорауны да ул теле белән әйтми, уйлары гына гүяки турыдан-туры тавыш иясенә барып ирешә. Һәм шулай ук тавыш ярдәменнән башка гына җавабын да ала иде. Анысы әһәмиятле түгел, диде тавыш. Сез елларны үзегезчә исәплисез, аннан ни аерма. Җүмәдиял ахирә барбер яңадан җүмәдиял ахирәгә барып тоташа. Иң мөһиме фасылларның кабатлану эзлеклелеген белү. Бусы күп нәрсәгә ачкыч. Кешелек тарихы харасатлар, афәтләр, һәлакәтләрдән тора. Алар да шул фасылларга бәйлеме? Бәйле булса, безне алда ни көтә? Котылыр чара бармы? Ни кылыйк? Гөнаһларыбыз өчен җәза шулмы? Гөнаһны да, җәзаны да кеше үзе уйлап чыгарган. Табигатеңә хас булмаганны кылмасаң, гөнаһысы да юктыр. Тик моны аңлау өчен гаять күп, сезнең төшенчәләр белән әйтәм. Гаятә күп еллар агышы кирәк. Анысы киләчәгегез. Нәрсә көткәнен мин әйтә алмыйм. Киләчәгегезне сез үзегез корасыз. Бүгенгегез, үткәнегез белән аңа нигез саласыз. Котылу юлында үзегез табарга тиеш. Мин ачкычын бирдем. Кисәтә генә алам. Галәм фасылларының билгеле бер агышында әдәм балаларына курку иңә. Затсызлык, кансызлык арта. Алар үз табигатенә, хасиятенә тәңгәл булмаган эшләргә бата. Сез аны гөнаһ дисез. Шуннан сакланыгыз. Кол-Шәрифнең күз алдында берсеннән-берсе дәһшәтле, тәнендә кан агышын туктатырлык тетрәндергеч сурәтләр пәйда була башлады. Әйтерсең, бөтен кешелек тарихы канлы сугышлардан, жан кыюдан, үтерү көчләүләрдән тора. Офыктан офыкка утлы өйрмәләр кытырып узды. Авыллар, калалар өстендә дәһшәтле ялкын күтәрелде. Дисбенең һәр әйләнеше саен бу гарасатлар кимеми генә түгел, тагы да кытышкычрак, канлырак була бара иде. Тарих һәм кан, кан. Җир йөзендә бу газапларны, әдәм баласының бер-берсен суешын туктатырлык, күзен ачарлык көч юк микән ни соң? Дисбе салмак кына әйләнә дә әйләнә. Менә хуннарның утлы ташкыннары юлындагы бар нәрсәне яндырып, изеп, сытып канга батырып узды. Хәрабәләр өстендә бөек хун дәүләтенең әләмнәре җилфердәде. Телләрдә бер сүз — Атилла. Тагын бер әйләнеш. Галәм асылы мизгелләрен санаучы 360 ел. Хуннар дәүләтенең таланган, күмергә, көлгә әйләнгән гөлбакчаларында хазарлар каганлыгы хакимияте. Җир өчен, мал-мөлкәт өчен, байлык өчен үзен Алланың җирдәге вәкиле дип игълан иткән комсыз затларның мин-минлеген кытырту, аның кулагын ялагай тәгъбирләр белән иркәләү хокукы өчен үзара ызгыш талаш, якыннарының аркасына кадалган хыянәтчел хәнҗәр. Дисбе әйләнеше инде Кол-Шәрифкә таныш чырларга якынлаша. Уфыкта гайрәтле Чыңгызхан яулары, күз ачып имганчы дистә чакрымнарны уктай ышып узучы тыелгысыз атлылар ташкыны. Болгар, Биләр, Сувар, бөек бабаларыбыз корган калгалар янында ут уйный. Кеше язмышлары канлы өйрмәгә уралып, тузан бөртегенә әйләнә. Күккә каргыш, нәләт ургыла. Кол-Шәриф тетрәнеп Дисбе әйләнешен күзәтә. Аны туктатасы,
Бу дәһшәттән, җирәндергеч канлы суйышлардан, колагында яңгыраган елаш каргышлардан арынасы, ял итәсе килә. Әмма бу аның ихтыярында түгел. Җаны тәне тартышса да, тарихи дөреслекне, кешелек дөньясы үткән шын барлыкны каплап та, бизәп тә, юкка чыгарып та, үзең теләгәнчә яңа баштан язып та булмый. Тешеңне кысып түз, йөрәгеңне ушыңа кыс. Түз, түз, түз. Булар барысы да синең бабаларың, бабаларыңның бабаларының бабалары үткән юл. Кеше гомере бер мизгел. Бу гарасатларда исә галәм әйләнеше фасылларының мизгелләре. Сүрәтләргә ниһаять серен ашкан тылсымлы язмаларга икеләнү, тетрәнү, аяныш, үкенү һәм өмет, ышаныш белән текәлгән Кол Шәрифнең бүгенге көнгә, киләчәккә күз саласы килә. Киләчәк пәрдәсенең бер читен генә күтәреп алга караш ташлыйсы иде. Шул ук вакытта күңелен шом баса. Кирәкме? Нигә җаныңны кыйнарга? Әгәр вакыйгалар көткәнчә, күз алдына китергәнчә, өметләнгәнчә булмаса? Ни аяныш! Ул чакта яшәү мәгънәсе каламы соң? Күрәсең, алдагы көнеңдә ни нәрсә булачагыннан, үзеңне ни көтәчәгеннән хәбәрсезлек яшәүнең асыл кануныдыр. Әгәренки белсәк, ул котышкыч афәтләрне көтеп тормас идек, ризалашмас идек. Күпме кеше муенына элмәк салыр, Иделнең караңгы шыңгылларында яшәү белән хушлашыр иде. Котылгысызлыктан чыгу, киләчәгеңнән, күрәчәгеңнән качу юлы бармы? Әгәр булса, ул котылгысызлык дип аталыр идеме? Ил агасының миндә мең сорау бәргәләнә, әдиспе туктамый. Менә галәм әйләнешенең яңа фасылы башланачак. Ул безгә нинди канлы афәтләр белән яный? Әллә кан куюдан, үчлектән, хисетлектән, хыянәттән туйган адәм балаларын тыныч, имин еллар көтәме? Кинәт Кол Шәрифнең йөзе агарып китте. Сул кулы белән күкрәгенә ябышты. Томан эченнән шәйләнгән сүрәтләрдә канлы байраклар айкала. Сөңге очына кытырган эт башларын чөйгән атлылар чабыша. Таш урнына адәм башлары түшәлгән юлдан каршыгадай үткен карашлы, кыяфәтенә усаллык, шик, курку һәм бер үк вакытта нәфрәт белән кискен кыюлык сеңгән яңа хөкемдар күтәрелеп килә иде. Белде. Күзләрен кан яшь томаласа да, Кол Шәриф афәтнең кайсы яктан янавын күрде. Сизенүе юкка түгел икән. Йөрәгендәге әрнүгә, авыртуга чыдый алмый, ул аркасы белән манара диварына сөялде. Авызын ачып еш сулый башлады. Аңа һава җитми. Төн кышагына сурайып сузылган биек манарада гына түгел, бөтен галәмдә кысанлык, тарлык. Күк гөмбәзе кичерәеп, тарайып кысылганнан кысыла. Менә ул инде манара ашына терәлде. Берничә мизгел узар да, кылач җитмәс таш кирпечләрне сытып изәр, дәһшәтле авырлык астында сөякләр шыгырдар. Таш уалып комга әйләнер, тимерләр сатылып коймак булыр. Кол Шәрифнең диспене изеп сытып манара башыннан чүплеккә тондырасы, я булмаса ажгырып торган бакыр миченә ыргытасы, юк итәсе, тузанга әйләндереп аны 7 юл шатында җилләргә ашырасы килә башлады. Ләкин шул ук вакытта ул диспенең бер гаебе юклыгында, аның бары тик көзгедәгедәй дөньялыктагы кануннарны, аларның бер эзлеклелектәге агышын гына чагылдыруында белә иде. Күпме вакыт үткәнен абайламады, күңелендәге шом өмет белән алышынды. Алда ни көткәненнән хәбәрдарлык, моңа юл куймау өчен көрәшкә, тешең тырнагың белән аңа каршы торырга чакыра түгелме соң? Юкса диспенең тылсымы үткәнеңнең генә түгел, киләчәкнең дә пәрдәсен ачмас иде. Илаһи затлар кисәтә. Аны Кол Шәрифне Идел буеннан Кырымгача, Себергәчә сүзе үткән ил агасын кисәтә, күрсәтә, аңа өмет баглый. Шулайдыр. Акылы, күңеле тынычлана төшеп, яңадан күз салганда, диспе тагында ераграк киләчәккә төбәлгән әйләнешенә кереп килә иде инде.
Имам Хатипның шәчләре үрә торды. Киләчәк кешеләре бүгенгеләрдән мәрхәмәтсезрәк, алар явызлык, хөсетлек, усаллык һәм йырткычлыкта күз алдына да китереп булмаслык яңа ысуллар уйлап чыгарганнар ахрысы. Томан эчендәге күренешләрдә ут, ялкын, үлем сибүче үз йөрешле тимер манаралар, ышып үткән саен янар таулар актарылгандай җир өстен кара төтенгә күмеп тетрәтүче тимер кышлар, агулы ашы җилләр сызгыра, шәнечкеле тимер чыбык белән шырнап алынган җәйрәп ятучы карлы далалар, зәмһәрир суыгында ярым ялангач ирләр, хатын-кызлар, балалар, бер сынык икмәккә тилмереп уручы, ләгънәт каргыш яудыручы шыр сөяккә калган адәм уллары, көтмәгәндә тигез җирдә атылган янар таулар, тоташ шәһәрләрнең парга әйләнеп күккә ыргылуы, афәт, гарасат. Артыгын карарга көче, түземе җитмәде. Кыл Шәриф дисбене тартып алды да күкрәге белән каплады. Иреннәре бер туктаусыз: "Юк, җитәр, буларны белгәннән белмәгәнең мең артык", дип пышылдады. Аның кискен хәрәкәтеннән туган җилдән шәм сүнде. Тирә-як куе караңгылыкка чумды. Ул капшанып, баскычка таба атлый башлаган җиреннән тагын туктап калды. Һәм кискен бер карарга килеп, дисбене янә диварга куйды. Теләсә ни бәрабәренә явыз хөкемдарның кем буласын, кемнән сакланырга кирәклеген беләсе килә иде аның. Дисбедә сүрәтләр яңармады. Ул әйтерсең гап-гади бер бакыр табага үрелгән иде. Кыл Шәриф озак көтте. Алай да, булай да әйләндереп карады, әмма әле күптән түгел генә сихри балкышка чумган тәлинкәдән хәтта кыштырдаган аваз да чыкмады. Күк гөмбәзенең куе каралыгы сыек шәмәһә төс белән алашына башлады. Җемелләшкән бихисап йолдызлар бер-бер артлы эреп юкка чыкты. Күзеңә генә күренгәндер. Ышанма. Гап-гади бакыр тәлинкә ни әйтсен? Булар хыялыңда туган сүрәтләр генә иде, дип пышылдады эчке бер тавыш. Шунда ук аңа икенчесе каршы төште. Киләчәкне генә түгел, үткәнне дә булай ачык күз аллау өчен пәйгамбәр сизгерлеге, зиһен, кайчандыр җир йөзендә яшәгән йөзләрчә кавемнәрнең туплаган гыйлеме кирәк. Ә син аларны моңарчы кылачлый ала идеңме? Ышан. Бурынгылар гап-гади тәлинкәне күз карасыдай кадерләп сакларга васият әйтмәс иде. Бер-бер хасиятен тапмасалар, буыннан буынга тапшырмаслар иде. Һич шиксез дисбенең акылга сыймас ниндидер тылсымы бар. Пәйгамбәрләрдән калган, моңарчы асылын аңларлык кеше табылмаганга гына сандык төбендә яткан хәзинә түгелме ул? Онытылып китеп, Кыл Шәриф бармагын дисбе уртасына куйганында, аны әүвәлгечә әйләндерә башлаганында сизми калган иде. Кинәт тәлинкә каймасындагы хәрефләр бер-бер артлы җимелдәп алды. Яй, вау, дәл. Хәтереннән бөтен телләрне, шивәләрне үткәрде. Әмма мондый сүз яисә исемнең ни нәрсә аңлатуын тәгаенләрлек, аларның сырын чишәргә юл күрсәтерлек төсмер тапмады. Нәрсәгә ишарәли бу дисбе? Нәрсә ул И, У, Д? Әллә И, В, Д-мы? Әллә башкаша бер хикмәте бармы? Бармагын алмаган көйгә әйләндерүен дәвам итте. Дисбе читендәге хәрефләрдән тагын өчесе. Яй, вау, дәл җимелдәп алды. Ике әйләнештә дә бер үк тамгалар. Галәм фасылларының икенчесендә дә яй, вау, дәлдан сакланыргамы? Нәрсәне аңлаталар соң бу каһәр суккан билгеләр? Үзенең тылсымлы дисбегә каһәрләү әйтүен абайлап имәнгән Кыл Шәриф тиз-тиз генә кабатларга ашыкты. Әстәгъфирулла, тәүбә. Әйттем исә кайттым, тәүбә. Таш диварларда шәм ялкыны шәүләсе. Сулыш җиленнән тибрәнгән ялкын телләре әллә нинди хыялый сүрәтләр тудырып талпыналар. Тагын туктап калалар. Тагын биешәләр. Кыл Шәриф утырган җирендә салмак шайкала уйга чумган. Авыр кичерешләрнең билгесезлек пәрдәсен күтәреп алга, киләчәккә күз салырга теләүнең газаплы мизгелләре сәгатьләргә тоташа. Сәгатьләр көнгә җыела, ә борчыган, бәгырен актарып ташлаган сорауларга җавап юк. Яй, вау, дәл.
Яисә дәл, вау, яймы? Әллә вау, яй, дәлме? Өч хәрефтән ничә төрле нисбәт ясап була? Аларны ничә тәртиптә тезәргә мөмкин? Кайсысы дөреслеккә туры килә? Ни өчен диспедә канлы хөкемдар үзе күренмәде соң әле? Башка сүрәтләрдә тоташ яу, кан, ут иде. Атилла һәм Шыңгыз шәхесләр гәүдәләнде. Кем соң бу И, В, Д? Хәреф тамгаларын авызга әйләндерүгә ул сискәнеп китте. Өстенә салкын су сипкәндә сикереп торды. Ниндидер эчке сизенү белән ул дөрес юлга керүен чамалап алган иде. Тукта, ашыкма. Хәрефләр әле туачак хөкемдарның исеменә ишарәли түгелме? Афат, гарасат, ил көнне канга батырачак куркынычның кай яктан янавын инде күптән абайлаган Кол Шәриф бары тик хөкемдарның нинди нәселдән киләчәген генә белергә тели. Шуңа баш вата иде. Уйларын кайдан башлаган булса, янә шул урынга кайтып төште. Киләчәкне белү өчен бүгенгене, шын барлыкны төшенергә, көчләр һәм сәяси халәтне 5 бармагыңдай белергә кирәк. Канлы хакимиятләр барысы да сәясәттән, кемнеңдер тыелгысыз нәфесеннән башлана. Ә хәзергә дөнья хәле борчылырлык түгел, көчләр нисбәте бер шама, Казанның ныгып, мал ва гайрәт туплап нык утырган чагы. Аллага шөкер, тәхеттә Сафагәрәй хан. Иншалла низах бәхәскә шик куелыр, мәмләкәт бакчалары имин һәм бәрәкәтле булыр. Дөрес, Сафагәрәй Кырым йортның дәүләтгәрәйләр нәселеннән. Бер хәрефе аңа да туры килә кебек. Ләкин Кол Шәрифнең белә белгәненнән, тарих төпкеленнән өйрәнгәненнән Казанның дөнья хакимлегенә омтылганы юк иде. Ничек кенә тырышмасын, Кол Шәриф дәүләтгәрәйләр һәм яңа хан нәселеннән 3 шартка да, ягъни 3 хәрефкә дә туры килерлек кешеләр таба алмады. Бәлки әле ул тумаган, ана карынында гынадыр. Ләкин туган һәм туасы варислар арасында Кырым, Казан, Әстерхан ханлыкларында, Нугай урдасында атасы яисә бабасының исеме В хәрефенә башланганы юк иде. Солтан Төркиясен бөек Литва кенәзлеген хәтереннән үткәрде, әмма Казан мәмләкәтенә азмы күпме кагылышы булган бу дәүләтләрдә дә 3 шартны үтәрлек хакимнәр, шаһзадәләр юк иде. Кол Шәрифнең кичәеп, үсеп килүче Мәскәү кенәзлеге хакында уйлыйсы килми. Кирәксезгә лыгырдаган шайтан чакырыр дигән тәгъбирне истә тотып, уйларына күләгә төшерүче фикерләрне куарга тели. Ир җинесендәге һәр икенче адәмнең Иван икәнлеген белгәнгә күрә, мондый мөмкинлекне якында китерәсе килми иде. Әмма ничек кенә булмасын, дөнья сәясәтеннән, ханнар, кенәзләр, корольләр, патшалар, хөкемдарлар тормышы җәһәтеннән, ул мәмләкәтләрдәге сарай ызгышларыннан хәбәрдар гыйлем иясе күрәзәлегенең Мәскәү елгасы сазлыклары арасында күтәрелеп килүче яңа дәүләткә юнәлүен сизми түгел иде әлбәттә. Данила кенәз нәселеннән, Иваннар токымыннан янаган дәһшәтле куркынычны булдырмау хакына, әгәренки юрау юш килсә, юлындагы бөтен халыкларны, үтеп кермәслек калгаларны яндырып, канга батырып узачак затның мәкренә, усаллыгына, шик белмәс җаһиллегенә, явызлыгына киртә куярлык көчләр табарга кирәк иде. Я Алла, сабырлык, түземлек бир. Белгәнеңне, сизенгәнеңне теш арасына кысып чыдарлык көч бир. Кара төннәргә уралып галәм фасыллары үтәр дә китәр, якты көннәр туар. Этләргә каласы Казан алардан арыныр, бетмәс, шырлар туманыннан яктырып, ялтырап яңадан күтәрелер. Койрыклы йолдыз шикелле эссез янып югалмас. Галәм әйләнешенең яңа фасылында көлдән үсеп чыгар. Чөнки калга астына эт салынса, мәчет астына тегермән ташы салынган. Этләр үләрдә бетәр, таш калыр. Амин. Кол Шәриф дугасын тамамлап битен сыпырып куйды һәм лаякыл кеше шикелле шайкала ишеккә таба атлады. Үткәннәргә һәм киләчәккә күз салырга теләү, минең һәр күзәнәген эшкә җигеп тәүлекләр буе үзе дә аңламаган ниндидер сәер халәттә үткән гомер эссез калмаган. Хәлсезлектән аның аяклары сыгыла. Гәүдәсенә әйтерсең гасырлар авырлыгы ингән иде. Мәдрәсәдән чыгуга беренче чыраган кеше урыс кавымыннан булса, юраганым юш килер, дип уйлап куйды ул.
һәм аруын, ашыгуын, җеп үзәр хәледә калмаганлыгын онытып, урамга атлады. Бер-ике адым узарга да өлгермәде, каршысына йыртылып беткән сәләмә киемле, озын чәчле яшь егет килеп чыкты. Бер сүз әйтеп тормастан, тез астына китереп суккандай бөгелеп төште, ике кулын аңа сузып ялварырга кереште. И Кол Шәриф хәзрәтләре, изге имам хатип, читкә тибәрмә, зинһар тыңла. Бары тик син генә ярдәм итә аласың. Флүс Латифи. Хыянәт. Мөселманмы сән? Синең вилаятләреңдә булган мөселманнарны тоттырып, аркаларыннан кайыш чыгарып, минем динемә кер дип, сөкәнҗәләр итеп, каләме шәриф вә мәсҗид мәдрәсәләрне ябып, мындай улуг гынах иттегез. Кырым ханы Сәламәт Гәрәйнең урыс патшасына җибәргән ярлыгыннан 1554-1556 еллар. Соң чиккәчә җитеп барган, сеңерләре кылдай тартылган Кол Шәриф капкадан чыгуга ук кеше очратуына хәтта сөенеп тә куйды. Һәм кызыксынуын сиздермәскә тырышып, сорау бирде. Син кем? Кем баласы? Мөселманмы сән? И изге имам хатип, мин Углич сәүдәгәре Савелийның төпчек углы булырмын. Исемем Александр. Миңа синең ярдәмең кирәк. Зинһар үтенешемә колак сал. Гызурләп сорыйм. Хуп. Монысын ишеттек, углым. Ашыкма. Тәфсилләп аңлатып сөйлә. Мин ни белән хәлеңә керә алам? Миңа мөселманлыкка чыгарга кирәк. Ай-һай, дип елмаеп баш чайкады Кол Шәриф. Шулай тиз генәме? Мындайын да авыр йомыш белән килгәнсеңдер дип көтмәгән идем. Урамда аяк өсте генә сөйләшә торган сүз түгел. Әйдә, хөҗрәгә үтик. Тыңлап карыйк. Кол Шәрифкә ияреп, Санька мөселманнарның изге йорты, мәсҗид, мәдрәсә вә китапханәне бер итеп, бер түбә астына тупланган улуг таш пулатның ишеген атлап керде. Ак мәрмәрдән түшәлгән чиста идәннәренә басканда, гөмбәз түшәмнәр астында аяк тавышларының кайтаваз булып тонык яңгырауына, бүлмәләрнең зурлыгына, биеклегенә игътибар итте. Бүтән буыннарыннан әллә нинди үзе дә аңламаган сискәнүгә охшаш бер хис тибрәлеп узды. Шушы мизгелдә үзенең кире кайтарып булгысыз гаять җаваплы һәм хәл иткеч адым ясаганын аңлаудан ул үзе дә бер йомарлам сеңергә әйләнгән иде. Кол Шәриф бүлмә түрендәге биек аркалы йомшак урындыкка барып утырды, кул изәп, янына Александрны чакырды, каршында урын күрсәтте. Я, тыңлыйм, углым, барысында бәйнә-бәйнә сөйлә. Белкеварның әле һаманда зиһене таркау. Төнге манарада кичергәннәрен кабат-кабат миннән үткәрә. Аларны билгеле бер тәртипкә салып аңларга, яшерен серләргә төшенергә тырыша иде. Дисбе никадәр генә ачык күрсәтмәсен, аның әле һаман ышанып җитәсе килми. Җәннәттәй патшалык бакчаларының көлгә әйләнәчәген күз алдына китерә алмый иде. Булмас. Булырга тиеш түгел. Теш тырнагың белән юл куймау чарасын эзләргә кирәк. Башка әмәл юк. Дөресен әйтергә кирәк. Урыс кавымындагы егетнең каршына килеп ягылуында үзенчәлекле фал күрде Кол Шәриф. Бу үзе үк тагын бер кат афәтнең кай яктан янаганына
ишарә сыман тоелды. Менә шуңа күрә дә аны тыңларга, бөтен нечкәлекләре белән егетнең эш серләренә төшенергә теләде дә. «Я, тыңлыйм, углым», дип кабатлады ул арыган тавыш белән. «Ни өчен сиңа мөселманлыкка күчәргә кирәк? Мин гашыйк булдым, имам хатип». «Шул гынамы? Мөселманлыкның монда ни катнашы бар?» «Мәхшукам мөселман затыннан. Казан кызы, имам хатип. Мөселманлыкка чыкмасам, мин аны ике колагымны күрмәгәндәй мәңге күрә алмаячакмын. Ата-аналары шулай диде». Кол Шәриф егетнең үзенә шанып, кискен һәм ашыгып сөйләвенә мыек астыннан гына елмаеп куйды. Их, яшьлек, яшьлек. Ул чакта барысы да ничек җиңел тоела. Һәм мәхәббәт кыйссасын тыңларга әзерләнде. Бөтен нечкәлеген вә асыл сәбәпләрен белмичә хәл итә торган мәсьәлә түгел иде бу. И киң күңелле укучым, шуны да белеп тор. Без тасвирлап яткан бу заманнарда Казан дәүләтендә адәм баласы хөсетлекне белми иде. Күзгә карап астан пычак белән кисү юк иде. Хәйлә мәкер вә астыртынлык бик сирәк затларның гына коралы булып, алар иң бузык, фасык адәмнәр исәпләнер. Кылганнарының язык икәнлеген күпләр белеп торыр вә һәм дә алардан котылу чарасын күрер иде. Хәтта ки улуг мәмләкәтләрнең хөкемдарлары кайсы да булса патшалыкка сугыш ачарга җыенса, алдан шапкыннарын җибәреп, «Өстеңә фәлән меңлек яу илә киләм» диеп хәбәр җиткерер иде. Гомер дигән кимәгә утырып бәхри җиһанга сәяхәткә чыккан мәхшук каһарманыбыз, күңеле кирләнмәгән, улуг диңгезнең су асты агымнарын вә җәһаләтен әлегә белмәгән бүз углан Александр Кол Шәриф хәзрәткә үзенең башыннан кичкәннәрне, барча серләрен нәкъ Казанча түкми-чәчми сөйләде дә бирде. «Әйе, үтә дә четерекле хәлдә икәнсең», дип куйды Кол Шәриф Саньканы тыңлап бетергәч. «Әмма сөалем бар. Казан каласында укымышлы кешеләр, мәсҗидләр бихисап. Нилектән нәкъ менә минем янга киләсе иттең?» «Мин булдым инде, күпләр янында булдым. Тик берсе дә хәйр фатихасын бирмәде. Синең яныңа барырга киңәш иттеләр. Мәмләкәттә мондый эшкә тик Кол Шәриф хәзрәтләре генә рөхсәт бирә ала диделәр». «Бәлки, хак әйткәннәрдер. Ләкин син мөселманлыкның нәрсә икәнен ачык беләсеңме? Күз алдына китерәсеңме соң?» «Христиан дине кебектер инде», дип куйды бер катлыгын әйтеп Санька. «Ай-һай, җиңел уйлыйсың, углым. Җир йөзендәге бар кавемнәрне яраткан, юктан бар иткән Аллаһ Тәгалә бер булса да, аңа табыну, инану, үзеңне рәхимле һәм мәрхәмәтле шәфкать иясе бөек Алланың җирдәге бәндәсе һәм илчесе итеп тою, шуңа ышанып яшәү бөтенләй башка нәрсә. Мөселманлык дөньялыкта тәнне җаннан аерып карамый. Тән белән җан берлеге исламның беренче һәм иң төп кануннарыннан. Иманы саф кешенең тәне дә чиста, пак булырга тиеш, угылым. Көнгә 5 намаз фарыз. Һәр намаз алдыннан тәнеңне сафландыру фарыз. Гақлың, хулкың, фигылең дә, тәнең дә, гәүрәтең дә чиста булсын. Син буларны кабул кыласыңмы? Гақлың кылашлый аламы? Уйла». «Кабул кылам, имам хатип. Аңлармын. Тик хәйр фатихагызны гына бирегез». «Ашыккан ашка пешкән диләр бездә. Сабыр ит. Иң әүвәл тыңлап бетер. Өлкәннәр сүзен бүлдерми колак салырга өйрәнү дә ислам кануннарының берседер». Кол Шәриф үзе дә белми, нигәдер күңелендә бу егеткә ярдәм итәсе килү теләге уянды. Шул ук вакытта аның ашыгуына, ни эшләргә белми үрсәләнүенә аз гына үртәлә дә кебек. Уй хисләре капма-каршы ике якка бөрләнде. Егетнең каударланып, ашыгып, ашкынып сөйләнүе, мәхәббәте хакына бөтен нәрсәдән ваз кичәргә әзерлеге сокландыра һәм әллә нишләп бераз шикләндерә дә иде. Җете кызыл тиз уңа диләр түгелме? Мөселманлыкка күчү җиңел генә эшләнми, дип дәвам итте ул.
Син инде тормышыңның бер өлешен яшәгән, балих булган. Үзең өчен үзең җавап бирер кеше. Адам баласы бер юлы 3 халәттә яши. Үткәнендә, бүгенгесендә, киләчәгендә. Үткәнеңне хәтерләү белү, бүгенгесен намусыңа, вөҗүдеңә, калбеңә хилафлык китермичә үтү фарыз. Киләчәгең шулардан укмашыр. Әмма шунысын да бел. Телисеңме, теләмисеңме, үткәнең инде киләчәгеңә юл сабып куйган. Беркем дә узган гомерен, кылган гамәлен сызып ташлый алмый. Син күрәм, бер силтәнү белән үткәнеңнән баш тартырга җыенасың. Тормышыңны яңа сыйфатта башлый алуыңа ышанычың бармы? Ныкмы? Үкенмәссеңме? Юк, имам хатиб, үкенмәм. Мин бик озак уйландым, газаплы төннәр кичердем, анык беләм. Гөлйөземнән башка миңа тормыш юк. Ул булмаса, яшәүнең мәгънәсе калмый. Үземә кул салыйммыни соң инде? Башка чарам юк. Яхшы. Хуп. Мин сиңа мөселманлыкка күчәргә фатиха бирдем ди. Син шәкертләр янына утырып, ислам дугаларын өйрәнергә, аның кануннарының, шәригатьнең серләренә төшенергә, сабак укырга ризамы? Шунсыз мөселман була алмый. Риза, мең риза, изге кол шәриф. Хәзрәтнең тавышына тимер чыңы керде. Егетнең күзенә туп-туры карап, кырыс итеп сорады. Эй, син, урыс угылы урыс, мөселманлыкка күчеп, якыннарыңа, ата-анаңа, кавемеңә хыянәт кылганыңны беләсеңме? Саньканың битеннән куе кызыллык, җете зәңгәр күзләреннән кара күләгә йөгереп узды. Ләкин бик азга гына кызыллык кәгазь аклыгы белән алышынды. Күзләрендә тәвәккәллек ышкыннары биеште. Беләм, дип пышылдады ул. Әмма кабатлап әйтәм, Гөлйөзем хакына мин хәтта тормышымнан ваз кичәргә дәзермен. Соңрак ата-аналарым мине аңлар, кичерерләр дип беләм. Ансы шулай. Ата-ана бәлки гафу итәр дә, дип үз алдына әйткәндәй пышылдап куйды Кол Шәриф. Тагын бер сөалемә җавап бир. Синең бу адымыңны мәхшукаң беләме? Аның ризалыгын алдыңмы? Ул ни ди? Соңыннан үкенмәссеңме? Юк, изге имам хатип, ул белә, риза, башка чарабыз юк, бердән-бер өметебез шушы. Һәм Санька киселгән агачтай Кол Шәриф каршына ауды. Калтыранган кулларына таянып, аның итеген үбәргә шуыша башлады. Бер туктаусыз сөйләнде дә сөйләнде. Ашы яшьләре идәнгә тамды. Зинһар, изге имам хатип, зинһарлап сорыйм, бәхетебезне кисмә, мәңгегә бурычлы булырмын, акчам күп минем. Мөселманлыкны сатып алмыйлар, диде кырыс тавыш. Тор, егет кешегә җирдә аунау түбәнлек, горур затлары гына тиң күреп сөйләшергә лаек. Мотлак мондый гамәлеңне килештермим. Санька үзенә чыгарыласы хөкемне көтеп таштай катып калды. Хәзер менә шушы мизгелдә аның язмышы хәл ителә. Я барысын да кисеп, үзеп, өметне тамыры белән йолкып аталар, я җир фәрештәсенә тиң затка дәгъва кылырлык хукук бирәләр. Һәммәсе дә шушы улпат һәм изге кеше кулында. Кол Шәриф кулындагы дисбе төймәләрен тарта-тарта тирән уйга чумды. Аның тагын зиһене чуалды. Галәм агышының серләренә күз салган изге бер көндә вак мәшәкатьләр белән чуаласы, улуг фикерләреннән аерыласы килмиде. Икенче яктан күңелен шик корты кимерә. Беренче очраган кеше урыс кавеменнән булса, юраганым юш килер дигән иде. Хәзер үзе үк шул кешене мөселманга әйләндерергә, фатиха бирергә җыена түгелме соң? Моның күрәзәлеккә бер зыян зәураты булмасмы? Санька үзен оныттылар дип уйлады күрәсең. Сак кына тамак кырып куйды. Кол Шәриф исә тирән сулап егеткә янә тагын бер сорау бирде. Мөселманлыкка чыккач,
Сүннәткә утыртылырга тиешлегеңне беләсеңме? Санька тагын бурлаттай кызарынды, ләкин үзен бик тиз кулга алды һәм ашыгып җавап кайтарды. Беләм, изге имам хатип, беләм, һәм ризамын. Балих булганнарны, ягъни җиткән егетләрне сүннәткә утырту гаять авыр. Гомерлек хастага әйләнүең бар. Шуңа да ризамы? Риза, имам хатип. Мин бер кемне дә гаепләмәячәкмен. Тәңрем ни язган булса, шуңа күнәрмен. Христиан динендәгеләрне мөселманлыкка күндерүдән тыелып яшәгән, моны дин әһелләренең барчасына канун итеп дүндергән Кол Шәриф бу егеткә ташлама ясарга карар бирде. Ике мәхшук җанның Ләйлә илә Мәҗнүн мисалындагы газапларын ул йөрәгеннән үткәргән. Аларга ничек тә изгелек кылырга тели иде. Гызырлап килгән Алла бәндәсенә күрсәткән бер изгелек кайчанда булса уны белән үзеңә кайтыр, диләр акылияләре. Бәлки бу егетнең кылган дугалары да җирдә асылынып калмас, күккә барып ирешер. Барысы да бер Аллаһ кулында. Һәм ул алдындагы намазлыкка ишарәләде. Санька кичкенә келәмгә тезләнеп басты да, муйнындагы тәрене йолкып алды. Аны бер читкә атмакчы иде. Кол Шәрифнең шелтәле карашын күреп, тиз генә кесәсенә тыкты һәм башын иеп хәрәкәтсез калды. Бу аның «Мин синең ихтыярыңда, имам хатип» дигәнне аңлата. Тулысынча аңа буйсынуын белгертә иде. Кол Шәриф исә аның баш өстенә яшел сәхтиян тышлы Коръән каләме шәрифне куеп, тантаналы тавыш белән акрын гына көйләп, изге дуга сүзләрен укырга кереште. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка настағин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал лазина анғамта алейхим. Гайрил мағдуби алейхим ва ладдалин. Мәрхәмәтле рәхимле Аллаһ исеме берлән. Моннан кире синең атың Сәйид булыр. Сәйид Сәлим углы. Аңладыңмы? Хәтереңә сеңдердеңме, углым? Әйе, имам хатип, мин Сәйид Сәлим углы, мөселман өммәтендәге затмын. Бөек Аллаһының җирдәге бәндәсе. Яхшы. Инде бергәләп гыйбадәт кылыйк. Минем арттан кабатлап барырсың. И мәрхәмәтле рәхимле Аллаһ. Сәйид Кол Шәриф хәзрәт артыннан тылсымлы сүзләрне кабатларга кереште. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Сиңа гына ярдәм сорап сыйынабыз. Безне туры юлга күндер. Адашкан һәм ачуыңны казанганнар юлыннан түгел, изгелегеңә лаек кешеләр юлыннан атлап. Гыйбадәтне тамамлап, битләрен сыпырып куйдылар. Кол Шәриф егеткә торырга ишарәләде һәм гаять авыр бер эш башкарган кешедәй җиңел сулап, үгет насихат вәгазь сүзләрен тизергә кереште. Мин кулымнан килгәнне эшләдем, Сәйид Сәлим углы. Инде калганнары барысы да үз ихтыярыңда. Хак мөселман буласыңмы? Әллә христиан да, мөселман да булмыйча, урталыктагы бер имансыз затка әйләнәсеңме? Барысы да үзеңә тапшырыла. Әмма мин сиңа ышанам, углым. Шуңа тәвәккәлләдем дә. Аллаһ Тәгалә мәхшукаң белән кушылырга, бер-берегезне сөеп, кадерегезне белеп яшәргә ярдәм итсен. Мөхәббәтеңнең кайнарлыгын, йөрәгеңнең тугрылыгын, сафлыгын аңладым дип беләм. Җифетеңә гадел, тугры һәм хәләл ир бул. Җәмәгатең исә сине аңлап, зурлап тормыш кичерүче хатын булсын. Амин. Кол Шәриф дугасын укып бетерде һәм алдындагы кагаз кисәгенә нәрсәдер язарга тотынды. Каурый каләмен читкә куеп язганына өстәлдәге кечкенә көмеш савыттан вак ком сипте, аны өреп төшереп, ягъни караны киптереп Сәйидкә сузды. Монда мин гыйльме тиб әһелләренә бер-ике кәлимә сүз юлладым. Теләгеңә каршы килмәсләр. Уйлаганыңны озакка сузмый гамәлгә ашыру фарыз. Я, тәвәккәллә углым. Казан каласында мәхәллә саен аерым табиб булып, алар сырхауларны җәмәгать акчасына тотылучы хастаханәләрдә дә, өйләрендә дә карыйлар. Кирәксә хастаханәгә алып та давалыйлар икән. Аларның күбесе табиб кына түгел, гыйльме симия ва гыйльме кимиядән дә хәбәрдар, фәннәрнең башка тармакларыннан да шактый мәгълүматлы, белемле адамнар икән.
Буларны Сәйитнең инде Угличта чакта ук ишеткәне бар. Галим-галама арасында гына түгел, сәүдәгәрләр таифасында да Казан акыл ияләренең абруе шактый югары куеп сөйләнелә иде. Үзенә кирәкле хастаханәне Сәйит бик тиз тапты. Гөлйөземне эзләп, аны бер күрергә зар интизар булып, зарыгып Казан урамнарын айкап йөрү әрәм үтмәгән. Ул үрмәкүч пәрәвезе җепселләре шикелле тормакланып, шәбәләнеп беткән күп санлы тыкрык вә урамнарның кайсы кая илтүен, кайда ни нәрсә барлыгын шактый ук яхшы абайлый башлаган икән. Имче табиб бик кырыслардан иде булса кирәк. Ул Сәйитнең гызырын тыңлап бетерер-бетермәс йөзен чытып куйды. Һәм кире кайтарып сорамаслык итеп, кыска гына җавап та кайтарды. Юкка йөрисең, оглым. Бер ни белән дә ярдәм итә алмыйм. Без балих адәмнәрне сөннәткә утыртмыйбыз. Нәкъ 10 елга соңлагансың. Сәйит үзенең улуг ялгыш җибәрүен шунда гына аңлап алды. Кул Шәриф хәзрәтләр дә нәкъ шулай дигән иде ич. Һәм тизрәк хатасын төзәтергә ашыкты. Мин Кул Шәриф хәзрәтләрнең мәктубын алып килдем. Аның фатихасы белән. Галим-галама арасында абруе шексез улуг затның исемен ишетүгә, табибның йөзендәге кырыслыкны кул белән сыпырып аттылармыни. Ул түбәнчелек белән баш иде, йөзенә елмаю, канәгатьлек һәм басынкы итәгать билгесе кунды. Нигә башта ук әйтмәдең аны? Дип шелтәләп куйды ул. Мәктубны күрсәтүдән башларга кирәк иде. Сәйит кадерле язу кисәген табибка сузды да, аның хөкемен көтеп тын калды. Хәзер менә тагын аның тормышында мөһим бер үзгәреш булачак. Аны Углич белән туганнары, ата-анасы һәм гомумән үз кавымы белән тоташтырып торучы тагын бер кыл үзеләчәк. Артка юл юк. Аның бу уйларын сизгәндәй табиб хатны укып бетерде дә, Сәйитнең күзләренә туп-туры текәлеп карады. Һәм барысында хәл иткән кешеләрчә кистереп сорады. Соңыннан үкенмәссеңме? Юк, табиб әфәнде, үкенмәм. Никадәр тизрәк хәл итсәк, минем өчен шул кадәр яхшырак. Мин барысында уйладым инде. Хоп, анысы үз иркеңдә. Әмма хәл иткеч адым ясаганчы, мин тагын бер кат уйлап карарга киңәш итәр идем. Безнең казанлылар 7 кат үлчә, 1 кат кис дип әйтергә ярата. Бу сиңа ефәк билбауның очын кисеп ташлау гына түгел, дип көлемсерәп куйды табиб. Жан җире белән эш итәсе. Аның әле һаман Сәйитне уеннан кире кайтарасы килгәне сизелә. Шуңадыр ахры төртмәләрәк итеп сөйләргә тели иде кебек. Юк, табиб әфәнде, уемнан кире кайтмыйм. 7 генә түгел, 1000 кат үлчәдем мин. Синең катка да үз ихтиярым, үз теләгем белән килдем. Мин мөселман затыннан, хак дингә үзем теләп күчүчеләрдән. Атым Сәйит, атам Сәлим булыр. Мин бар нәрсәмнең хак мөселманнарча булуын телим. Зинһар сузмыйк, әҗереннән тормам. Ай-һай, энем, борчакны тиз куырмакчысың. Яхшы, мин сине сынап бактым. Инде сынауны үттем дип исәплә. Калганы безнең карамакта. Мин әйткәндә ятарсың, мин әйткәндә торырсың. Ризамы? Бер сүзсез ризамын. Ни әйтсәң шул булыр, табиб әфәнде. Мин әзер. Табибның ни өчен алай әйткәнлеген, аның нәрсәне күздә тотканлыгын Сәйит 3 көннән соң гына төшенер. Әлегә ул үзенең тәнен вә җанын тулаем шушы имче табиб кулына бөтенләйе белән тапшырганлыгын аңлап бетерми иде. Имче табиб исә ашыкмый гына урыныннан күтәрелде дә, Сәйитне үз артыннан иярергә чакырды. Кулы белән күрше бүлмә ишегенә күрсәтте. Хәерле сәгатьтә. Тар тәрәзәләрдән төшкән сүрән яктылыкка күзләре еләшкәч, Сәйит диварның буеннан-буена сузылган өстәлләрдә, әллә ничәшәр катлы киштәләрдә эреле-ваклы төрле шешәләр, кувшиннар, йодрык хәтледән алып 2шәр чиләк сыешлыга кадәр балчык шүлмәкләр күреп, хәйран ва вайран калды. Имән өрлекләрдәге кадакларга бәйләм-бәйләм төрле үләннәр, яфраклар, чәчәкләр, сиберг итеп бәйләнгән юкә, имән вә каен ботаклары, тагын ул танып бетермәгән әллә нинди башка үсемлекләр, киптерелгән тамырлар асылган иде. Төрле зурлыктагы җамаяклардан нә мәгълүм җимешләр, он хәленә китереп тарттырылган, төйлгән үлән вагы, чәчәк бөреләре иде. Иң куркытканы почмактагы адәм сөякләре булды. Ул тәне ите булмаса да, бөтен буена торып баскан, һәм Сәйиткә карап тешләрен ыржайта сыман тоелып китте. Сихерче өненә эләктем ахры, дип уйлап куярга өлгерде ул.
Кайчандыр ишеткән куркыныч әкиятләрдәге мәкерле, усал сихерчеләр, тылсымчылар исенә төште. Тәне чымырдап куйды. Ләкин чигенергә соң иде инде. Хәер, ул биредә үзенә начар гамәл кылынмасына чын күңелдән ышана. Кол Шәриф хәзрәтенең аңа карата игелегенә иманы камил иде. Андый затлар күрә торып кешене явыз сихерче кулына бирмәс. Бу акылга сыймас эш булыр иде. Аннан соң йөзе җыерчыкланып бетсә дә, күзләреннән яшьләрчә нур бөркелгән бу имче карт аңа яманлык кылмас. Имче табиб исә Сәйиткә ишек катыннан урын күрсәтте дә, аны бөтенләй оныткандай үз эшенә кереште. Өстәлдән нәни генә ак керәч савыт алды, аңа пыяла шешәчекләрдән онга охшаш берничә төрле матдә салды. Аларны бармагы белән аралаштырып карады, кечкенә генә тукмак белән бик тырышып тагын бер кат изде дә савытны Сәйиткә сузды. Менә, шушыны аз-азлап кына тел астыңа сал. Гәүдәңне тоймый башлагач, тәнеңдә ошып китәрдәй җиңеллек тойгач, туктарсың, диде ул серле тавыш белән. Калганын үзебез башкарырбыз. Я, тәвәккәллә. Сәйит әшкелтем онның ашысыннан башта йөзен чытып куйган иде. Тора-бара бүтән бетте. Бүтән буыннарына рәхәт бер җиңеллек таралды. Кулларын канат итеп җилпеп зәңгәр күкләргә күтәреләсе, ак кошлар белән ярышып очасы, мендәрдәй кабарынкы болытларга шумы буйнисы, мәтәлчек атынасы килә башлады. Ул үзенең тәнен тоймый, гүяки мамыктай җиңел, өрсәң ошып китәрлек бер каурыйга әйләнгән иде. Табиб әйткән чиккә җиттем. Башка капмаска кирәк, бу сихерле онның касафәте тия күрмәсен, дип уйлап куйды ул. Һәм күзләрен йомып, тәнен чолгаган изрәткеч рәхәтлеккә бирелде. Башындагы уй-фикерләр бер-берсенә ялганып, җирдән өйрмә суырып алган тузан бөртекләрдәй зыр-зыр килеп әйләнергә, бөтерлергә тотынды. Мин моны бердән берем мәхәббәтем хакына эшлим. Барысы да яхшы әле. 100 бәлиш акчам бар, тормыш корырбыз. Әгәр җир йөзендә Гөлйөзем атлы кыз юк икән, миңа җирдә яшәп торуның да мәгънәсе юктыр. Я Тәңрем, Тәңрем, ярдәмеңнән ташлама. Күрше бүлмәдән табиб ярдәмчесе чыкканын, үзен ипләп кенә икенче хөҗрәгә күчергәннәрен, ятакка китереп салганнарын ул инде сизми иде. Барысы да аксыл томанга төренеп юкка чыкты. Сәйит моңарчы бер дә татымаган тирән һәм татлы йокыга талды. Ул имеш ниндидер сихерле бер дөньяда йөзә. Су дисәң су түгел, күк дисәң күк түгел. Идел өстендәге вак томандай сыйык та, үтә күренмәле дә бер җисем. Тәнендәге җиңеллек аңа барча дөньядан өскә күтәрелергә, канат кагып очарга, әле күптән түгел генә булып үткән вакыйгаларны ерактан торып, чит кеше күзләре белән күзәтергә мөмкинлек бирә имеш. Ә вакыйгалар шул кадәр тыгыз һәм шул кадәр тиз агылалар, кеше зихене дә өлгерергә, җитешеп барырга мөмкин түгел икән. Ләкин аларда бер эзлеклелек юк иде әле. Менә ниндидер бер яшь баһадир егет Идел төбенә китте, капчыкны тишеп суга шумды, ярыминкәдә көймәләргә бодай төяде, Кабан күле ярында җир фәрештәсенә тап булды. Ни аяныч, аның кулыннан ул кызны йолкып алып киттеләр. И бишара, ничекләр генә түзәр инде. Менә бер сәләмә киемле егет урман юлыннан бара, аркасында биштәр, кулында кәкре таяк. Шу, тукта. Бик тә үтә дә таныш нинди егет соң бу? Кайдадыр күргәне, аралашканы бар ич. Күкләрдән моны күзәтеп торган Сәйит шак катты. Сәләмә киемле баһадир сынлы чибәр егет ул үзе икән ләбаса. Әле генә бер-берсенә бәйләнмәгән чуалчык вакыйгалар кай арада билгеле бер тәртипкә тезелделәр дә, салмак елга агымыдай киң ярларны тутырып акрын гына ага башладылар. Күз алдында соңгы көннәрдә күреп танышкан, ярдәм кулы сузган яисә кабахәтлек кылган затларның сурәтләре яңара башлады. Алар сөйлиләр дә сөйлиләр. Сүзләре колакка кирип тә тормыйча, баш миенең үзәгендә яңгырый. Шунда язылып кала, имеш. Яхшы хөллә, сәхтиян читек кигән мәхәббәт бер зат пәйда булды. Бакты, шак катты. Бу Казан сәүдәгәрләренең иң абруйлыларыннан Әҗем ага иде.
Әҗем ага. Карт балыкчы җибәргән кешене кире бурыр хәлем юк. Мин дә синең шикелле үк аңа гомерем белән бурычлымын. Мәгъшукаң илә кавышуда үзеңне ирләрчә тота алсаң, сәүдә юлында, тормыш коруда ярдәмемнән ташламам. Бер игелек кешене 1000 бәладән йолыр ди. Тыңла, бер кыйсса сөйлим. Борынгы мәмләкәтләрнең берсендә яшәгән ди бер хөкемдар. Саилчеләрне теләнеп гомер сөрүчеләрне бер дә аямаган, сөймәгән. Фәрман игълан иткән бу. Кем дә кем саилчегә хәер бирә, белеп торсын, ике кулы да төбеннән үк кисеп алыначак. Халык бик курыккан. Бер кем дә хәерчеләргә, теләнчеләргә, мохтаҗларга якты йөз күрсәтми икән. Аларга ярдәм итү генә түгел, хәтта шитләтеп уза башлаганнар имеш. Шушы мәмләкәттә яшәгән ди бер гүзәл кыз. Көннәрдән бер көнне моның янына хәерче бер әдәм килеп керә, сорый. 3 көн инде авызыма ризык капканым юк. Ярдәм итсәнә, ди. Кыз әйтә, мин сиңа ничек ярдәм күрсәтим? Патша хәзрәтләре сизсә, ике кулымны да төбеннән үк кисеп атачаклар. Аллаһ хакы өчен сорыйм, зинһар бирсәнә бер ризык. Рәхимле Аллаһ онытмас, ул үзеңә ярдәм итәр. Шулай дип гызырләп сорагач, кыз аны бик кызганган да, ике кулына ике көлшә тоттырган. Бу хәбәр көне сәгате белән хөкемдарга барып та җиткән. Кызны чакыртып, ике кулында кисеп атарга боерган. Бер заман патшаның өйләнәсе килә башлый. Әнисенә әйтә: "И анам, миңа мәрхәмәтле, кеше хәленә керә белүче җефет кирәк. Аны кайдан табыйм?" Анасы әйтә: "Бездән ерак түгел нәкъ шундый бер кыз бар. Шуннан да яхшысы табылмас", ди. Тик аның ике кулы да юк. Аны күрергә телим, яныма китерсәгезче, ди патша. Кызны китерәләр. Бик гүзәл икән. Бер бите ай, бер бите кояш, ди. Патшаның шунда ук аны үзенеке итәсе килә. Никах укытып, зифаф кичәсен үткәреп тә куялар. Айлар үтә. Озакламый бу хатын айда йөзле угыл бала таба. Моннан патшаның бүтән хатыннары көнләшә башлый. Чөнки патша моны бик якын итә. Хисетлекләренә, көнләшүләренә чыдый алмый, патшага хат язып җибәрәләр. Кулсыз хатының зиначы, сиңа хыянәт итә дип. Хөкемдар хатынны угылы белән бергә кеше яшәми торган далага илтеп ташларга әмер бирә. Хатын мискин, бичара, нишләсен? Аглап-иглап дала буйлап китә инде. Бик ишәсе килә. Күрә алдында мул сулы инеш агып ята. Агым уртасына кереп, иелеп эчә башлауга, муенына аскан биләүдән баласы төшеп тә китә. Бичара хатын элеккедән дә ныграк еларга, урып кычкырырга тотына. Шул вакыт карый, яр буеннан айда йөзле ике адәм үтеп бара. Сорыйлар: "Ник елыйсың?" "Муенындагы биләүдә углым бар иде, суга төшеп китте", ди бу. "Телисеңме, без аны табып бирәбез? Аллаһ хакы өчен үтенеп сорыйм, ярдәм итегезсәнә", ди хатын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип, ай йөзле кешеләр судан баланы тартып чыгаралар. Ул куркырга да өлгермәгән имеш. Янә сорыйлар: "Телисеңме, Аллаһ Тәгаләдән кулларыңны кире кайтаруны ялварабыз". Ул мискинә нишләсен? "Телим", дип җавап бирә инде. Тегеләр гыйбадәт кылуга хатынның куллары үсеп чыга. Хәтта элеккеләреннән дә матуррак имеш. Шуннан теге адәмнәр тагын әйтәләр: "Син безнең кем икәнебезне беләсеңме?" Бичара: "Белмим, белсә бер Алла беләдер", дип җавап бирә. Шуннан ай йөзле кешеләр әйтә: "Алайсаң белеп тор, без син кайчандыр саилчегә биргән ике көлшә булырбыз", диләр. Хәерең ике кулсыз калуга сәбәп булган иде. Инде рәхимле вә шәфкатьле Аллаһ Тәгалә аларны сиңа кире кайтарды. Әҗем картны кара мыеклы, зур йылтыр күзле, гаскәриләр киемендәге чибәр егет сурәте алыштырды. Аның янында сары чәчле, шабаталы, сәләмә киемле икенче берсе пәйда булды. Шәһид. Мыеклы чибәр егет әйтте: "Син кем? Каян киләсең? Кая юл тотасың?" "Мин карт балыкчы яныннан киләм, Казанга барышым. Үзем урыс сәүдәгәрләре кавымыннан, исемем Александр." Сәйид күреп торды. Санька гаскәри киемледән бераз шикләнә, андый-мондый зыян салмагай дип шөбһәләнә иде. Гаскәри исә моны сизде, елмаеп җавап бирде: "Курыкма, Казан мәмләкәте сәүдәгәрләрне хуплый, без сиңа зыян китермәбез. Балыкчы карт юнсез адәмнәрне безгә юлламый. Инде минем дә кемлегемне бел. Тоткавыл шәһид булырмын. Кулдан килгән ярдәмне күрсәтербез." Сәйид күрде, аңлады.
Шәһит тә Санька да бер-берсен яраттылар. Күңелләрендә «Мин шушы егет белән дус булсамчы» дигән теләк уянды. Бу сыннары, килеш-килбәтләре вә фикер сөрешләре дә бер-берсенә бик йогышлы иде. Сәләмә киемнән булса да, Саньканың йөзендә үз-үзен тотышында затлы нәсел баласы икәне күзгә ташланыр иде. Тагын икенче сурәт килеп чыкты. Бер төркем атлылар тыныч кына гәпләшеп урман юлыннан юырттыра. Алда Шәһит янында бурлы айгыр өстендә Санька бара имеш. Казан җирендә тапкан беренче дустына куанып, бәхет кышы тоткандай сөенеп бара. Мондый дус егетләр барында инде беркем дә куркыныч түгел. Гөлйөземне кем урлаганын да, аңа ни нәрсә булганын да тиз белеп булыр. Шәһит шаяртып сөйләүчеләрдән түгел, тугры йөрәкле, үткен сүзле пәһлеван егет. Әйтте бит, ярдәмемнән ташламам диде. Озакламый Гөлйөземгә кул күтәргән җаһилләр алларында аунап гафу үтенер. Бары тик исән генә булсын, табик кына. Җиңелчә генә ат тыпырдый, әңгәмә җебе сүтелә дә сүтелә. Санька башыннан кичкәннәрне бәйнә-бәйнә сөйли. Шәһит тыңлый, игътибары вакыйга җебендә. Шул кызны минем кулымнан кара төндә йолкып алып киттеләр. Инде ни кылыйм, йөрәгем пара-пара тилгәләнә. Казанга ут йотып кайтып барам, диде Санька. Шәһитнең кара мыеклы, кара кашлы чибәр йөзеннән тагын да карарак күләгә йөгереп узды. Борылып сорады. Ул кызның аты нинди? Кайда аерылдыгыз? Кемнәр шулай рәнҗетте, диде. Ул гүзәлнең исеме Гөлйөземдер. Ярминкә җыенында атлылар алып китте. Кем икәннәрен дә белмәдем, диде Санька. Кинәт Шәһит атына камчы белән китереп урды. Алга ыргылды да борылышта күздән югалды. Аның артыннан иярергә омтылган Саньканы башка егетләр кычкырып туктатты. Кирәкми, барма, ул нишләгәнен үзе белә. Бираздан Шәһит аларга килеп кушылды. Йөзе кырыс, караңгы, кара күзләре сәер йылтырый иде. Санька янына килеп колагына әйтте. Әле генә дуслар идек, инде көндәшләр икәнебез ачыкланды. Бел, Гөлйөземне урлап китүче ул мин. Саньканың ирексездән читкә тайпылуын күргәч тагын әйтте. Курыкма, асла сиңа зыян китермәм. Гәрчә белеп торуың артык итмәс. Мин Казан мәмләкәтендәге 4 куәтле ыруның да иң куәтлесеннән, Ширин ыруыннан, Аксөяк Морза баласымын. Хәзер үк сәне бугаулап әсирлеккә сата алсам да, кулым күтәрелми. Гөлйөзем хакына тыйылып калам. Күрик, белик. Гөлйөзем безнең кайсыбызны сайлар? Аның хөкеменә бирелик. Ул кемне сайласа, ничек хәл итсә, шулай булыр. Казанга җиткән егетләр бүтән сүз алышмады. Атлылар төркеме Санькага үтергеч карашлар ташлады, әмма зарар салмады. Шәһит сүзе аларга канун иде. Гөлйөзем. Тагын яңа күренеш. Казан каласының һөнәрчән осталары алтын куллы зәргәрләр яши торган мәхәлләсендәге биек Ташпулат каршына бер төркем яшь атлылар килеп туктады. Акрын гына капка шакыдылар. Аны хезмәтче Хадим ачты. Аңа Гөлйөземне чакыр, зинһар чыксын, шикләнмәсен, аңа бер начарлык кылынмас, диделәр. Капка уентыгында зәгъфран сарылары ингән чибәр йөз күренде. Бу Саньканы шашып елар дәрәҗәгә китереп җиткергән пәри кызы Гөлйөзем иде. Ул җайдакларның әле берсенә, әле икенчесенә бакты, сагышлы йөзенә үзгәреш чыкмады. Кинәт ул сәләмә киемле сары чәчле егеткә карады. Авызын ушы белән каплап бер аваз бирде. Ах! Һәм аның гәүдәсе акрын гына җиргә чүгә башлады. Шәһитнең йөзен кара булыт каплады, әмма китмәде. Егетләренә ым какты. Тыңлаучан җайдаклар атларыннан сикереп төштеләр, ашу ташлар иснәтеп, кызны һушына китерделәр. Санька илә Шәһит каршына бастырдылар. Шәһит әйтте: "И җанымның бердән-бире, тыңла да хәл ит. Каршыңда 2 көндәш торабыз. Кайсыбызны үзеңә тиң күреп кабул кыласың? Барысы да синең кулда. Хөкемеңә буйсынырбыз, сайла", диде. Гөлйөзем бер сүз дә әйтмәде. Ышынып, Санька янына килде дә кулыннан алды. Гафу сорагандай Шәһиткә карады. Шәһит барысын да аңлады. Камчы белән кунышына сукты, атына сикереп атланды. Җайдаклар тавышсыз тынсыз шаптырып китеп бардылар. Ерактан Шәһитнең тавышы ишетелде. "Дустым идең, көндәшем булдың. Инде бүтән арабызда бер ни калмады. Бүтән юлыма очрама, үкенерсең. Аллам сабырлык бирсен,
үземне тыя алмавым бар. Галиәкбәр абзый. Җирдәге гөнаһлы бәндәләрдән аерылып каядыр өскә югарыга күтәрелгән Саньканың җаны аңлады. Гөлйөземнең әтисе аның каршына ватылмас шикләвектәй каты мәсьәлә куйды. Бер кулы белән рөхсәтне бирде, икенчесе белән кисте. Бердән бер кызымның багалмамның җанга якын күңел җимешемнең теләгенә каршы килә алмыйм. Инде җанының яртысы итеп сине сайлаган икән, каршы килмим. Шул ук вакытта колагыңа киртлә. Минем кызым бары тик хак мөселманга гына тиң яр булачак. Башкасын белмим. Алга таба нишлисен үзең хәл ит. Сәйид Сәлим углы гәүдәсендә җиңеллек, каты арып йоклаганнан соң була торган рәхәтлек туеп, ятагыннан күтәрелде. Гаҗәпләнеп як-ягына каранды. Ул таныш түгел хөҗрәдә, ярым караңгы бинада бер үзе ята икән. Аның кыштырдаганын ишетеп булса кирәк, ишек ачылды, анда имче табибның йөзе пәйда булды. Я, оғылым, тордыңмы? Инде үзеңне ничек хис итәсең? Теләгәнең тормышка ашты. Хәзер син җаның белән генә түгел, тәнең белән дә хак мөселманга әйләндең. Шөкер, җәрәхәтең тиз төзәлде, диде. И изге имче табиб, ничек кенә рәхмәтләремне белдерим? Үлгәнче онытмам. Оҗмах ишеген ачучыларның берсе булдың. Мин әле генә җәннәт бакчаларында йөреп кайттым бугай. Аларны сөйләп тә аңлатып та бетерерлек түгел. Инде хәзер мин нишләргә тиеш? Анысы үз иркеңдә. Сораганың үтәлгән. Ни кылсаң да язмышың үз кулыңда, углым. Аллаһы Тәгалә куәт вә мәдәт бирсен. Син саф мөселман углы. Аллаһка тапшыр да теләгәнеңне үтәрергә кереш. Мин озак йокладыммы? Дип сорады Сәйид, тәрәзәдән былкыган кояш нурларын тоеп. Чөнки ул кергәндә көн кичкә авышкан иде инде. 3 көн 3 төн йокладың, углым. Үзеңне аяп, шундый дару биргән идек. Балих булганнарның гәүрәте үтә сизгер нәрсә. Зыян китермик дидек. Сәйиднең йөзенә куе кызыллык йөгерде. Йоклаган арада үзе белән ни кылганнарын аңлап алган иде ул. Әмма оялу хисе тиз үтте. Бүтән күңелен горурлык, шатлык, шушы изге күңелле затлар белән бер төрле булудан туган куаныч хисе биләп алды. Ярминкә төгәлләнер көннәрдә базар әһелләре Казанның иң бай һәм абруйлы сәүдәгәре әҗемне сары чәчле, җете зәңгәр күзле, әле юньләп мыек та чыгып өлгермәгән яшь бер сәүдәгәр белән күрделәр. Сер сыйдырыр кеше буларак, ул җаен тапты. Казан малтабарларына, һөнәрчән ил агаларына, ерактагы туганымның углының углы, Зәргәр Галиәкбәрнең кияве, сәүдә эшендә үзенә юл сапмакчы, дип таныштырды. Миңа ышангандай ышана аласыз, рибачы түгелмен, әмма Сәйид угланны минем канат астында дип исәпләрсез. Казан мәмләкәтенең базар әһелләре арасында яңа малтабар пәйда булды. Флүс Латифи. Хыянәт. Шомлы көннәр. И казанцы, сидящие в крепости, никакого врага не боялись. Даже если б все царства соседние на Казань поднялись общей силою, они взять не сумели бы города. Крепче же стен были люди казанские, всегда в битвах искусные, храбрые. Казан патшалыгы турындагы риваят. 20 ел Казан әсирлегендә булган билгесез урыс авторы. 16-нчы гасыр. 961 елның милади буенча 1552 елның җәе коры килде.
Язгы ташулар үтеп, җир өсте куе яшеллеккә күмелгәннән соң, ник бер яңгыр тамчысы төшсен дә, ник күк йөзендә бер болыт әсәре күренсен. Күтәрелеп килгән игеннәр сабагында саргая башлады. Сусыл үләнле болынлыклар корыды, агачларның яфраклары бөреште. Әмма ул гына түгел, казанлылар күңеленә шом салырлык башка сәбәпләр дә бар иде. Көн белән төн тигезләшеп, җәй шилләсенә якынлашып килгәндә, шәһәрдә имеш-мимешләр куерды. Алар вакытлар үтү белән кимеми генә түгел, киресенчә тагын да ишәеп, куркынычрак һәм дәһшәтлерәк яңа ваклыклар, төгәллекләр белән тулыланып, өйләргә генә сыешмыйча, тыкрыктан тыкрыкка, урамнан урамга күчтеләр. Кешеләр күңелендәге шомны тагын да куерта төштеләр. Баштарак аларның чынмы ялганмы икәнен диван әһелләреннән нә раслап, нә кире кагып бер фикер ишетү мөмкин булмады. Чөнки хаким затлар үзләре дә төгәл белеп бетерми һәм кирәксез сүзләрнең зыян гына китерүеннән шикләнәләр иде күрәсең. Һәм ниһаять, көннәрдән бер көнне Шуан тишелде. Атын ак күбеккә батырып куалаган шапкын морзаның Казан капкасыннан атылып керүенә шаһдавыллар гына түгел, шаһид булган дистәләрчә казанлылар да сәерсенеп, тел шартлатып карап калган иде. Мәскәү кенәзенә хезмәткә күчкән, хыянәтче дип исәпләнелгән әһле Казан тарафыннан ләгънәтләнгән морзаның каравыл башына ниндидер кәгазь күрсәтеп, колагына пышылдап, җай гына үтүе тагын әллә нинди имеш-мимешләр чыгуга сәбәп булды. Шапкын морза тирләгән атын яндырудан да шикләнмичә, уңлы-суллы камчылап кала урамнарыннан туп-туры хан сараена юнәлде. Аны шыгауллар туктатмады. Нәрсәләр сөйләгәндер, нәрсәдән хәбәр җиткергәндер, анысы шәһәр халкына нә мәгълүм. Әмма ул кайтканнан соң ярты көндә узмады, шәһәр гыш килде. Мәскәүдә гаскәр туплыйлар, Казан өстенә киләселәр ди. Хыянәтче шаһ Гали яшь Иванның сары гаскәре имеш. Казанлылардан канлы үч алачакмын дигән. Иванга тугрылыкка ант ишкән Зыбанидан ни көтәсең? Корылыклы елның ачлык белән янавыннан шөбһәләнеп яшәгән шәһәр халкы якын тирә авыллар өстендә икенче, тагы да куркынычрак, имәнчерәк афәтнең аяусыз күләгәсе пәйда булды. Сәүдәнең, базарның рәте китте. Малтабарлар ашлыкка бәяне күтәрде, аның артыннан башка малларның да хакы күзгә күренеп үсте. Казан диварлары эчендә генә бикләнеп калмаган шомлы хәбәрләр саладан калага, каладан салага күчә-күчә мәмләкәтнең ерак шикләренә барып җитте. Аларны үтеп чыкты. Артык сак һәм кирәксез тәвәккәллектән шикләнгән базарчылар Казанны әйләнебрәк узу җаен карый башлады. Идел боздан ачылып, беренче кимә карваннары килүгә үк бураларындагы ашлыгын озатып өлгергән Сәйид сәүдәгәр ярык тагарак янында утырды да калды. Иван белән агасы Василийның кисәтүен санга сукмавы сәбәп булдымы? Еллар иминлегенә ышанычы артык зур идеме? Әмма сәясәттән читтәрәк торырга тырышкан алып сатарыбыз быел алдатты. Бар малын ашыгып сатып җибәрүе белән шактый зыян күрде. Хәер, ул аңа артык борчылмый. Калган кадәресе гаиләсенә әле берничә ел кытлык күрми яшәргә җитәрлек. Алла теләсә, башка төр мал-туар белән дә остагына көн күрер җае бар. Аны башкасы борчый, башка уйлар җанын кимерә. Сәйид базарга чыкмас булды, үз эшенә бикләнде. Шәһәр хәлләрен, дөнья хәбәрләрен хәзер улы, сәүдә тукталгач үз ирегендә калган Җәгъфәр алып кайта. Хәбәрләр исә берсеннән-берсе шомлырак, хәвефлерәк. Күңелдә бөрелгән өмет ушак кузы күк пыскый башларга да өлгерми, яңа хәбәр аны пранзаран китереп ташлый. Юк, Казан өстенә моңарчы күрелмәгән олы яу килгәндә, Кырым йорт ярдәмсез калдырмас, солтан күз йомып тормас, диделәр. Сәйид тә моңа ышана. Элекке еллардагыча урыс Казанга килеп җиткәнче үк таркалып качар дип өметләнә иде. Җәгъфәр хәбәрләрне ташый да ташый. Егетнең йөзе суырылып калды. Әллә ничек күз алдында улгайып китте. Күзләре генә ут яна. Гөлйөземнекенә охшаган зур кара күзләрендә ашкынып торган кыю дәрт тә, шаялык та, теләсә нинди хәтәр адымга тәвәккәллек тә тоемлана. Сәйидне улындагы әнә шул дуамал тәвәккәллек борчый да инде. Әмма кистереп кенә бер нинди киңәш бирә алмый. Алай әйтсә дә, булай әйтсә дә, Казанны үлеп яраткан, аның һәр тыкрыгын, йортын хөр күңелле кешеләрен, базарларын яшәешенең бер өлеше итеп кабул иткән, кабанына, булагына, мул сулы иделенә гашык егетнең күңеленә яра ясар иде.
Түзәлерлек кенә түгел, мәңгелек җөй, җәрәхәт салыр иде. Балага үз акылыңны биреп булмый. Без сугыш кешесе түгел, тыныч кына өйдә ят, дип аңа ничек әйтмәк кирәк? Аңлармы ул аны? Әллә әтисен куркаклыкта, хыянәттә гаепләрме? Нинди куркыныч янаганын белми, аңламый шул. Урыстан саклан дисә, анысын хәзер Җәгъфәр үзе дә белә булыр. Тагын ни әйтәсең? Үзең урыс син, урыс булгансың димәсме? Сәйетне иң куркытканы, йөрәген кысылып авыртырга мәҗбүр иткәне шушы шиктер ахрысы. Җитмәсә, Василийның өйгә килеп керүе нинди тәэсир калдыргандыр? Ни нәрсә сөйләшкәнне улы белми, үз вакытында аңа әйтүне кирәк тапмаган иде. Инде менә хәзер әйтсә ышанырмы? Әйтсәң дә, әйтмәсәң дә, берсе дә Сәйеткә аклану бирә алмый иде инде. Ә хәбәрләр килә торды. Төрек гаскәре тупчылары белән берләшеп, 1000 атлы җайдакны әйдәп, Мәскәүгә яу шапкан Кырым ханы Дәүләтгәрәйнең Тула янында урыслардан җиңелүе турындагы шомлы хәбәр күңелдәге соңгы өметне дә сүндерде. Бетте. Барысы да шелпәрәмә килде. Көч туплаган, хәтерлеген, усаллыгын көннән-көн арттыра барган Мәскәү кенәзенә казанлыларга япа-ялгыз каршы торырга туры киләчәк иде. Башка яктан көтәр өмет ышаныч калмады. Гаиләсенә татулык, тынычлык, ил көнгә иминлек, балаларына һәм Газизе Гөлйөземгә бөтенлек бәрабәренә бар мөлкәте, байлыгы, соңгы алтыныннан ваз кичәргә әзер Сәйет берни дә эшли алмады. Дәүләтгәрәйнең җиңелүендә ул яман фал күрде. Жанын газаплы көтү ашысы биләп алды. Дошман шируе Иделне кичеп чыккан. Казанга киләләр. Бу хәбәрне җиткергән Җәгъфәрнең бите кызарып чыккан, еш-еш сулый, кая басарга, үзен кая куярга белмичә үрсәләнә иде. Аның бөтен шәһәр буйлап йөгереп кайтканы, әтисеннән үзе өчен иң зур абруй булган кешесеннән ниндидер хәл иткеч сүз көткәне әллә каян күренеп тора иде. Сәйет кыелды да төште. Авыз эченнән дуга сүзләрен әвәләштермәкче булды, ләкин зиһене таркау, белгәне бер генә дә хәтеренә килми иде. Ни язган шул булыр, диде ул аптырагач. Җәгъфәр әтисенә сәерсенеп карады да, һәр сүзен өзеп ашыгып сөйләргә тотынды. Мин синең әйткәнеңә ышанмыйм. Ни язганны көтеп яту ул куркаклар эше. Сәйетнең йөрәгенә пычак кададылармыни. Бөтен бәгъре куырылып килсә дә, авыртуын тышка чыгармады. Кыяфәтен аклар өчен табигатенә хас булмаганча уенчаклыкка күчте. Үзе дә сәерсенде, теленнән угылы иштәсе килгән сүзләр чыкты. Ышанмый дөрес эшлисең, улым. Казан йорт көчле, халкыбыз тәвәккәл, калга ныклы. Торырлар да китәрләр. Кайда гына йөрмәдем, ниләр генә күрмәдем, мондый куәтле, ныклы ныгытмаларны очратмадым, диде. Ул туктый алмый, сүзләре агыла иде. Җәгъфәрнең күзләре йылтырый башлады. Ышынып, кабынып, күргәннәрен тизәргә кереште. Урыслардан илчеләр килгән. Ханыгызны, карашы, морзаларыгызны бәйләп безгә китергез. Сезгә берни дә булмас, дип әйткәннәр ди. Калга өстеннән безнекеләр бер сүз белән авызларын каплаганнар. Сез дуңгыз ашаучылар дигәннәр. Казанга баш булу кая? Сез аны якыннан күрергә дә лаек түгел. Чөнки җаныгызда иман, динегездә нур юк, дигәннәр. Ә инде патшабызга килгәндә без аны үзебез сайлап куябыз. Тәхтебездә тумыштан хөкемдар гали затлар утыра. Сезнең нәселсез кенәзләрегез ишене без якында китермибез. Китермәячәкбез дә, дигәннәр. Казан хөр мәмләкәт, хөр булып калачак та. Улым, тукта, ашыкма. Илчеләр җибәрерлек булгач, алай ук начар ният белән килмәгәннәрдер. Җәгъфәр бер тында әйтте дә ташлады. Урысның качан изге ният белән килгәне бар? Ашаган табагына төкереп. Аның бите бер агарды, бер кызарды. Атасына ярамаганны ышкындырганны сизенеп булса кирәк, бер мәлгә тын калды. Ни әйтергә белмичә, еш-еш сулап алды һәм басынкы тавыш белән әйтеп бетерде. Яхшы ниятле кеше ханыгызны бәйләп китергез дип киләме? Дөрес сүзгә җавап юк иде. Сәйет бер Гөлйөземгә, бер улына, бер кызы Галиягә карады да, җавап таба алмыйча, кул селтәде. Соңгы чарасы итеп Гөлйөземгә текәлде. Нишлибез? Мин
Шарасыз. Алар килеп җиткәнче авылдагы йортка Сәйфиягә дә күченмәдек ичмасам. Сорау сәер, хәтта мондый көнне мәгънәсез дә иде кебек. Ләкин башка чарасы булмаган Сәйид үзе дә белештермичә Дилбегәне Гөлйөземгә тоттырды. Гөлйөземгә кайчандыр чибәрлеге белән генә түгел, шаялыгы, үткенлеге белән дә Казан егетләренең күзен яндырган Гөлйөземгә әллә нәрсә булды. Иренең сыгылып төшүе югалып калуына үртәлде, эче пошты. Аның белән ике арага күтәреп булгысыз авыр нәрсә ятты кебек. Ләкин бер мизгелдә күңелендә кайнап алган хисләрне авызлыклап, ул үзен кулга алды һәм сабыр итеп, ләкин кистереп фикерен белдерде. Кеше ни эшләсә, шуны эшләрбез. Яу килгәндә кулына корал алмаган ир башына бүрек кияргә оялыр. Нәселебездә куркаклар булмады. Гаилә киңәше шулай тәмамланды. Үз-үзен кая куярга белмәгән Сәйид ашыгып урамга чыгып китте. Аңа фикерләрен тупларга, нинди дә булса бер карар кабул итәргә, ни кылырга кирәклеген ачыкларга кирәк иде. Кая басканын, ничек атлаганын тоймыйча, урамнар буйлап йөрде дә йөрде. Чыннан да, хәрәмзәдәләрнең сүзе дөрескә чыктымыни соң? Ул мәмләкәттә сыйыныр урын, әһле базар арасында гына түгел, гавамда абруй казанган Сәйид сәүдәгәр ни эшли ала? Теленә йозак, күңеленә бугау салып тагын ялгыштымы? Вакытында диван әһелләренә, инде алардан шикләнсә үзенә хәйр-хак булган иң өметсез чагында баласыдай күреп ярдәм кулы сузган Кол Шәриф хәзрәткә сиздерсә, үкенече дә бу кадәр авыр булмас иде. Ул үзенең кайсы урамда, нинди төбәктә йөргәнен дә абайламый. Шигәсен бораулап кергән соравыннан газапланып, дивана хәленә калган әдәмдәй бер нинди максатсыз атлый да атлый иде. Кинәт колак төбендә туптан атканда яңгыраган думбаклар гөрселдәүеннән сискәнеп китте. Авырттырып кысылган йөрәгенә чыдый алмый, күкрәгенә тотынды. Кайда килеп чыгуын шунда гына абайлап алды Сәйид. Хан сарае алдындагы киң мәйданда шаулашкан, гөжләшкән кешеләр арасында икәнне баса. Алар нәрсәдер кычкыралар, ачулы кыяфәт белән йодрыкларын төйнәп, урысларга хурлау, каргыш, ләгънәт сүзләр яудыралар иде. Думбак тавышлары аларның барысында күмеп китте. Бер мизгелгә мәйданда авыр тынлык урнашты. Шул чакта һәммәсе дә хан сарайын мәйданнан айырып торган таш дивар капкасына борылды. Ялтырап торган тимер башлык, тимер көбә кигән, түгәрәк калкан, үткен айбалталар тоткан шахдавыллар үзләренә генә мәгълүм ниндидер әмергә буйсынып, тимер капканы кайрып ашып җибәрделәр. Мәйданга җайдаклар ыргылып чыкты. Аларның кулларындагы озын сырнай көрнәйләрнең җизендә кояш нурлары чагылды. Йөзләрендә кырыслык, кыяфәтләрендә кыюлык, шушы мизгелдә үк утка суга ташланырга әзерлек шалымнары иде. Шая егетләр атларын уйнатып алдылар да, берничә төркемгә бүленеп, кала урамнарына чаптырып кирип киттеләр. Сөрәнчеләр, сөрәнчеләр килә, дип кычкырды кемдер. Тыңлагыз, уран салучылар чыкты. Улуг хан Гали җәнәпләренең ярлыгын ил көн өстенә канлы гарасат янагында улуг хан сүзен, диван фикерен ишеттерәчәкләр. Сәйиднең тирә-ягындагы кешеләр шулай сөйләште. Мәйдан уртасындагы ялгызы калган сөрәнче егет атын тыеп, зәңгеләрендә күтәрелде дә, сырнай көрнәен ирененә тигереп, сузып-сузып уран салды. Газиз кардәшләр, куркусыз илдәшләр, кыю йөрәкле казанлылар, батыр җирдәшләр, тыңлагыз! Тыңлагыз улуг хан Гали җәнәп Ядегәр хан ярлыгын. Диван әһелләре, сәйидләрнең сәйиде изге Кол Шәриф хәзрәт сүзләрен сезгә җиткерәбез. Без Мәскәү князеннән дә, аның саранча өйрө булып төшкән явыннан да шүрләмибез. Кыяларга бәрелеп шаулаучы диңгез кеби аның аяусыз, канлы гаскәре. Әмма безнең калгабыз кыядай нык, диварлары биек, капкалары тимер. Нидән куркыйк? Таш кыяга ташланып күбекләнүче дулкыннанмы? Яугирләребез, кешеләребез җитез, кыю, пәһлевандай куркусыз. Базларыбызда 10 елга җитәрлек азык-төлек. Арабызда динсез кафирләр юк.
dinimiz, ilkünübüz, hürlügübüz, balalarımız, şal qartlarımız, analarımız haqına canımızını oyamabız. Qolumuzda qurol tutarlıq kuch barında bizni bundan bir kimde esir qul etib alib çıgalmaz. Orusqa qul buludan da tuben, jirengish narsa yo'q. Ey g'urur qozonlilar, ruh tomirlari biznikinden soy, dinlari ve dinlari biznikinden tuben xristiyanlarga qul bo'lirbizmi? Yo'q. Allah Teala menga yo'l qo'ymas. Maydanda jilgan xalqning sürençini xoplab bir tın bilen qışqıruundan Seyitning tomirlarında buzga aylana boshlagan qoni jilindi, jonina tinchlik, umid ham ishonu ingdi. Yoqti dunyoni tumalagan shik pardasi taralib, ko'z ollari yoqtirib ketdi. Nishik boshindan chiqargansin ul? Sug'ishda asir buluga qaraganda o'limni ortiqroq ko'rishi qozonlilar tajribasiz, mensiz Ivanga bosh iyermi? Yo'q albatta. Maydonni minglarcha bo'g'azlardan bir yo'li urg'ilib chiqqan yorsuli ovozlar ko'mib ketdi. Yo'q, qul bulmabız. Oras ostunda qolgancha yov qirinda o'ling ming ortiq. Mirzo bolalari, yovgirlar, savdogarlar, hunarchilar, shagird va talabalardan olib qul sho'ralarga qadar barchasi qo'llarini yudruqlab üstga ko'tardi. Sözning har ijigi soyin yudruqlari bilan ko'kka faraz qilingan dushmanga kizanganday siltandilar. Munday birlik birdamlikni minglarcha bo'g'azdan bir yo'li urg'ilgan dahshatli ovozlarini eshitgani bo'lmagan Sayid qozonlilarning tavakkal botirligina, keskin javobina hayron qoldi. Siqlandi. Ular bilan birga tomog'i qorliqqancha ko'zindən yosh chiqqancha ilira qishqirdi. Qozonni birmabız. Basqınlarga la'nat, ming la'nat. G'umum shovqimga berilgan, o'z-o'zini bilishtirmicha yorsib qishqirgan jerindən ul kinat to'xtab qoldi. Boshina ko'sak bilan urdilarmini. Qilt etib Ivan savdogar anga bergan va'dasi esine tushdi. O'zing bo'lmasang, o'lingni bilamiz. Jidi qod jir ostidan izlab tobarmiz. Dip zahar pishildag'ani miyin kuydirib uzdi. Ul bola qayda yuri ekan? Buz o'g'lan bo'lib o'sib keluvchi Ja'farni oyab, o'langa yonagan qo'rqinishni bildirmadi. Ishine yutdi. Ozmi ko'pmi saqlanib yururga kerakligini eskatmadi ish. Ya Xudo, endi anga qarata bir xoinlik, qabahatlik qilinmasa yorar edi. Haramlik, xusutlik o'tinda yongan, sug'ish alami ko'tarib kelgan Ivandan barısında ko'targa bo'la. Qozonda shimshilari bo'lmay qolmas. Tag'ayin bardir. Allam saqlasin. Sayid pishildab duo o'qidi ham oyoqlari tortmasa da maydandan chiqib ketarga, qaytib tezroq Ja'farni ko'rarga, ko'nglin tinchlantirishga oshiqdi. Qabalanib shoba yugra diyarlik savdaratlar yog'ina tushib ketdi. Salmoqligi kishi bilan aralashuda va qariligi bilan tanilgan Sayid savdogarning bulay pirdimsiz qilanuun boshqa vaqtda ko'plar seyirsinib qarab qolar. Bir hal bo'lgandir deb faraz etar. Yordamga oshiqir edi. Ammo butun qozon toyoq tig'ib bulg'atgan qirmisqa uyasiday qaynagan bu malda anga ig'tibor etishida, aylanib qarovishida topilmadi. Shot sayin sürenchilarning ovozlari aytirsin oni izarlikli, dushman olib kelgan dahshatning oshilig'ini esine tushira. Ko'nglinda qaynagan qarshilikli uylarni tog'inda bulg'ata, zaharrak tuslar bire ortindan iyerib kelaydi. Tanında joni bo'lgan azamat irlar, shoya yigitlar, qovursini nig'igan buz balalar il üstüne afat kelganda ko'lagada qolirmi? Muhtaram qozonlilar, dori bozlarında dori yetarlik. Borig'izda qurolga, ko'zi o'tkinlarga miltiq, o'q jaya, bilagi niqlarga qilish, badani tozalarga sungi, oybolta, gurzi. Izgi qalabızni itlardan talatmayq, do'ng'iz oshovchilardan najislatmayq. Lakin nishikkina bergalanmasin, jonin qiynamasın, ursalanib irinin shayni badduo o'qimasin, Sayid endi bir nidashli olmay, birgina narsada ona bayli tugilidi. O'zin sıyındırgan, boyliq ham mulliq bergan tavgi ham birdan bir muhabbatli birlanib shashak otgan, qonundan yorilgan g'aziz bolalari tapi bosgan shaharni, Buyuk Qozon podsholig'in
җирдәге җәннәткә тиң изге мәмләкәтне саклап, яклап калу өчен ул хәзер инде берни дә эшли алмый иде. Кайчандыр булган мөмкинлекне кулдан ычкындырды, тар күңеллелек, курку кулына әйләнде. Гомерендә бер мәртәбә кулына мылтык алып атмаган, кылыч белән кеше канын кыймаган, жан кыймаган, базар әһле булып тыныч кына яшәп яткан сәүдәгәр Сәйид ике ут арасында турды да калды. Жанын изгәне шул. Һәр ике якта аңа бердәй якын, һәр ике якта аңа газиз, кадерле. Күкрәк сөте имезеп үстергән, телен ашкан анасына, 16 ел хәләл икмәген тәгамен ашаткан атасына, бер ятакта аунаган карындаш агасына кул күтәрсенме? Яисә жанының яртысы, хәләле гөл йөземгә, җир йөзендә кеше иткән, үчне хөсетлекне белмәгән, туганыннан якын күреп үз араларына алган әҗим картка, кайчандыр сук бай егеткә фатихасын биргән кол шәрифкә, бәгыреннән өзелеп төшкән балаларына хыянат итсенме? Пушаманга калырлык та бар. Ничек кенә сәер тоелмасын, Сәйитнең моңа кадәр бу хакта тирәннән уйлаганы, төн йокларын калдырып газапланып баш ватканы булмады. Ә гомер дигәнең койрыклы йолдыз шикелле үткән дә киткән ләбаса. Яшьлектәге хаталар, комарланып дөнья куу, искә өскә алмаган әллә ни кадәр вак-төяк ялгыш адымнар Сәйитне шишә, сүтә, йырып чыга алмаслык катлаулы, гаятә четерекле мәсьәлә алдында япа-ялгыз калдырды. Барып сыйныр кешесе дә юк бит ичмасам. Хәер, алай түгел. Алар бар. Күп тә хәтта. Хәлбуки дус иш булсалар да, алар Сәйитне аңламас. Ул кичергәнне төшенмәс, газапларының сиренә керә алмас. Шапкын күзәтчеләрнең әйтүләре хак булса, Казан капкасы төбендә 150 меңлек урыс явы корал шалтыратканда, Сәйитнең шик шөбһәсе икеләнүенең ни бәһә торачагын дивана кешедә бер сүз белән әйтеп бирә алыр иде. Аңа хәзер бер генә юл. Ишендәген тышына чыгармау, авызга су кабып шым булу. Башка чара юк. Бер юлы ике куян койрыгын тотып булмаган шикелле үк, ул күңеленнән ике якны да якын күрә. Әмма бер якка да ауша алмый. Бизмәнгә кеше гакылы кылачлый алмастай артык олы төшенчәләр, яшәү һәм үлем, намус һәм кабахәтлек, мәхәббәт һәм нәфрәт салынган. Мәхәббәтне сойласа, үлчәү тәлинкәсенең икенче ягындагы нәфрәт калкып чыга. Яшәүне алым дисә, бизмәндәге үлем якыннарына, газизләренә яный башлый. Намусын саклыйм дисә, икенче бер тарафтан кабахәтлек баш күтәрә. Я Хода, нинди гынахларым өчен җибәрдең миңа мондый җәзаларны? Җир йөзендәге 4 кыйтганың сәүдә кыйбласы, Казан йорт бу афәттән исән-аман котылырмы? Хәзер барча мөэмин мөселманның җанын шушы сорау кыйный. Сәйид яхшы белә. Казан кальга, Кырым, Әстерхан мәмләкәтләренең Нугай урдасының даладагы күчмә төркиләренең калканы гына түгел, үсеп көчәеп килүче Мәскәү кенәзлегенең ярсуын Ливония, Швеция, Ләх Каролиннан читкә юнәлтеп торучы олы көч, бөек мәмләкәт тә ул. Әгәр күзәтчеләр раслаганча, яшь Иван бар куәтен көчен Казан йортка ташлаган икән, димәк ки, Ливониялеләр, Ләхләр, Шведлар да тик ятмас. Хуҗасыз калган йортка тәмгысын сузучылар табылыр. Шулай булгач, бәлки әле урыс гаскәренең Идел, Казансу буйларында котырган эт өйридәй айкалуы озакка бармас. Ләхләр яисә Ливониялеләр кузгалуга артын алдын уйламаган Иван тупларын, азык-төлек төягән көймәләрен, арбаларын шәшә-шәшә Мәскәүенә шабар. Ул гына да түгел. Кара диңгез ярларын дер селкетеп торучы солтан, Кардәш Кырым йорт Әстерхан хакимнәре Казанның ялгыз гына канга батып, урыс белән шапырлышуын тыныш кына карап ятарлармы? Юк, әлбәттә. Димәк, артык борчылырга, үзеңне ватарга ярамый. Афәтле кара көннәр үтәр дә китәр. Янәдән Казансу ярларына дөнья малтабарларының бихисап караваннары агылыр. Ничек тә күзгә башка чалынмыйча сак кына, сабыр гына кара көннәрне үткәреп җибәрергә кирәк иншалла. Барысы да бетәр, үтәр. Урыс белән татарның беренче бәрелеше генә түгел. Азау ярган малтабарлар әйтмешли, Казанда әлиф дип әйтсәләр, мәскәүлеләр би дияргә мәҗбүр.
Инде әлиф бидән соң ливониялеләргә бер генә юл, ти дияргә генә кала. Элек шулай иде, шулай булыр, шулай дәвам итәр. Амин, шулай гына була күрсен. Миендә шәбәләнгән шуалган йомга хәлендәге уйларының излекле агымга керүе Сәйитнең күңелен күтәреп җибәрде. Бунларны хәл керде, күтәрә алмастай хәсрәттән сыгылган гәүдәсе турайды. Сынын төс тотып, егетләрчә җитезлек белән юлын дәвам иттермәкче иде. Олы урам шатыннан аталык тыкрыгына борылуга күкрәгенә гөрс иттереп нәрсәдер килеп бәрелде. Күзең чыккан мәле ат астына керәсең. Гомереңне урыс белән сугышырга сакла, дип гүрелдәде калын күкрәк тавышы. Әле яңа гына ак-караны айырыр хәлгә килгән Сәйит кирфекләрен шилт-шилт йомды. Каршында түшенә кайышлар белән калын табак зурлыгында тимер ат калканы беркетелгән озын торыклы шаптар басып тора иде. Маңгае белән калканга килеп төртелгән Сәйит аны-моны аңламыйча артка сикерде. Җайдакның калын тавышы тагын ишетелде. Син менә әле бу мөхтәрәм Сәйит Сәлим оглы. Кая шул кадәр ашыгасың? Шушындый көндә, иң кирәксез чакта, йөрәге алгы суга түзә алмыйча үзен кая куярга белмәгән мизгелләрдә, нәкъ менә аны очратырмын дип башына да китермәгән Сәйит телсез калды. Ат өстендә күптәнге танышы, кайчандыр көндәшләр булган би углы шәһид утыра иде. Аның тавышында мыскыллау чалымнары, астыртын көлү сиземләгән кебек булды Сәйит. Бәлки алай да булмагандыр. Әмма күңеле тулы шик аңа шулай тоемларга куша иде. Дөресен әйтергә кирәк. Моңарчыда юллары кисешмәде түгел, ләкин ни Сәйит сәүдәгәр, ни шәһид морза бер-берсенә этлек эшләмәде. Нәкъ кирәк микъдарда гына ташлама ясый белделәр. Күзгә башка бәрелмәслек иттереп кенә кирәксез очрашулардан каша килделәр. Әйе, шулай иде. Гөнаһысына керәсе юк. Казан йортта сүзе үтүчән абруйлы нәселдән булса да, шәһид үчлек кылмады, хөсетле адәм түгел иде. Ә менә бүген нигәдер аның гүбедән чыккандай тавышыннан йөрәге дертләп китте. Анда әйтерсең төрттерү, яшерен киная бар иде. Сәйит аны нәкъ шулай үзенең үткәненә, дошманнар белән кардәшлегенә төрттерү дип кабул итте. Миеннән яшен тизлеге белән шундый уйлар узды. Авызына су капкандай туру уңайсыз иде. Аны бит башкача аңларга да мөмкиннәр. Җавап бирергә ашыкты. Әйе, мин фәкырегезмен, шәһид мирза. Мондый көндә ничек ашыкмыйсың? Җавабыңны хуплыйм, тәкъсир. Кулыңда сөңге тотарлык җигәр тойсаң, йөрәгеңдә яугир утын алтын шыңы томаламаса, рәхим ит. Минем алайымда урын табылыр. Рәхим шәфкатьсез дошманга ялгыз чыкмассың иш. Шәһид сүзләрен әйтеп бетерде дә, җавап көтеп тә тормастан, үксәсендәге типкеләрен түземсезләнеп, ал тояклары белән җирне тырнап торган ярсу атының кабыргаларына батырды. Дөлдөл кыяфәтле, ялыннан бәкәленәчә аппак төстәге шапкыр кешнәп арт аякларына басты. Һәм җайдагын аталык капкасы ягына ышыртып алып та китте. Сәргәскәрнең ялгыз юлаучы белән сүз алышканын сабыр гына көтеп торган пәһлеваннар тизгеннәрен бушатты һәм бүәлеп торган ташкын ургылып Сәйит яныннан агыла башлады. Аларның тимер көбәләрендә, очлы тимер башлыкларында, ат дирбиясенең шомартып ялтыратылган җиз өлешләрендә кояш нуры уйный. Киң урамны ташка бәрелгән меңнәрчә тояк тавышлары күмеп китте. Сафлар өстендә яшел ифәгәләмнәр, сөңге сабына күтәрелгән тулар җилфердәде. Гаскәр ярсу иде, ашулы иде. Кеше куәте ташып торган тоташ агым иде, сүзсез иде. Аларны үткәреп җибәрү өчен янәшәдәге йортның капкасына сыенган Сәйитнең әллә нәрсәдән тәне калтыранып куйды. Йөрәге кысылды. Үз көнен үзе күргән һәм инде мал табарлыкта, базар хәнлектә иң югары баскычка ирешеп, тыныч кына яшәп яткан, гаскәрилектән бихәбәр кешенең Казан урамнарында мондый зур көчне, дәһшәтле ташкынны, таш манараларны селкетер куәтне күргәне юк иде әле. Күңелендә урнашып өлгергән тынычлану хисен кул белән йолкып алдылармыни. Тагын шикләр йөрмәс кузгалды. Күңелендә курку, бу тыелгысыз ташкын сытып изеп үтәчәк кан кардәшләрен кызгану дулкыны күтәрелде.
Сугышның котылгысыз икәнен белгән хәлдә дә, ул аны булдырмас өчен җанын тәнен кызганмаска әзер иде. Әмма хисләрен авызлыклап тыя алмаган кебек, үзенең шарасыз икәнен, вакыйгалар кылу икәнен дә яхшы аңлый. Яннарына сыйндырып кеше иткән, ил көн арасында дәрәҗә, мал-мөлкәт биргән, нан һәм дан уртаклашкан казанлылар газиз һәм якын булган кебек, урыс кавеме дә аңа дошман түгел, якын һәм газиз иде. Һәр ике якка михрибан, шәфкать һәм мәрхәмәт, бер-берен аяуны теләп, кемнәргә генә баш ырырга. Әгәренки шушы мизгелдә син дөньялыкта Сәйид Сәлим углы, ә тумышың чыгышың илә Александр Савельич Булгаков, жаныңнан ваз кичсәң, барысы да үз урынына кайтыр. Урыс явы кубарылып кайтып китәр. Казанлылар тынычланып элеккечә көн күрә башлар. Ризамы шушыңа дисәләр, ул ике дә уйлап тормый, каланың иң биек манарасына менеп 100,000 мәртәбә кычкырыр иде. Риза, риза, 1000 кәррә риза. Тик хәләлем гөл йөзем сау булсын. Газизләрем Җәгъфәр илә Галия генә ашылып җитмәгән чәчәк көйгә харап булмасыннар. Кешеләр, сез әдәми зат, Аллаһ Тәгаләнең сөекле куллары, табынуыгыз төрлечә булса да бер кодрәт иясенең балалары, туктагыз, акылыгызга килегез. Җир йөзендә урын җитми мәллә, дип сөрән салыр иде. Ни аяныч. Бу аның кулыннан килми. Күзләрен кан баскан, жан һәм кан даулап, гынахлы дөньялыкта үзләренә җәннәт кора алган казанлылардан җир-су яуларга килгән явыз урыс Иванны айнытыр көч юктыр күрәсең. Мондайын дәхшәт каршында казанлыларга бер генә юл: канга кан, үлемгә үлем белән җавап бирү. Изге каланы яклап соңгы сулышкача дошманны кыру, юк итү, җир йөзеннән себереп түгү. Гаскәр үткән арада Сәйид шуларны уйлап өлгерде. Соңгы атлы чаттан борылуга юлын дәвам иттермәкче булып кузгалган гына иде, олы урамның аргы башында тагын бер төркем атлылар күренде. Алар дәртле тавышлар белән хайхулап, бөтен киңлекне тутырып чаптыралар иде. Нигәрләр алайы, угланнар төркеме дип, кемдер шатланып хәбәр салды. Һай, ничек матур киләләр. Сәйид яңадан капка куышлыгына ешенергә мәҗбүр булды. Угланнар төркеме шыннан да матур иде. Сөлектә ятларда зифа сынлы яшь егетләр, гәүдәләре төс, кыяфәт көяз, әле мыек та чыгып өлгермәгән иреннәре арасыннан ак тешләре күренә дә, йөзләрендә кырыс шаялык тоемлана. Ерактан томырылып килгән яшьләр хан сарае мәйданына җитәрәк атларын тыя төштеләр. Бер-берсен дәртләндереп, ярсып кычкырышулары, шаярышып әйтешкәннәре тагын да ачыграк ишетелә башлады. Канга кан, үлемгә үлем. Казанга яу белән килгән яудан әҗәлен табар. Әй мөхтәрәм җирдәшләр, илдәшләр, шын ир затлары барында Казан саклаучысыз, яклаучысыз калырмы? Меник ярсу атларга, хөр Казанны сакларга. Алгы сафларда иптәшләрен дәртләндереп кычкырып барган егеткә арадан берсе шаяртып төрттөрде. Кулыңда сырнай түгел, сөңге, әллә оныттыңмы җыручы шишән? Җыручы шишән дигәнгә кәефе килдеме? Атын уйнатып барган киң күкрәкле егет тирән сулыш алып, бәрхеттә йомшак әмма көчле калын тавыш белән җырлап та җибәрде. Без капкадан чыккан чакта гөрселди урам ташы, гөрселдәсен урам ташы, калтырар дошман башы. Һай! Аны йөзләрчә угланнарның дәртле яшь тавышлары күтәреп алды. Һай! Гөрселдәсен урам ташы, кыелыр дошман башы. Җыенга баргандай чиста аппак киенгән кулларына кылыч, сөңге тоткан аркаларына ук җәя аскан, коралчы кулыннан яңа гына төшкәндәй көмеш аклыгы белән ялтыраучы калканнар аскан нигәрләрнең дәрте, ярсуы урамдагы узгынчыларга да тәэсир итми калмады. Берәүләр аларның шаялыгына, киезлегенә сокланып тел шартлатты, икенче берәүләр дуга укып, егетләргә җиңү, дан, кыюлык теләде. Яшь кызлар ат туяклары астына тәңкә сиптеләр, чәчәкләр ыргыттылар. Бер көн эчендә оешып тупланып өлгергән гаскәрнең күплегенә, дошмани көчләрнең биниһая зур куәт белән кала капкасы төбендә генә ярсып азынуына да карамастан, көр күңеллелегенә Сәйид тә хайран вә вайран иде. Кинәт аның йөрәге жу итеп китте. Күргәненә ышанмыйча күзләрен угалады. Нигәрләр сафында аның газизе бердән бер углы,
Жәғфәрнең йөзе балқый иде. Ата белән улның күзләре очрашты. Жәғфәр үзәңгесендә күтәрелде һәм сөңгесен булгап әтисен сәламләде. Аның бөтен кыяфәте, гәүдә тотышы. Әти күр, мин дә кала саклаучылар арасында. Йөзеңә кызыллык китермәм, дип сөйли. Шуны белгертергә тели иде кебек. Жәғфәр җәйләүләргә чыгып, үзе тәрбияләп карап үстергән алмашуар айгырны иярләгән, дирбияләрнең иң асылын, кыйммәтлесен сайлаган иде. Үзе өчен иң кадерле затның багалмасының дәһшәт эчендә югалып калмавы, киңәш минитми нигәрләр алайына керүе, Сәйитне бер яктан сөендерсә, улының кыюлыгыннан горурландырса, икенче яктан ут итарга, аның язмышы өчен борчылып кыйналырга мәҗбүр итә иде. Атлылар үтеп китүгә бушанган урамда Сәйит уйлары белән ялгызы гына басты да калды. Бу мизгелләрдә ул чыннан да ялгыз. Бөтен Казан мәмләкәтендә япа-ялгыз иде. Күрәсең, әллә каян Жәғфәрнең бала чагы, туп кебек йомыры, ак шалкандай чиста, сада чагы, сөеп туймастай чагы исенә төште. Уртак мәхәббәт җимеше, каннарын кушып яралган нәни йомарламнан да кадерле, аннан да тансык, газиз нәрсә юк иде ул чакларда Гөлйөзем белән Сәйиткә. Ай бу гомер дигәнең, бала бишектә чакта сөйдерә, аннан төшсә көйдерә дигәннәр. Хактыр, шулайдыр. Жәғфәр тугач ике арадагы якынлык, мәхәббәт хисе кимемәде генә түгел, тагын да ныгыды. Азмы күпме аларның татулыгыннан көнләшеп йөргәннәрне дә сокландырыр дәрәҗәгә җиткән иде. Дөньялыкта шулай бит ул. Әллә каян гына килеп чыккан берәүне тиң күргәнче, үз араларына кабул иткәнче, күпләр аны баштарак сөйми, һәм бу сөймәүне яшереп тә тормый. Һаман-һаман читкә кагарга тырыша. Ә инде бернинди хөсетлеккә карамый, үзенекен иткәнен, юлыннан тайпылмаганын күрсәләр, сокланып сөйли башлыйлар. Үрнәк итеп куярга да күп алмаслар. Чыннан да шулай. Мәхәббәттән нәфрәткә бер адым булган кебек, нәфрәттән мәхәббәткә дә бер генә адымдыр күрәсең. Ничек кайтып кергәнен дә сизмәде Сәйит. Капканы ачып баш игән хезмәтчегә күтәрелеп тә карамыйча йортка үтте. Тизрәк Гөлйөзем янында тынычланасы, рухын, җанын изгән газаплы уйлардан арынасы килгән иде. Яшь чакларындагыча бар дөньяны онытып, хатынының назлы кочагында эрисе, яратып әйткән сүзләрдән изри-изри дөнья мәшәкатьләреннән ваз кичәргә иде бит. Гөлйөзем дәшмәде. Куе кирфекләре арасыннан күз сирпеп алды да читкә борылды. Ни эшләргә белмәгән Сәйит, «Әй, сагынып та кайттым соң үзеңне» диясе урынга, бер сулыштан яңа хәбәрне әйтте дә салды. Жәғфәр нигәрләр алайына язылган. Угланнар арасында күрдем, диде. Әйе, аңа мин рөхсәт бирдем, диде Гөлйөзем басынкы тавыш белән. Күзләренә тутырып карагач, тагын өстәп куйды. Ил өстенә гарасат янагында, әнкәсе куйнында ятмас, Сәйитнең йөрәгенә пычак кададылармыни. Гомерендә күтәрелеп, иренә үпкә я кинә белдермәгән Гөлйөземнең сүзләрендә киная ачык, артык дәрәҗәдә аңлаешлы иде. Гаилә башын нә хуплау җәһәтеннән, нә каршы төшү җәһәтеннән өздереп бер сүз дә әйтә алмады. Шулаймы? Алай булса, ярар, диде дә, Гөлйөземнең күзенә туры карамас өчен ашыгып түр бүлмәгә кирип китте. Утырып бер сөйләшергә, аңлашырга кирәк. Былай ярамыйласа, гаскәри түгелмен. Минем хәлне ул аңламаса, кем аңлар? Эчемдә янган утны белми. Телем йозакта, кулым быгауда, ни эшлим? Сәйитнең эчендәге ут кимемәде генә түгел, бөтен әгъзаларын яндырып, кытырып ялкынланырга кереште. Гөлйөземнең аны куркак дип яисә урыска каршы барырга теләми дип бәяләячәген ул белми түгел. Белә һәм хәзер моның нәкъ шулай икәнлеген дә төшенеп өлгергән иде инде. Хәер, бөтенесе дә чыннан да шулай да бит. Аңламыйлар, белмиләр. Кем өчен үзгәләнгәнен белмиләр.
әле дә ярый Җәгъфәр белән Галия сиздерми. Әгәр алар да шуны әйтсә, шикләнгәннәрен белдерсә. Казанның һәр тарафын кара чирү булып урыс гаскәре чорнап алды. Калга өстеннән караганда баштарак мыжгып торучы тоташ бер күч шикеллерәк кенә күренгән яу хәзер тагын да якыная төште. Ерләренә үлек эт башы аскан кызыл киемле, очлы башлы бүрек кигән сугышчыларның кырыс чырайларын, алай-алай булып урнашкан төркемнәр өстендә җилфердәгән кызыллы зәңгәрле әләмнәрне дә абайларга мөмкин. Дошман ләшкәләренең иге-шиге юк. Булак ары ягындагы болынлыктан алып, офыкта күгелҗемләнеп торган урманнарга хәтле ара кызыллы каралы шуар атлылар, җәяүле укчылары белән тулы. Урыс озакка дип килгән. Утрау итеп калдырылган ашыклыкларда авыр, юан көпшәле туплар, мишкә дары өемнәре, алар янында атлы сакчылар таптана. Укчылар һаман агыла да агыла. Әйтерсең Мәскәү кенәзе үз кул астына кергән кенәзлекләрдә бер генә ир затында калдырмыйча, шируенә куып керткән. Билләһи шулай бу. Алмашуарын дус егетенә калдырып калга өстенә менеп баскан Җәгъфәр күңелендәген кышкырып әйткәнен сизми дә калды. Эх, аталык манарасындагы авыр туптан дары мишкәләренә бер ядрә тондырырга иде. Көлләре күккә очсын иде. Янындагы тупшылардан берәү яшь угыланның кышкырып хыяллануын әллә хуплап, әллә яратып бетермичә кырыс кына әйтеп куйды. Урыслар да дивана түгел. Кала тупларының ни арага аталуын исәпләгәннәр диярсең. Нәк ядрә җитмәс җирдә чыкналар. Юкса күрсәтер идек. Ике арадагы дәһшәтле тынлык, һәр ике якның ашыга-ашыга сугышка, тәүге бәрелешкә әзерләнүе, картырак, дөнья күргәнрәк гаскәриләрнең күңеленә шом салса да, аларның ни уйлавыннан, ни кичерүеннән бихәбәр Җәгъфәр тагын киңәш биргәндәй үзенекен сукалады. Дарыны күбрәк салсаң да җитмиме? Тупшыларның әле генә сукранганы кызыксынып егеткә карап алды да, җилкәсен җыерды. Иптәше җавап бирде. Туп үзенекен сорый ул. Артыгын салсаң, ядрә белән бергә үзең дә җәһәннәмгә олагырсың. Белдеңме? Тагын бер кат текәлеп карап куйды да, ачуланмый гына мыгырданды. Күпне белсәң тиз картаерсың. Я бар. Күп тыкшынып йөрсәң, дошман шымчысы дип кулыңа бугау салмасыннар. Ясаулларның ачуына юлыкма. Дустана әйтелсә дә, аның соңгы сүзләре Җәгъфәрнең йөрәгенә ук булып кадалды. Битенә куе кызыллык йөгерде. Билендәге хәнҗәренә тотынганын сизми дә калды. Кем шымчы, кем? Сүзеңне үлчәп әйтмәсәң? Ләкин әйтеп бетерергә ирек бирмәделәр. Яуга кермәс борын кайнарлыгын күрсәтә башлаган егетнең кыланышы колай әтәшнекедәй чыкты булса кирәк. Тирә-юньдәгеләр шаркылдап көлеп җибәрде. Я, гайрәтеңне дошманга калдыр, ашыкма. Уңайсыз көлке хәлгә таруын аңлаган егеткә тупшылардан читкә кыяклаудан башка чара калмаган иде инде. Ул ашуын эшкә йотты. Кызырачлыгына үртәлә, койма өстендәге ашыклыкка менеп басты да, урыс гаскәрен күзәтергә кереште. Күзләре талчыкканчы, ашытып яшьләнгәнче карап торды. Кыяфәтләреннән, йөзләреннән, я булмаса үзләрен тотышларыннан ниндидер куркыныч сыйфат, дошманлыкны белгертүче нинди дә булса бер әшәке хасият табарга тели иде. Күпме тырышмасын, ул әлегә андый нәрсә абайлый алмады. Йырткыч та бит тыныч чакта тыштан караганда бик сөйкемле, матур күренә. Булар да шулайдыр. Дошманлыклары эшләрендәдер дип, үзенчә нәтиҗә ясады. Һәр хәлдә, үз иркендә булса, казанлыларга афәт янамаса, сугыш хәле игълан ителмәсә, бу ят киемле кешеләр белән ул һич кенә сугышып тормас иде. Биткәнмени җир йөзендә башка кавемнәр, әйдә, яши бирсеннәр, дияр иде. Хәлбуки бу фикере үзенә табигый тоелса да, атасының урыс белән генә түгел, дистәләрчә башка кавемнәр белән сәүдә итүен, мал алышуын белгән егет, дөньяда бар нәрсәнең дә үзе уйлаганча гади генә түгеллеген яхшы аңлый иде, әлбәттә. Кешелек тарихының һәр даим сугышлардан, кан куешлардан торганлыгына да мәгълүматы бар. Яшенә күрә шактый ук тәрбия алган, белем җыйган угылан ич ул. Уйларына йотылган Җәгъфәр койма өстендәге укчыларның тавыш-тынсыз гына имән бүрәнәләр ышыгына сыенып посуын да,
тупшыларның тыз-быз йөренә башлавында сизми калган иде. Сәер тынлыктан айнып, булак аръягына күз ташлауга моның сәбәбен дә аңлап алды. Әле күптән түгел генә ялга туктаган җыенчылар шикелле төркем утырган дошман гаскәре хәрәкәткә килгән. Казанлылар күз алдында сафларга тезелеп, нәрсәдер эшләргә җыенып яталар иде. Менә каяндыр җигүле атлар килеп чыкты, арбалардан бүрәнәләрне араталап беркеткән кечкенә салларга охшаш җайланмалар төшерделәр. Бил тиңентен чишенгән әзмәүрдәй ирләр аларны ярдан булакка шудыртырга кереште. Урысларның көпә-көндез елга аша күпер салып маташуын күсәк угылы күсәк булмаган теләсә кем аңларга тиеш иде бит инде. Нишләп туплардан берне тондырмыйлар? Нәрсә көтәләр? Дип үрсәләнде Җәгъфәр. Нигә һич югы мылтыклардан күмәк атышка буйрык бирмиләр? Кемне көтәләр? Ул гасабиланып үртәлеп йодрыкларын кысты, ярсып имән бүрәнәгә суккаларга тотынды. Нигә атмыйларсың инде? Кызыксынып бу сәер тынлыкның сәбәбен аңларга, имән диварлар артына пысып, һәрберсе сәгатькә тиң авыр мизгелләрне санаучы тупшыларның битараф тынычлыгын төшенергә тырышып карады. Әмма берни дә аңлый алмады. Тупшылар әйтерсең, кунакка килгән таныш түгел мусафирларны кабул итәргә әзерләнә. Йөзләрендә салкынлык, ичмасам, ник бер төкләре силкенсен. Акрынлап, алардагы салкын канлылык Җәгъфәргә дә күчте. Ныгытмадан ерак түгел калдырган алмачуары белән дус егетен барлап күз салды да, тагын дошманның ни кыланачагын күзәтергә, өлкән укчылар, сабыр тупшылар шикелле түземлелек белән вакыйганың ни юнәлеш алачагын көтәргә булды. Тәҗрибәле гаскәриләр белми эшләмидер. Булакта салчылар шупырдашты. Каланы саклаучыларның бер аваз белән мылтыктан яисә туптан атып бу эшкә мөнәсәбәтләрен белдермәве аларның әрсезлеген тагын да арттырды. Казан ныгытмаларыннан ярты чакрымлап кына ераклыкта кышкырыша бер-берсен дәртләндереп кайнашуларын белделәр. Койма өстеннән аларның текә яр астында ни майтарулары күренми, әмма киң бүрәнә күпернең су уртасына угызганын абайларга була иде инде. Әйтерсең лә Җәгъфәр өчен вакыт акмый, үтми, бетми торган ниндидер сәер хәлеткә үрелде. Аның мизгелләре дакыйкалары сәгатькә әйләнде. Дошманның мәкрен, ут белән, кылыч белән өстеңә сикерергә әзерләнүен күреп, белеп, көтеп ятудан да газаплырак нәрсә юктыр җир йөзендә. Ни эшләргә? Мөртәт дошманның юлына ничек киртә куярга белмәгән егет үртәлеп, үрсәләнеп, ичмасам тизрәк бу ярга чыксыннар иде инде, дип уйлап куярга да өлгерде. Озак көтәргә туры килмәде. Күпернең әзер кисәкләрен күрәсең, алдан ук бер-берсенә яраштырып, җайлаштырып килгәннәр. Җәгъфәргә кимендә 6-7 сәгатьтәй тоелган ярты сәгать эчендә булак суы ярларын шактый ук тотрыклы кичү тоташтырды. Күпер куручы салчылар судан чыгып та өлгермәде, җәяүле урыс гаскәре кичүгә ургылды. Сөңге, гөрзи, озын туры кылыч, айбалта һәм ук җәя, мылтык белән коралланган сугышчылар бер-берсен дәртләндереп кычкыра текә ярдан үрмәләделәр. Чыгып җиткәннәре исә алдаучы хәрәкәт ясаулары идеме, каланы саклаучылар көткәнчә ныгытмаларга түгел, арча кыры ягына агыла башлады. Җәгъфәрнең артык карап торырга түземе җитмәде. Тешләрен кысып, йөрәкләнеп, баскычтан иптәшләре, нигәрләр янына йөгерде. 3-4 басманы бер итеп төшеп җиткәндә, угланнар инде атларына менгән, кылычларын айкап, һай-һулап һөҗүмгә әзерләнәләр иде. Түземсезләнеп, ал аяклары белән җирне казып бетергән алмачуарның ияренә сикереп, Җәгъфәр дә аларга кушылды. Менә, хәзер капкалар ачылыр да, атлылар ташкыны мәкерле дошман шируен булак суында тынчыктырыр. Әмма угланнарны яуга чакыручы юк иде әле. Капка төбендә үзләре генә түгел, атларын да тимердән киендергән Шәһид Мирза алайы. Сугышчыларның һәр хәрәкәте саен тимер чыңы яңгырый. Йөзләрендә кырыслык, күзләрендә нәфрәт уты, хәрәкәтләрендә сабырлык. Алайның алдына баскан Шәһид Мирза кинәт шам кылычын кынысыннан тартып чыгарды. Һәм калын күкрәк тавышы белән кискен итеп кемгәдер әмер сүзләрен кычкырды. Беренче булып минем алайчыга, егетләр, әзерлән! Капка ачылуга, алга, дошман өстенә! Атлы гаскәр шым булды. Янәшәсендәге икенче бер төмән башына илә төшеп, Шәһид Мирза киңәш иткәндәй акрын гына әйтеп куйды. Алардан ерак түгел атын тыеп тизгенне күкрәгенә тарткан Җәгъфәр барысын да ишетте.
Шан шаукәтле сәргәскәрнең сүзләре аңа да килеп иреште. Угланнарны саклагыз, чыгармагыз. Бу бәрелештә карап торсалар да ярар. Шәһид мырза, баланы суга салмыйча йөзәргә өйрәтеп булмый. Җиңелчәрәк бәрелештә чирканчы калсыннармы соң әллә? Һәр хәлдә зыяны булмас. Баштагы сүзләрдән эчендә кайный башлаган үпкәне, гәрлекне сүндерергә тырышып, Җәгъфәр сәргәскәрнең ни җавап бирәчәген ут йоткандай түземсезләнеп көтәргә кереште. Анысы ашыкмады. Камчы сабы белән итек кунышына беркетелгән тимер тасмага суккылап торды да бер сулыштан хәл итте. Шандырдың. Ләкин бездән соң. Урысны какшаткач, таркаткач, ирауллардан соң. Хуп, тыңлыйм, буйсынам. Җәгъфәрнең ишенә җылы йөгерде. Үзе дә аңламыйча ни өчендер ул нәкъ менә шушы сугышта, бәрелештә катнашырга тели иде. Күз алдына алмашуары белән дошман сафын йырып алга омтылуы килде. Кылычы белән әле уңга, әле сулга селтәнде. Селтәнгән саен очлы бүрекле башлар аска тәгәрәде. Аның янындагы дошман калтырап, артына да карамый, булак ярыннан ташланды. Җәгъфәр: "Менә сезгә Казан, менә сезгә Кабан, менә сезгә безнең хан" дип кабатлый шашынып алга омтылды. Күрәсең, сугыш хәрәкәтләренә тагын да дәрәҗәлерәк, олырак сәргәскәр җитәкчелек итә иде. Бәлки әле яшь хан Галиҗәнәб Ядегәр үзедер. Манара ышында тимер тун өстеннән яшел хөллә кигән тимер башлыклы мәһабәт сыны күренде. Кулы белән шаһдаулларга ниндидер ишарә ясады. Шуны гына көтеп торгандай калын тимер капкалар шыгырда башылды. Булак белән кальга арасындагы ачыклыкка казанлыларның тыелгысыз атлы гаскәре ябырылды. Ул юлындагы бар нәрсәне изеп сытып үтәр ташкындай алга ыргылды. Урыслар Казанда бу кадәр көч барын көтмәгәннәр идеме, әллә көтеп тә күпердән чыгып өлгермәгәннәр идеме? Кояш нурында ялык-йолык килүче тимергә чорналган дулкын алдында бер мәлгә каушап калдылар. Хәер, үзләрен бик тиз кулга алдылар. Дошман күпердән дә, йөзеп тә, булак аша сугыш кырына агылуын дәвам итте. Аларның иге-чиге юксыман, кара болыт булып бөтен мәйданны тутырдылар. Кайсы мылтыктан, кайсы җәйдән атарга кереште. Ике арада канлы бәрелеш башланды. Атлар кешнәве, кешеләрнең ярсып кычкыруы, тәненә сөңге кадалган яугирның үлем ачысы белән илереп үкерүе, корышның корышка бәрелеп шыңлавы, барысы да буталды, аралашып, һич аңламаслык, кабатлап булмаслык дәһшәтле күренеш тудырды. Әле бер як, әле икенче як өстенлек алгандай тоелды. Менә инде урыс сафлары артка тәгәри башлады дисәң, алар тын идел өстеннән күтәрелгән калын дулкын шикелле тагын алга ташланалар, казанлыларны кысырклыйлар. Тимер киемле атлылар Шәһид мырзаның һәр әмереннән корыш йодрык булып тупланалар да дошманның иң куе җиренә ярып керәләр. Аларны камарга теләгән дошман зәһәрләнеп шиный сафларын тыгызлый. Казанлыларга исә шул гына кирәк тә. Ирауллар яңа көч белән алар өстенә ыргыла. Башлар җиргә аша, канлы гәүдәләр лапылдап җиргә барып төшә. Озакламый өстенлек тулысынча казанлылар ягына күчте. Соң чигенә тарттырылган җәя баудай киеренкелек белән әмер көткән Җәгъфәрнең кылыч тоткан кулы, бармаклары тирләп чыкты. Йөрәге күкрәк читлеген ватып чыгардай дәрәҗәгә җитте. Әгәр шушы мәлдә чакырмасалар, ялгызым утка ташланам дип торганда гына нигәрләр сафы өстендә сугышчан уран яңгырады. Угланнар, алга! Түземсезләнеп авызлык чәйнәп ярсыган яшь шапкырлар тизгеннәре бушауга, үзләре кебек үк яшь җайдакларны бер ыргымда дошман сафлары арасына алып кирип тә киттеләр. Җәгъфәр алмашуарның муенына сыйынды да атны ерактан ук шәйләп өлгергән дошман өйренә юнәлтте. Кызыл киемле бер төркем 3-4 атлыны чолгап алган. Һәр йыгылган урынына дулкын булып тагын яңа сугышчылар калка иде. Уртада калган казанлылар арыган, әмма бирешмичә, уңга-сулга кылычларын уйнатып дошманны турыйлар. Тагын аз гына шулай дәвам итсә, урыс өйренең аларны изеп узачагы көн кебек ачык иде. Шаптырып барган уңайга аның кылычы ялтырап очлы бүрекләр өстеннән узды. Башы өзелгән муеннан ургылып кан чыкты. Җәгъфәрнең бер мәлгә бөтен буыннары
күзән җыергандай тартышып килде. Күзен кан басты. Үзен үзе белештермәс хәлдә ул селтәнде дә селтәнде. Кылыч тимере ниндидер йомшак нәрсәләрне кисеп, тишеп, кыеп узды, тимергә бәрелеп шыңлады. Ул инде бер нәрсәне айырмый. Күз алдында тоташ бер кызыллык. Кан. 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 Кызыл киемле дошман. Әгәр ул бер генә мизгелгә тукталса да, үзен шулай ук шиеп атачаклар. Йөрәген очлы сөңге белән тишеп чыгарачаклар. Ак чиста гәүдәсен шаба-шаба тураклаячаклар. Пычрак аяклары белән ул кисәкләрне таптап узачаклар иде. Маңгаеннан туктаусыз тир ага. Аны сөртеп алыр шама юк. Күзләре ачыта башлады. Селтәнгән җиреннән җиңе белән маңгаен сыйпап алганчы узган арада аз гына дигәнче генә берни дә күрми торды. Күзләрен ачса, каршында үзеннән 3-4 яшькә генә өлкәнрәк урыс егете. Аның тиргә манчылган җитендәй озын чәчләре маңгаена асланган. Бүреге бер якка кыйшаеп төшкән. Зур куе зәңгәр күзләрендә әҗәлен тойган булан баласыныкыдай томанлы элпә иде. Җәгъфәр шуларны абайлап өлгерде. Карашлары очрашты. Шул ук мизгелдә урыс егетенең авызы ачулы кыйшайды. Бугазыннан илереп зәһәр тавыш чыкты. Җәядән ышкындырылган уктай алар бер-берсенә ташландылар. Алмашуар өстендәге җайдагын күкрәге белән сакларга теләгәндәй алга сикерде. Урыс егетнең җирән айгыры арт аякларына басты. Озак та үтми, алар тирә-якта ни нәрсә барлыгын белештермичә, кылыч уйнаталар иде инде. Жан көченә кизәнеп сугудан калканнары янчилде, ямшәйде, атлары ак күбеккә батты. Әмма берсенең дә өстен чыгарлыгы сизелми иде әле. Шул чак Җәгъфәр күз ачып йомганчы хәйләкәр адым ясады. Атын тизгенләп артка чүктерде дә, уң як үкчәсендәге типкене Алмашуарның кабыргасына батырды. Хуҗасыннан мондый усаллык көтмәгән айгыр соң көченә киерелеп сул якка ыргылды. Чүккән җайдакка ташланам дип ыргылган дошман сугышчысы исә кылычы белән бушлыкны айкап үтте дә, тыйла алмыйча алга томырылды. Җәгъфәргә шул гына кирәк тә иде инде. Хуҗасының ни теләгәнен бер хәрәкәтеннән аңлый торган тыңлаучан Алмашуар яшен тизлегендә җирән айгыр артыннан сикерде. Урыс атын борып турлаганчы, Җәгъфәр аны куып та җитте, сул ягына төшеп кысырыклап кылычын селтәде. Үзе өчен иң уңайсыз хәлдә калган мизгелдә дошман кинәт мәкерле итеп көлеп җибәрде. Тешләре ыржайды. Ул ярсыган атын борырга азапланган арада Шам кылычның үткен ұшы аның күкрәген кыеп узды. Җәгъфәр бер чапты, кизәнеп торып тагын чапты. Көлүне күтәрә алмаган жаны тыйла алмый. Ул һаман кизәнә иде әле. Шул чак якында гына нәрсәдер лыпылдап җиргә барып төште. Тимер шыңлады. Ай, углан, булдырдың. Инде суына төш. Таныш тавыш, калын күкрәк тавышы ишетелмәсә, Җәгъфәр инде ияреннән сыгылып төшкән гәүдә өстендә тагын күпме кизәнгән булыр иде, үзе дә белми. Шунда гына айнып китте. Борылып карады. Шәһид морза җәпләренә кадәр батып кергән сөңге өчен яшел ширәм өстенә җәйрәп төшкән корбаны гәүдәсеннән суырып алды да Җәгъфәргә елмайды. Үз итеп дәште. Сугышта онытылма. Дошман берәү генә түгел. Юкса әнә кара. Үзенә нинди куркыныч янаган булганлыгын егет шунда гына аңлап алды. Урыс егете юкка елмаймаган икән. Рәхмәт, Асылзәдә. Тезгенен бушатып китәргә укталуга, аны Шәһид морзаның салмак, сугыш барышында кирәгеннән артык тыйылган сабыр кул ишарәсе туктатты. Ашыкмасаң да буладыр. Әнә, качалар. Җәгъфәр сугыш яланының бушап калуын шунда гына күрде. Казан гаскәре дошманны бөтен кыр буена кысырыклап, булакның текә ярларына китереп кыскан. Кызыл киемле яугирләр бер-бер артлы аска төшеп гаип булалар иде. Нәкъ менә шул мизгелдә калга манараларыннан бер-бер артлы авыр гөрсөлдәү авазлары ишелеп төште. Булак өстендә булганчык су баганалары күтәрелде. Инде тына төшкән иңрәү, үкерү, ат кешнәү авазлары яңгырады. Бираздан ядрәләр алга күчеп, инде елга аръягында бер-берсен изеп сытып кашып баручы дошман өйрө өстендә шартлый башлады. Аларга урыс туплары җавап бирде. Әмма алар казанлыларны зарарламый,
Ядрәләр калага җитә алмыйча, ике арадагы бушлыкка төшә, зыян зәүрәт салмыйча, куе ширемлектә йотыла иде. Җиңүчеләр яралыларны һәм кафир кулыннан шәһид киткән изге батырларның гәүдәләрен җыеп, кире кальгага әйләнеп кайттылар. Улуг мәмләкәт, дөнья сәүдәсенең үзәге, Хөр Казан патшалыгыннан кан даулап, җир, мал, нан яуларга килгән урыс гаскәре, аларга сатылган хыянәтчел Шаһ Гали хан кавеменең беренче һөҗүме әнә шулай тәмамланды. Казан халкы батырларны чәчәк, сусыннарын басарга ширбәт, тамакларын туйдырырга тәгам белән каршы алды. Уен көлке, җыр көй башланды. Җиңү исерткеч дәрәҗәдә саллы тоела, куанып җырларлык дәрәҗәдә татлы иде. 150 меңлек ширу белән килдем дип мактанган Явыз Иванның сүзе аяк астына салып тапталды. Хакы булмаган килеш шар, патша дигән улуг исемне дәгъвалаган, тәмгысы, нәфесе шиксез яшь кенәзнең горурлыгы сындырылды. Нечкә күңелле бүз углан Җәгъфәр генә бәйрәм сыйында катнаша алмады. Укшыды, күңеле булганды. Ризык күрүгә күз алдына җитен чәчле урыс килде. Яраларыннан ургылган канның укшыткыч исен туйган кебек булды. Иптәшләреннән аерылып, ул манара төбендәге куаклык арасына кеше күзеннән ераккарак барып ятты. Тәне калтырый, үзеннән үзе җирәнә иде. Моңарчы гомердә татымаган газаплы хәләте әле шактый озакка сузылды. Шау-шу басыла төшкәч, ботакларны аралап чыккач та ул үзенең яудашларын, нигәрләрне тапмады. Күрәсең, алар да аның шикелле үк кичерешләрен кешеләргә күрсәтергә теләмичә, кайсы кая таралышкан иде. Шәһәрдә бәйрәм тантанасы дәвам итте. Флүс Латифи. Хыянәт. Урыс станында. Барын сиңа ни кылдым? Бирең ике булмасын. Йортың караң калмасын. Ханнан ханны мин йыктым. Хан булып син дә калмассың. Сөт урынына кан куйдың. Канымны түгеп ни кылдың? Казан, Кырым, Аждаркан, кунымны сорап купканда ни булганын анда күрерсең. Идегәй, борынгы татар дастаны. Кальгадагы туплар тынып калды. Хан гаскәренең соңгы атлылары капкадан кирип югалды. Булакның текә ярыннан кысырыклап төбе лайлалы салкын суга шумдырылган сугышчылар дөньяда булган, үзләре белгән иң ачык каһәрләү, сүгенү, ләгънәтләү сүзләреннән буылып, бер-берсен эзләргә, дусларын, билешләрен, якыннарын барларга кирештеләр. Бөек кенәз Гали җәнәпләре карамагындагы сайланма полк бу бәрелештә катнашмады. Иван сәүдәгәр тәкъдиме аның кудалавы белән шушы полкка азык-төлек, атларга сылыдыр, пешәндер юнәтүче итеп тәгаенләнгән Василий буларны читтән, булакның сул ярындагы ачыклыктан, арбалар өстенә өелгән пешәнлектән күзәтеп торды. Беренче тапкыр сугыш дәһшәтен үз күзләре белән күрде. Казанлыларның ярсу гайрәтен, атлыларның уктай атылып гаскәр эшенә керүен, аны урталай ярып тураклый, тарката белү сәләтен күрде. Дөрес сөйлиләр. Казанлылар кыю, батыр, сугышка маһир халык икән, дип уйлап куярга өлгерде ул. Шул мизгелдә Сань кисенә төште. Сафлар арасына текәлеп, күзе авыртканчы энесен эзләде. Сөлектәй шаптар өстендәге һәр пәһлеван аңа Санька булып тоела. Аның һәр силтәнүеннән йөрәге кысыла. Ачуы, нәфрәте күкрәгенә генә сыешмыйча, авызын ачса күкләргә ургылыр сыман иде. Ләкин текәлебрәк караган саен күрде. Буларның берсе дә Санька түгел. Булар шын гаскәриләр, ат өстендә кыйып куйгандай утыручы оста, маһир сугышчылар.
Ул аларның кара мыеклары астында ялтыраган ак тешләрен дә, ашудан зур булып ачылган күзләрен дә абайларга өлгерде кебек. Шунда тагын әллә нәрсә булды. Аксыл чәчле татар сугышчысын күрүгә шак кына Санька дип кычкырып җибәрмәде. Кан чыкканчы авырттырып иреннәрен тешләде. Кырыйдан якынлашып килүче сөңгеле урыс атлысын күрмичә, ул каршындагы пәһлеван белән алыша. Кылычларыннан ышкыннар чәчри, калканнарының бәрелүеннән күкләр дөберди кебек иде. Үзенең гаскәри түгеллеген, монда бөтенләй башка максат белән килүен онытып, Василий исерткеч ярсуга, сугыш хәлакәт шаукымына бирелүен сизми дә калды. Аксыл сары чәчле татар аста кала башласа, йөрәге кысылды. Бөтен буыннарын яндыргыч курку өттереп алды. Аны Саньканың урыс кулыннан үтәчәге рәнҗетә. Туганының казанлылар сафында булуы үрти. Моны булырга тиеш түгел, гайре табигый эш саны иде. Шул ук вакытта ул Саньканы жәлли, үлемен дә теләми иде. Урысның кылычы күтәрелгән саен ул тешләрен шыкырдатты. Үз ирегеннән башка бугазыннан кыргый авазлар чыкты. Менә атлы урыс килгән шәпкә сөңгесен сары чәчленең күкрәгенә батырды. Киерелгән гәүдә бер генә мизгелгә өскә омтылгандай тартышып куйды да, башы кайрылып аска салынып төште. Йөрәге бер учка сыярлык булып кысылган Василий Казан кешесенең кәгазьдәй ак йөзендә сызылган кара мыекны, куе кара кашларны күреп алды. Юк, бу Санька түгел, Александр түгел, дип илереп кычкыруын сизми дә калды. Тиле кешедәй шүмәлә өстендә сикергәләргә, үзен үзе йодрыклары белән тукмакларга кереште. Юк, Санька түгел. Буйга да кешерәк, җилкәләрдә ул кадәр киң түгел, Санька түгел бит. Минем жан кисәгем, нигә үләргә тиеш ди әле ул. Кинәт ул тилереп сикергәләгән җиреннән таш кебек катты да калды. Әле күптәнме генә үзе өчен дошман санаган, улына үлем белән янаган, элек газиз туганы булган, хәзер исә татарларга сатылган хыянәтче бер жан өчен инәлүен, йөрәге шуңа бәргәләнүен аңлап, абайлап, куырылып килде. Авыртканчы киерилеп ачылган авызындагы шатлыклы авазлар ыңгырашуга охшаш өн белән алышынды. Мин нишлим? Дошман өчен инәләмме соң әллә? Нинди хурлык! Икебез ике якта. Башыннан ургылып кытырынып уйлар ташкыны узды. Энесенә ачуыннан шак кына буылмады Василий. Бер карында ярылган, тамырларында бер үк кан агучы туганының казанлыларга тугрылыгын, шыгырыннан чыгып пычакка пычак килгәндә дә сүзен бирмәвен, салкын канлылык саклап, үз фәлсәфәсен аңа Василийга үткәрергә тырышуын күтәрә алмады. Ул аны аңларга тырышып карамады түгел, уйланды. Бихисап йокысыз төннәр үткәрде, ләкин барыбер энесен аклар сәбәпләр тапмады. Тапкан хәтлесе исә ышандырырлык, туганыңнан баш тартырга мәҗбүр итәрлек дәрәҗәдә саллы түгел иде. Бер ятакта тәгәрәп үскән, ерак илләр гизәргә, мал төяп күз күрмәгән, колагы ишетмәгән мәмләкәтләргә сәяхәт кылырга хыялланган яшьлек дусты, туганы башка, бөтенләй башка кеше иде инде. Хикмәт аның сакал мыегын татарча китәреп, казанча киенүендә генә түгел, кыяфәтләрендәге үзгәрештән бигрәк Саньканың үзен тотышындагы сәер басынкылык, Василий инанган, табынган нәрсәләрнең аңа чит ят булуында, иң сәере аңларга теләмәвендә иде. Идел буендагы текә ярда тәгәри елап, үксүен чыгармас өчен иреннәрен тешли үч алырга, энесенең хәлакәте өчен казанлылардан канлы үч кайтарырга ант эчкән тугры жанлы Василий 17 ел аймыл яшәү дәврендә мондый очрашу булыр. Була калса, мондый да дәрәҗәдә салкын булыр дип күз алдына да китермәгән иде. Инде менә күр, сөен, шатлан. Я булмаса, ачуыңа бул, үзеңне кыйна. Санька бар да кебек, әмма шул ук вакытта инде ул юкта. Әллә булганлыгыннан булмаганы яхшырак идеме соң? Якты, кадерле истәлекләр белән яшәвең 1000 тапкыр артыграк түгел идеме? Хай, Идел шыңгылларында тынчыккан булса, бу кадәр интегелмәс тә иде. Булакны кичеп арча кырына таба үтәсе полкларының хурлыклы чигенүе, кызу канлы, сүзе аста калганны бер дә күтәрә алмаган Иоанн Васильевичны ярсытыр. Күзенә ак кара күренмәс хәлдә тагын яңа гаскәрләрне яуга ташлар дип көткәннәр иде. Әмма яшь князь бу юлы үзенә хас булмаганча салкын канлылык күрсәтте. Каладан ук һәм ядрә җитмәс ераклыкны чамалап,
Полклар кирәк яракларын, җиһазларын урнаштырырга кереште. Гаскәрнең бер өлеше атларга төялеп башка яклардан урау юлларын эзләргә чыгып китте. Җиңелү ничек кенә ачы булмасын, Казанга килү һәм чыгу юлларының күпчелеге инде урыслар кулына төште. Һәр тарафтан камалышта калган казанлылар хәзер тышкы дөнья белән аралаша алмый. Алар бары тик җыйган маялары, туплаган азык-төлекләре һәм кирәк яраклары белән генә канәгатьләнергә мәҗбүр булачак. Камауның озакка сузыласы, яшь кенәзнең барысында алдан уйлап, ныклы әзерлек белән килгәнлеге, сугыш һөнәреннән хәбәре мәгълүматы булмаганнарга да ачык аңлашылырлык иде инде. Сугышчылар киндер чатырлар корырга кереште. Мәскәү хөкемдарының үз чатыры исә гаскәрнекеннән 2 ук очышы ераклыкта, кечкенә генә калкулыкта урнаштырылды. Аның тирәсенә сайланма полктан князь, воевода балаларыннан оешкан төркемнән сак куелды. Алар үзләре танымаган бер кемне дә чатыр янына якын җибәрергә тиеш түгел иде. Казанга каршы олы яу белән кузгалыр алдыннан митрополит Макарийның изге фатихасын алган һәм Мәскәү ширкәүләрендә 2 көн, 2 төн дуга кылудан башлаган яшь князь монда да Алла сүзен алга куйды. Гаскәр урнашкан болыннарда киндердән ширкәү чатырлары корылды. Түбәләренә изге сулар сибеп, тәреләр беркетелде. Арыган гаскәр, ашчылар, улаучылар, гаскәрне азык-төлек белән тәэмин итәргә ялланган сәүдәгәрләр арып талып, соң гына йокыга талдылар. Аларның иң сөендергәне шул булды. Күз алдында иге-чиге күренмәгән Ширүнең тыныч кына чатыр корып ятуына казанлыларның әллә ни исе китмәде кебек. Алар үз көчләренә, калганың алып булгысызлыгына артык ныгышаналар идеме, әллә бер-бер яктан ярдәм, өстәмә көчләр килүен көтәләр идеме? Моны бер кем дә фараз итеп тормады. Арулары шиктән ашкан, иң беренче теләк тизрәк башны мендәргә төртү иде. Җибүзәрлектә хәле калмаган Василий бик озак йокыга китә алмады. Гаскәриләр корган чатырда урын табылса да, ул Казансу өстен Идел тамагына тутырган көймәләрдә урнашуны артыграк күрде. Аның бердән сугышчылар белән бергә ятып төнен казанлылар яу шапса, тормышын куркыныч астына куясы килми. Икенчедән, төятеп килгән малга да күз кулак булырга кирәк. Сакка куелган гаскәргә ул тамчы да ышанмый. Әгәр җае килсә, аларның бер төн эчендә ярты көймәне беренче чыраган нәфесле шайтанга аткарачакларына иманы камил иде. Шуның өстенә көймә төбендәге имән мишкәләрдә шымырдаган ачы бал, күз яшедәй саф аракы бик күпләрнең күңелен инде күптән кытыклый, ымсындыра. Монысын да истән чыгарырга ярамый. Дөрес, исерткечне гаскәр башлыгы рөхсәте белән генә саттыралар. Әмма елгыр, үткенрәк сәргаскәрләр үзләре дә, гади сугышчылар да мишкә тирәсенә сугылып узуны гаепкә санамый. Бер шәркә кемгә зыян китергән? Ишеңне тишмәс әле. Авызыннан аракы исе бөркелгән ул адәмнәргә башлыклар күз йома. Мөселманнардан яулап алыначак кала, ондагы иксез-чиксез байлыкның озакламый кулга төшәчәгенә өметләнү, барысына да берникадәр дәрәҗәдә масаю, кәләйлек өстәгән. Күбесе ни кыланганын белми иде. Ширкәү чатырларында урысларның өстенлеге, татарның басурманлыгы, түбәнлеге хакында поплар, руханилар җибәргән агулы сөрем һәммәсенең акылын томалаган. Барысы да Казанның ансат кына җиңелүен, камалышка түзә алмыйча тезләнүен, ефәк мендәргә салып, шәһәр капкасы ачкычын чыгарып бирүләрен көтә иде. Татарлар аракы эчми, диннәре кушмый, дип уйлап алды Василий һәм көлемсерәп куйды. Казанны алгач бу мишкәләрнең һәр берсе алтын бәрабәренә китәчәк әле. Иван белеп әйтә, шанлы урыс гаскәре шатлыгын аракыга батырып юачак. Никадәр генә уңайлырак урын сайламасын, ятагының җаен таба алмады. Я аркасын нидер кырды, я аягы ниндидер очлай бергә барып бәрелде. Шикмәнен башыннан ук бөркәнсә, тынына булды. Ачса, колак төбендә безләгән, канга сусаган шерки өйрө битенә, тәненең ачык өлешләренә ябырылды. Урыс гаскәренең казанлыларга шул шерки өйрө шикеллерәк кытылгысыз җафа икәнен күз алдына китереп, ул янәдән елмайды һәм теш арасыннан сүгенеп, бөгәрләнеп ятагына сеңде. Саташулы бимазалы төн йокысы барыбер үзенекен итте. Бираздан күзләре йомылды. Идел ягыннан искән салкынча җилдән бирешеп, көймә төбенә сиңгән гәүдә өстендә шерки болыты кытырды. Ышлы безләрен корбанның итләш муенына батырып, алар туй итәргә кереште. Әмма 2-3 көн рәттән юньләп йокы күрмәгән Василий инде моны сизми. Ул әйтерсең лә караңгы, төпсез упкынга чумды.
яқты дөнья белән бәйләп торучы бөтен нәрсә шартлап өзелдемени, гырлап, йоклап та китте. Менә Казанны алганнар имеш. Биек таш манаралардагы туплар гөрселдәп бәйрәм утата, урамнар урыс гаскәре белән тулы, шәһәрдә бер генә татар заты калмаган. Шилтәр тәрәзәле, олы, якты ташпулатлар, будай белән, арыш белән тулы амбарлар, мал тулы лапаслар, кызыл мал, асыл таш, алтын көмеш шыңлаган бай кибетләр, барысы да урыс кулында. Гаскәр бәйрәм итә. Көймәләргә бәйләп кыл тутырганнар, кәнизәк кызлар, һөнәрчән куллы хатыннар, яшүсмерләр, балалар, алардан читтәрәк аяк куллары богаулы осталар, һөнәрчеләр. Ни шатлык! Дөнья базары шау итәчәк. Мәскәү сәүдәгәрләре кесәсенә, урыс кенәзлеге хәзинәсенә әле тагын күпме алтын агылачак. Василий да үзенекен ычкындырмаган имеш. Менә ул калганың дошманнан тазартылып бетүен вәкәр белән генә көтеп алды. Басмалардан яр өстенә аракы мишкәләрен тәгәрәтергә буйырды. Бер тустаган ичимлеккә сусаган сугышчылар, хезмәтчеләр аның авызына гына карап торалар имеш. Алар бер-берсенә 30 чиләк сыйышлы авыр мишкәләрне иткәнче чыгарып та куйдылар. Китте сәүдә, китте алыш, китте биреш, китте бәйрәм. Бер шәркәсе, бер алтын. Казан малын имеп байган, көчле дошман белән алышып арыган гаскәр акчасын жәлләми. Әйдә, эш, бәйрәм ит, бие, җырла, уйна. Мәскәүгә кояшны каплап торгандай, көнчыгыштагы сәүдә юлларына хуҗа булган Казан безнеке, үзебезнеке, урысныкы. Җиңү шаукымыннан исергән Василий үзе дә шүмешләп аракы шүмерә, әмма күп мешмәсен, башына китми имеш. Авызын киң ачып кычкыра. Күтәр мишкәсе белән, агыз шишмә иттереп, йөссен халык кылач салып. Шул чакта әллә нәрсә булды. Үзле балчыкка түгелгән аракыдан аягы таеп китте дә, басма буйлап аска, көймә төбенә тәгәрәде. Басмага беркетелгән тупсалар кабыргасын санап чыкты, лып итеп такта идәнгә килеп төште, сыны катты. Аягына басарга өлгермәде, өстенә бөкесе дә ачылмаган юан мишкә тәгәрәде. Аны тибеп җибәрсә икенчесе төште. Әйтерсеңлә җан ияләре, мишкәләр төрле яктан аны кысрыклый. Һөҗүмгә күчкән татар атлы гаскәре җитезлеге белән әле бер, әле икенче ягына төшәләр, авырттырып бәрәләр иде. Авыртуга, кысрыклауга чыдый алмый, Василий бар көченә кычкырып җибәрде. Бугазыннан ургылган куркулы ачы авазларга мишкәләр дөбердәве кушылды. Мөмкин булса, ул ике колагын кысып, теләсә кая, урманга, болынга, тау араларына качып китәргә әзер иде инде. Бары тик тавыш кына булмасын. Әмма кыймылдый алмас хәлгә җиткән, мишкәләр аны ике яктан кысып, менә уклау астындагы камырга әйләндерәчәкләр иде. Бу ни бу? Нәрсә булды? Аның кешедән бигрәк үзенә атап әйтелгән соравына, җан ачысы белән бәргәләнеп кычкыруына җавап бирүче булмады. Көймәдә мәхшәр. Бәйләреннән ышкынган мишкәләр тәгәри, җилкән кылгалары җилдә уйнаклаган камыш сыман бөгелеп сызгыра. Әллә ничә йөз батман сыйдырышлы көймә үзе упкынга эләккән йомышкадай уйный. Янтайган сайын кырыеннан ургылып булганчык су ташкыны керә иде. Күрәсең, тимер чапага ыргакка тарттырылган арканнар өзелгән, иреле-ваклы көймәләр бер-берсенә бәреләләр. Корбанына ташланган бүрдәй һич көтмәгән яктан өскә сикерәләр. Юлда очраган бар нәрсәне җимереп, ватып, изеп, сытып баралар иде. Казан ягыннан кытырып җил исә, ул авыз ачарга да бирми, тынга каплана. Күк йөзен кара тузан болыты каплаган. Иртәнге кояш аның аша тутыккан кызгылт бакыр таба шикелле таплы-таплы булып күренә. Җир йөзе кичке эңгердәй караңгылыкка чумган. Уфыктан уфыкка җен туе, канлы өермәләр йөгерә. Алар инде ярым баткан көймәләрне өерләп иделгә, тау-тау актарылган дәһшәтле дулкыннар кочагына куалар иде. Василийның йокысын кул белән йолкып аттылармыни? Мие кытырып эшли башлады. Бу афәттән гарасаттан, бу мәхшәрдән ничек кутылырга? Ләкин өстенә ишелгән мишкәләрне аралый-аралый күпме башватмасын, кутылыр чара юк иде. Алда да, артта да, уңда да, сулда да мәкерле Казан су, шашкын дулкыннар, булганчык шыңгыллар. Үзе шикелле бәргәләнүче көймәчеләр, сәүдәгәрләр ярдәмгә килә алмый. Аларның кайберләре инде сытылып, мишкә астында калган. Кайберәүләр кычкырып булганчык суга ташлана, әмма чыкканнары күренми.
Хәер, аларны карарга ара юк. Шак кына авызыңны ачтыңмы, шашынып шайкалучы көймәдәге мишкәләрнең берсе өстеңә төшәчәк, сытып ташлаячак. Шул чак дулкыннар өстендә шайкалып, иелгән саен су чумырып баручы көймә туктап калды. Бер якка янтаеп авышты, аның өстеннән калын су ташкыны шаулап узды. Аракы мишкәләре камыш бөкеләрдәй су өстенә күтәрелде. Аларның берсен иярләп өлгергән Василий да дулкын иркенә буйсынып агып китте. Җыясы ризыгы бетмәгән икән әле. Кушкыл төскә кергән таудай дулкын аны иң өстенә күтәреп селтәде дә Казансу тамагының комлы ташлы ярына китереп бәрде. Аяк астында каты җир туйган сәүдәгәр авызына тулган ләмле балчыктан судан тынчыга алга үрмәләде. Тешләре, тырнаклары белән үлән тамырларына, талларга ябышты. Икенче, тагын да көчлерәк, тагын да дәһшәтлерәк дулкын куып җитте. Һәм аның акрын кыймылдавына үртәлгәндәй, җилкәсенә күтәреп яр кырыена ук шыгырып ташлады. Артык хәле калмаган Василий тагын беренче адым шуышты да, ниндидер калкулыкка менүен абайлап, җиргә сузылды. Күз алдында утлы быжыралар биеште, тәне, аяк-куллары үтереп сызлый иде. Кытырып аккан су буенда бер йотым су эчәргә тилмереп, кипшергән телен авыз куышлыгында йөрткәләде. Әмма кушушлап шул суны эчәргә, тагын яр буена үрмәләргә аның көче дә, теләге дә калмаган иде инде. Башында бер уй бәргәләнде. Су куркыныч. Судан читкәрәк. Берничә мизгелдән ул үлектәй сузылып ятты, онытылды. Хушын җуеп саташулы хәләттә күпме яткандыр белми, колак төбендә яңгыраган ачулы тавыштан айнып уянып китте. Артына тибеп кара, бәлки исәндер. Күзен ачса янында Иван сәүдәгәр белән бер төркем кораллы укчылар басып тора. Аллага шөкер. Исән икәнсең әле, диде Иван. Тора аласыңмы? Аңа җавап бирмичә генә Василий уфтанып ыңгыраша аягына басты. Җанын мин бораулап торган сорауны бирде. Ни булды? Көймәләр ничек? Баттылар. Сүзләрен теш арасыннан бүлеп чыгарды Иван. Татарның сихерчеләре, явыз, кабахәт җаннар. Сихерләп җил давыл чакырдылар. Күрдеңме? Ирмәләр алар ягыннан килде. Барысы да баттымы? Дип илереп җибәрде Василий. Минекләр дәме? Улама. Иванның тавышына ачу, кыяфәтенә усаллык чыкты. Бер син генә зыян күрмәгән, җитәр. Тор да әнә ярдәм ит. Калган таралган малны җыярга кирәк. Василий шунда гына атлы олауларны, ярны буеннан буена иңләп килүче кораллы кешеләрне абайлап алды. Алар дулкын чыгарып ташлаган мишкәләрне, капшыкларны, көймә калдыкларын, мәйетләрне җыеп арбаларга төйләр иде. Әле кичә генә шау яфракта утырган урманлы куаклы җир ачык яланлыкка әйләнгән. Төбе тамыры белән кубарылган агачлар, шәрәләнгән куаклар, барысы да кытышкыч зилзилә үтүе турында сөйли иде. Бөтен кыр капланып ташланган йөкләр белән тулган. Арбаларда тау-тау өелеп торган пишән кибәннәренең изе дә калмаган. Бөртегенә хәтле өермәгә уралып, Идел ары ягына очкан иде. Күрәсең, камау барып чыкмас. Иписез, пишәнсез, аш ялангач калган гаскәр белән әллә ни кыра алмассың, дип уйлап куйды Василий. Йөрәген үкенеч, бар малыннан колак кагу ачысы кисеп үтте. Ни аяныч! Казан патшалыгының әкияти хәзинәләре кул сузымында гына юкса. Бер йодрык белән бәрергә иде дә, диварларын изеп, манараларын аударып, төнге ташкындай ыргылып кирергә иде. Югалту ачысы да бу кадәр газаплы булмас иде. Аның уйларын сизгәндәй Иван сәүдәгәр тавыш бирде. Ташсындай катып торма. Хәзер икенең бере. Я Казанны тынчыктырып малны кайтарабыз, я булганны җыеп эшкә җигәбез. Кыймылда. Тәнендәге арту сызлауны җиңеп Василий аларга ярды. Укчылар акрын гына үзара сүз алыштылар. Казанны Алла кодрәте яклый инде әллә? Яклый пычагым, ишеттең бит инде, сихерчеләре, кабих җаннар, җил давыл чакыра беләләр. Ни булса да ризыксыз монда озак тора алмабыз. Суган суы суырып кына сугыша алмассың. Анысы шулай. Күрәсең, иртәгәдән дә калмый, кирдән өйгә Мәскәү якларына кыякларбыз. Хурлыгы ни тора? Җитте сезгә, юкка лыгырдамагыз.
Әмір бирсәләр, аш көйдә сугышырсыз, дип кемдер ачулы кычкырып куйды. Иң яхшысы, таралган чәчелгән малны күбрәк җыйгыз. Һич югы бүген тамагыгыз тук булыр. Барысы да бөек князь Иоанн Васильевич Гали җәнаплары иркендә. Һәм чыннан да барысы да Иоанн кулында иде күрәсең. Азмы күпме әйбер кара җыелып, югалтуларны барлауга, азык-төлек юнәтүчеләргә гаскәр башлыгының фәрманын җиткерделәр. Кичекмәстән иң шыдам, түзем, җитез атлар белән Мәскәүгә, Зиягә шабарга, бөтен шәһәрләрдән икмәк, җылы кием салым төяп, яңадан Казан тарафына сәфәр чыгарга. Фәрман нигезендә һәр бояр кимендә бер полыклык мал бирергә мәҗбүр ителә. Патша казнасыннан кирәгенчә алтын-көмеш алырга рөхсәт ителә иде. Василий моңа бик сөенгән иде. Иртәнге гарасаттан ул, дөресен әйтергә кирәк, шактый шүрләде. Казанны чыннан да сихерчеләр яклый, аны гади корал белән генә алып булмыйдыр дип, уена беркетеп куйды. Әмма моны кемгә дә әйтергә базмады, эченә бикләде. Менә ниһаять котылу юлы күренде. Мәскәүдән урап килгәнче ни генә булмас та, тагын нинди генә җилдәвыл чыкмас. Һәр хәлдә сугыш кырыннан читтәрәк булуың хәерле. Шуның өстенә дәүләт казнасыннан агыласы алтын-көмеш тә бармакка йокмый калмас. Иван белеп сөйли. Ләкин иртәрәк шатланган булып чыкты. Уйларының ышына да чыга алмады, Иван касыгына төртте. Күз кысып, башкалардан читкәрәк кырдан җыелган мал өемнәренә таба кире китәргә амлады. Тирә-ягына каранып, ашыгып пышылдарга киреште. Мин Мәскәүгә китүчеләргә башлык итеп тәгаенләндем. Василийның авызы колагына җитә язды. Хуплап баш селкеде, әмма Иван аны күрмәгәндә сыман үзенекен дәвам итте. Син монда каласың, аң бул, йоклап йөрмә. Менә бу исәбе алынмаган туздырылган байлык хәзер синең кулда, диде ул, мишкәләр, капшыклар, чыпталар өеменә күрсәтеп. Дөнья хәлен белеп булмый. Алай-булай без килгәнче, Казан кулга төшсә, форсатны ычкындырмассың. Ә Мәскәү малыннан тамганы минем кулда. Борыныңа киртлә. Бары бергә, югы уртак. Василий кара кыйылды. Нишләп мин? Биткәнме берәр? Иван аңа әйтеп бетерергә дә ирек бирмәде. Йодрыгын ияк астына терәде. Шым бул. Оныттыңмы? Күпме бурычың барлыгы исеңнән чыктымы? Энеңнең Казанлыларга сатылган хәсис икәнен белсәләр, Иоанн Васильевич беренче очраган ботакка астыра бит сине. Әйдә, сайла. Кайсысы күңелеңә якынрак? Василий телен тешләде. Күпме генә бәргәләнмәсен, пәрәвезгә эләккән чебендәй шапаланмасын, ул үзенең Иван сәүдәгәр ихтыярыннан чыга алмаячагын тагын бер кат аңлады. Күрәсең, чабатага тагылган киндерә шикелле мәңге аның артыннан сөйрәлергә туры килердер ахырсы. Барысына да Санька гаепле. Аның качып китүе, юк, кашу түгел, пычрак хыянәте әтисен шушы әдәмгә гомерлек бурычлы итте. Ул гүргә кергәч, бурыч Васяга күчте. Ләкин иң гаҗәбе шунда, еллар үткән саен ул кимеми генә түгел, артканнан арта бара иде. Әҗәтле буласы килми, ялыктыргыч, алҗыткыч бәйлелектән котылу, Казан малына кинәнеп, Иванның бугазына тыгу теләге китерде дә бит Васяны Казан сугышына. Юкса булай йөрер идеме? Иван кирәген аңлатып бетергәч, яңадан күз кысып елмайды. Борыныңны төшермә. Беләсең килсә, Казанда нибары 30 мең гаскәр бар диләр. Безнең көчкә каршы торырлыкмы? Атна 10 көннән ялынып үзләре чыгачак. Төшендеңме? Сөйләшү шуның белән тәмамланды. Атна үтте, 10 көндә узып китте, ә казанлылар бирелергә уйламыйда. Урыс явы хай хулап, әлемнәрен булгап, ту батып һөҗүмгә чыгуга, калга капкалары ачыла, ярсу атлылар ташкынны юлында очраган бар нәрсәне изеп сытып, турап уза да, яңадан калага кирип бикләнә. Аларның җитезлеге, елгырлыгы шәһәрдә бер кемнең дә ашка интекмәвен күрсәтеп тора. Шуның өстенә туплары тынгы бирми. Бер-бер полк якынлашса, ядрә яудырырга тотыналар. Мылтык аталар, яңгыр булып оклар кыйла. Урыс гаскәрендә һәр кисәк икмәк санаулы. Мәскәүдән көймәләр, олаулар килеп җиткәнче, бар нәрсә үлчәүдә. Зиядәге икмәк ашка үтермәслек кенә, якын тирә татар авылларында ашлык юк. Аны я күмгәннәр, я яндырганнар, суга агызганнар, юк иткәннәр. Явыз дошман кулына эләкмәс өчен барысы да качып беткән. Авыллар буш, авыллар үле. Ирләре яуда, хатын-кыз бала-чага я урманда,
я тагын да ераграк якларга күчеп киткән. Василийның Санькага ачуы кабарганнан кабара, кай чагында буылыр хәлгә җитеп аны сүгә башлый, каргый, ләгънәтли. Зиннәтле йортында балдамайда йөзеп яшәүче энесе казанлыларның үҗәтлеге җенен кытырта. 1000 чакрым юл үтеп килде, ашка койрык чәнчеп ят менә. Ә ул хыянәтче сатлык хаин басурман татарлар белән әҗегеҗе килеп, тәм-томнардан сыгылып торган табын янында урысларны каргыйдыр әле. Ничек каргамасын? Шын татары булып беткән бит. Дөрес, ризыкка икмәккә хуҗа буларак Василий тилмереп ятмый. Тамак тук, үс бөтен дигәндәй. Әмма казнаның ярлылыгы бар нәрсәне гаскәриләр тикшереп, үлчәп туру, барысына килеп тыкшынулары саруын кайната. Үз малыңа үзең хуҗа булмагач, кая монда Иван әйткән керем? Кая табыш? Кая казан байлыгы, алтын көмеш, хәзинә? Юкса үз өендә якыннары арасында бай табын янында гына утырасы кешедә бит. Табын сүзе исенә төшүгә, энесе йортындагы мул сыйлы өстәл күз алдына килде. Гөлйөземнең ниндидер таныш түгел ризыклар, тәгамнәр белән сыйлавын хәтерләп, төкреген йотып куйды. Һай, бар иде ул андый чаклар. Кайсын кабарга микән дип сайланып утырган көннәр. Сәер, бик сәер барып эләккән иде ул Саньканың гаиләсенә. Кәрван сарайдагы саташулы төшкә охшаган очрашудан соң аны гомеремдә күрмәм, рәнҗеттем, үпкәләттем, кайда яшәвен дә белми калдым дип уфтанган иде. Иртән аны Иван сәүдәгәр уятты. Махмыры чыга башлаган Василий икенче якка борылып ятмакчы иде. Дусты өстенә бер чиләк салкын су китереп куйды. Нәрсә? Шаштыңмы әллә, нишлисең? Дип тешләрен шыгырдатты Василий. Ә Иван көлде генә. Тор. Кая барырга кирәклеген әйтсәм, рәхмәт укырсың әле, диде ул, һаман аны юлыккалап. Василий күкрәгендәге йонны шкый-шкый торып утырды, күзләрен уалап сорады. Бер кая да бармыйм. Кая? Тап булмаса берәр шәркә. Өметтә итмә, шәркә булмый, соңыннан. Иванның сүзеннән кайта торган кеше түгеллеген белгәнгә, буйсынып сорарга мәҗбүр булды. Кая барыймсың? Бар, юын, чистарын, диде Иван, аның сүзләрен ишетмәгәндәй. Санька янына барырсың. Өен, балаларын күрерсең. Сез туганнар бит. Аралашып яшәргә кирәк. Василийның йокысын махмырын кул белән юып алгандай булды. Шикләнеп кенә сорады. Кая? Ничек? Йортын белмибез, үзе чакырмады. Иван хәйләкәр елмайды да, гадәтенчә күз кысты. Анысы синең эш түгел. Әзерләнүеңне бел. Саньканың йортына Иван озатып куйды. 2 катлы таш булат иде ул. Төсле пыялалары белән балкыган тәрәзәләре, ак, яшел һәм зәңгәр төсләрне аралаштырып буялган түбә кыйыклары, аның астында ярымайга охшатып эшләнгән тәрәзәчек, өй алдындагы җимеш бакчасы, барысы да энесенең җитенкелекле, мул тормышта яшәвен сөйли иде. Иван үзе кермәде, әмма Василийны өйрәтеп, ни нәрсә сөйләшергә кирәклеген аңлатып кертте. Кичәгедәй дуамалланма, диде ул кинәт мыскыллы тавыш белән. Син тузынсаң, ул да шулай җавап бирергә күп сорамас. Безгә аның ышануы, ярдәме кирәк. Алдан сөйләшкәнне онытма. Ничек тә ризалаштыр. Алтын көмеш вәгъдә ит. Мәскәүдә мул сәүдәгә юл ачылыр дип котырт. Сәүдәгәр кеше кызыксынмый калмас. Кинәт аның тавышына янау усаллык галәмәте чыкты. Сүзләрен теш арасыннан чыгарып, колагына иелеп пышылдады. Мин үзем генә түгел, без күбәү диген. Әгәр риза булмаса, нәселең урамга чыгарга куркып яшәр диген. Үркет. Малайын күрдек, беләбез. Кайда да булса пычакка килеп кадалмас дип кем әйтә ала? Василийның аркасыннан салкын су куйдылар мени. Бүтән тәне чирканыш тартышып куйды. Әмма каршы әйтергә, Иванны туктатырга аның көче юк. Ул тулысынча аның ихтыярында иде. Я, бар. Миннән сәлам әйт, диде Иван аның аркасыннан этәреп. Туганнарча кочаклашып үбешергә дә онытмагыз. Аның тавышына тагын мыскыл төсмере чыкты. Үзен мәче тырнагына эләккән, аның канлы уенчыгына әйләнгән тышкан хәлендә сизгән Василийның әле махмыры чыгып җитмәгән.
Иванның астыртын мәкре дә миенә барып ирешмәгән иде. Ул кыюланып, күптән көтелгән кунактай дәрт белән ишек шакыды. Аны Сәйид ачты. Йөзенә башта кара күләгә йөгерде, ләкин бу хәл озакка бармады, ачылып елмайды. Син, Вася, ничек табасы иттең? Кичә аңлашып та бетермәгән идек, дип сөйләнергә кереште. Әйдә, үт, рәхим ит. Булары өтек-төтек кенә истә калган. Василийның күз алдында гаҗәп бай табын күренеше кат-кат яңара. Ул андагы ризыкларның ят яңгырашлы исемнәрен исенә төшерергә азаплана иде. Монысы пылау, дип елмайган иде Гөлйөзем, ниндидер саргылт төстәге җимешле, итле, дөгеле, таралып торган хуш исле ризыкка күрсәтеп. Белмим, шармы? Ул чакта пылаудан бигрәк Гөлйөземгә таң калган иде Василий. Озын, куе кирфекле, серле кара күзләр, биленнән узган калын кара толым, чиста аппак йөз, сыгылмалы зифа буйсын. Ике бала табып үстерсә дә, инде 30-ның бу ягына чыкса да, энесенең хатыны яшь кызлар шикелле чибәр иде әле. Бер карауга ук аннан ниндидер җылы нур бөркелгәндәй була. Шул талгын дулкын күңелне иркәли, тынычландыра сыман иде. Әйе, килен тиешле кеше матур, сөйкемле генә түгел, бик ягымлы, мәхәббәтле дә иде. Василий аңа карап, телсез калуын, онытылып соклануын сизми дә калды. «Я, ризыктан авыз итик», дип, аны сәйр хәләтеннән Санька чыгарды. Ничә еллар күрешмәгән туганнарның очрашуы бәйрәм түгелмени? Василий исә күзен Гөлйөземнән ала алмый. Энесенең шушы чибәр аркасында Казанда калуын, әти-әнисеннән туганнарыннан ваз кичүен уйлый, улуг хыянәтенең сәбәпләрен аңларга тырыша. Санька урынында булсам, мин нишләр идем икән? Нечкә борынлы, өсте нәни мендәрчек белән капланган керәш савыт тотып кергән Гөлйөземнең бер елмаюы барысын да хәл итте. Күңелендә көнләшүгә охшаш хис кыбырсый башлады. Әллә мин Санькадан кимме? Әллә мин бу чибәрне карата алмаган булыр идемме? Кирәксә Казанда да кала алыр идем. Уйларыннан үзенә үк кызык тоелып китте. Ирен чите белән елмаеп куйды һәм кирәксез фикерләрне башыннан чыгарып ташларга теләгәндәй, сиздерми генә кул селтәп, Гөлйөземнең тылсымга охшаш салмак хәрәкәтләрен күзәтергә кереште. Гөлйөзем исә чынаяк савытларны бер куйды, бер алды, күктән төшкәндәй назлы тавыш белән сөйләнде дә сөйләнде. Чәй эчкәндә, күктәге илаһи затлар белән сөйләшкәндәгедәй, рухи тынычлык кирәк. Бөтенебез бер булып, табигатькә кушылып, искән җилнең иркәләвен, аккан суның талгын пышылдавын, яфракларның шыбырдавын аңлар дәрәҗәдә үз-үзеңә йотылу сорала. Яныңда утырган якыннарыңның җанын үзең белән бер итеп тоярлык рухи тынычлык, җан сабырлыгы булганда гына ичемлекнең тәмен, канга сафлык бирүче ләззәтен тоярсың. Василий буларны аңлый да, аңламый да кебек. Гади бер ичемлек эчкәндә шушындый бөек мәгънәле сүзләрнең табигый яңгыравы Гөлйөзем йөзендәге тантаналы сабырлык аны сәерсендерә. Әмма шул ук вакытта тылсымга бирелгәндәй аңа буйсынырга да мәҗбүр итә иде. Гөлйөзем чынаякларны нечкә борынлы савыттан кайнар сыекча белән чайкап алды. Аны өскә күтәрә төшеп, яңадан тутырды да, иң элек Санька алдына, аннан Василий алдына китереп куйды. Ягез инде авыз итик, кадерлеләрем, күңелегезгә хушлык иңсен, җаныгызга мәрхәмәт, каныгызга мәхәббәт керсен. Санька үзенә сузылган савытны ике куллап алды да, учларын җылыткандай бераз тотып торды. Шуннан соң гына иреннәре янына китерде. Беренче йотымны ясаганнан соң Василийга борылып пышылдады. Чәйнең беренче йотымы беренче мәхәббәт кебек саф, беренче үбү кебек үк нәфиссез булыр. Чәйнең 70 ширгә дәвасы бардыр. Тантаналы, артык озакка сузылган юланың мәгънәсен аңлап бетермәгән һәм булардан инде ялга башлаган Василий аның үзе шикелле үк пышылдап сорады. Нинди ичемлек соң бу? Шул кадәр затлы нәрсәмени? Санька үз алдына елмаеп куйды. Ул ике арада урнашкан татулыктан рәхәт чигеп, изрәп мендәргә таянды. Хатынына баш селкеп эндәште. Гөлйөзем, сиңа әйтәм, пешермәгәнен дә алып кер әле. Күрсәтик, бәлки шап та китәр. Урыс халкы бал эчә, квас, хәмер эчә, чәйне белми. Василий аның бу сүзләренә кичәгечә үртәлеп куйды. Үзе урыс түгел мәллә.
Әмма үзен бик тиз кулга алды, ризалашып баш иде. Һәр халыкның үз ишемлеге. Әйе. Гөлйөзем ак көрәш савытта ниндидер кара көрән төстәге кипкән яфрак алып керде. Аны нечкә ак бармаклары белән уып алды да өстәлгә таратып салды. Бик затлы ишемлек, сихәтле әйбер, дип сөйләп китте Санька. Чин якларыннан кайтартабыз. Бәһәсе алтын белән үлчәнә, сирәк нәрсә. Хәер, нигә әле кунакны һаман сүз белән сыйлыйбыз? Әйдә, эшик, авыз итик, үзең бәяләрсең. Аны Гөлйөзем бүлдерде. Я инде Сәет, артык мактанып ташладың түгелме? Иренә яратып, балага карагандай наз белән күз төшерде. Озын кирфекләре дерелдәп куйды, йөзенә алсулык йөгерде. Буларны да Василий күреп туеп утырды. Алар арасындагы татулыктан көнләшеп, кызыгып калганын да сизде. Гөлйөзем иренең агасына ярарга тырыша иде кебек, табындагы иң тәмле ризыкны аңа таба этеп куя. Зур кара күзләренең ачык карашы Василийның бәгыренә үтеп керә. Үрсәләндерә, уттан алып суга, судан алып утка салгандай эчтән куырылырга, энесенең хәләл җифетенә әйләнгән һәм үзе өчен тыюлы шушы затның ягымлы карашын күрергә, ягымлы тавышын ишетергә теләп, тагын аңа борылырга мәҗбүр итә иде. Икенче бер нәрсә дә гаҗәпләндерә. Кичә ире белән нәрсә булганны беләме бу? Белмиме? Белсә, ничек шулай якты йөз күрсәтә ала? Фәрештә кыяфәтле татар хатынының эшендә бер мәкер, хәйлә ятмыймы? Әмма Василий берничек тә соравын кычкырып әйтә алмый иде әлбәттә. Мин Сәеткә күптәннән әйтеп килә идем инде, дип куйды Гөлйөзем аның уйларын сизгәндәй. Дөньялар имин, ил көн тыныч чагында Угличка кайтып килик, танышыйк дип. Кайчанда булса бер аңлашырга тиеш идек инде. Гөлйөзем, дип сузды Санька. Онытылган нәрсәләрне искә төшереп, җанны кыйнамыйк. Беләсең ич, мин кайта алмый идем. Мин алар өчен үлгән идем инде. Теге дөньядан кире кайтмыйлар, юлы юк. Сүзне дәвам иттерә алмадылар. Бүлмәгә озын буйлы яшь егет килеп керде. Василий авызына кабарга күтәргән ризыгын ярты юлда туктатып, егеткә карап катты да калды. Аның каршында Санька, моннан 17 ел элек югалган Санька басып тора иде. Шул ук буйсын, бәдәненең төзлеген тагын да зифарак итеп күрсәтүче киң җилкәләр, мәрмәрдән уелгандай нык муен, ак йөз, аппак тешләр, куе кашлар. Хәтта аяк атлауларына кадәр таныш. Саньканы кыша иде. Ләкин бер үк вакытта Санька да Санька түгел дә кебек үзе. Үсмердә ниндидер икенче бер затлылык, ул чакта Санькага хас булмаган башкача бер матурлык та бар иде ахрысы. Ныклабрак карагач, тагын күздән кичергәч кенә Василий аңлап алды. Гаҗәпләнүеннән гадәттәгечә шак кына маңгайына сугып куймады. Егеттә Санькага хас ирлек шалымнары Гөлйөземнең үтә нечкә, затлы, хатын-кызларча нәфислеге белән үрелгән. Ишек катында ир белән хатынның иң яхшы төсмерләрен берләштергән, аларның яхшыртылган нөсхәсе басып тора иде. Тагын шунысын да абайлап алды. Күзләре җете зәңгәр түгел, Гөлйөземнеке шикелле сер яшергән зур кара күзләр иде. Шушы баланың җанын кыяргамы? Мин шушы балага кул күтәрергә тиешме? Иван әйткәннәр исенә төшеп, Василий тетрәнеп куйды. Үзе өчен ике газиз җан, Санька белән Гөлйөземнең бәгырьләреннән өзелеп төшкән бу зат та аңа хәзер якын, бик якын, кадерле тоела башлаган иде. Шәйләре тәмле иде. Баштарак авызны бөрештергән кебек тоелса да, соңыннан тәнгә рәхәтлек бирә, җиңеллек китерә икән. Гаҗәп ишемлек, дип уйлап куйды Василий. Аның фикере уйлары беризгә төшә алмый үткәннәр арасында бутала, күңелендә кайнаган ачуның зәһәре башка истәлек хатирәләрне юып алып китә иде. Шыннан да гаҗәп бит. Шәй эчкәч, ишек алдына чыктылар. Шул чакта Василий гәүдәсендә рәхәт җиңеллек тойды. Башы ачылып китте, әйтерсең сиздерми күзгә күренми генә басып, изеп торган билгесез шир сырхаудан котылды. Бакчада алмагачлар, кура җиләге шомырт, карлыган куаклары, уртадагы ачыклыкта ак мәрмәрдән шактый гына олы хавыз, ягъни бассейн ясалган. Аның бер як кырыендагы таш улактан шилтерәп су агып тора, хавызда исә төрле су үсемнәр чайкала. Төбендәге төрле төстәге шуер ташлар, вак дулкыннар аркылы
биеп торучы ниндидер жан ияләрен хәтерләтәләр. Шушы тын пышмакка килеп утыргач, Василий әкрен генә Иван сәүдәгәр әйткәннәрне сүтәргә кереште. Сакланып кына сорау бирде. Кичә сөйләшкәннәрне хәтерлисеңме? Сәйетнең битенә куе кызыллык йөгерде. Зәңгәр күзләреннән кара шәүлә узды. Мин ул хакта бүтән сөйләшергә теләмәс идем, диде ул, агасының күзләренә туп-туры карап. Мин инде Казан кешесе, күреп торасың, динем бүтән. Анысы әһәмиятле түгел, дип бүлдерде Василий. Динең бүтән булса да җаның урыс ич. Без бит туганнар. Аңлыйсыңмы? Туганнар. Кан тамырларыңда безнең кан, урыс каны ага. Динсез дәһри булсаң да, басурман булсаң да, тагын әллә нинди курчакларга табынсаң да, белергә тиешсең. Урыс кайчанда урыс булып кала. Әгәренки син үз кавымыңа ярдәм итмисең икән, синең бу дөньяда яшәргә хакың юк. Урыс башкача яшәргә тиеш түгел. Аңлыйсыңмы син шуны? Беләсеңме? Яхшы, бик яхшы аңлыйм, Василий. Әмма сез әйткәннәргә күнә алмыйм. 17 ел татар арасында яшәп, алардан бер кәррә яманлык күрмәдем. Хәзер шуңа этлек белән җавап биримме? Булмый. Онытма, хатыным татар, улым, кызым татар. Мин аларның бердән-бер яклаучысы, саклаучысы. Сәйит бераз уйланып торды һәм үзе өчен гаять авыр нәрсәне хәл итеп бетергәндәй, маңгайын ушлап, авыр сулады да тагын дәвам итте. Мине теләсә нишләтә аласыз? Хатыныма, балаларыма гына тимәгез. Туган икәнсең, бер нәрсәдә килешик. Иң яхшысы, бу сөйләшү булмады дип уйлыйк. Сез әйтмәдегез, мин ишетмәдем. Җаныбызга гына халмыйк. Мин сезгә зыян китермәм, ишеткәннәремне кемгә дә чыгармам. Шушының белән битерик. Калганы барысы да Алла кулында. Теләсә ярлыкар, кирәксә җәзасын бирер. Василийның тагын ачуы кабарды. Энесенең басынкы сабырлыгы бөтен тәкъдимне читкә тибәреп юкка чыгарып бару аны үрти, үрсәләндерә иде. Йомышын үтәми кайтсаң, Иваннан игелек көтмә. Анысы да күңелендә авыр таш булып ята. Үзенә яхшылыкка әйтәбез юкса, Казанга ни нәрсә янаганын чынлап аңламыймы, аңламамышка салышамы? Дивана түгел лабаса. Ачуын эшкә йотып, аның үзе шикелле салмаклык белән сөйләргә тырышты. Иң каты мәкерле сорауын бирде. Казан урыс кулына калса, тагын урыслыкка чыгарсыңмы? Безнең дингә күчәрсеңме? Мондый сөальне көткән идеме, әллә инде күптән җавабын әзерләп куйган идеме? Санька бер тында әйтте дә салды. Илгә ни булса, безгә шул булыр. Башкасын көтмим. Озак сөйләштеләр, әмма аңлаша алмадылар. Санька тискәре, үз сүзендә каткан үҗәт әдәмгә әйләнгән иде. Василийның соңгы фикере шундый булды. Хушлашканда Иван өйрәткәнне үзәгенә үткәрерлек итеп әйтергә тырышты. Караны, әгәр белгәнеңне хан сараена тишсәң, үзең түгел, улың җавап бирер. Аны үзеңнән артык яратканыңны сизәм. Аның җаны белән түләрсең. Калагызда бездән башка да кешеләребез җитәрлек. Ник туганыңа үкенерсең? Я инде, хәзер ни дисең? Бәлки кире уйларсың. Без ике сөйләмибез. Саньканың йөзе кәфендәй агарды. Иреннәре калтырап куйды. Кулы билендәге хәнҗәргә үрелде. Чыгып кит. Хәзер үк чыгып кит, дип пышылдады ул. Изең булмасын. Без туганнар түгел. Түгел. Василий аны үртәүдән, кутыртудан тәм таба башлаган иде инде. Юри аңламамышка салышты. Ие, китәм. Гөлйөзем белән, улың белән хушлашым да, бәлки аларга да әйтергә кирәктер. Киңәшләшик. Әле тагын кайчан күрешәбез? Бер кайчанда, дип кычкырып җибәрде Санька һәм кинәт мәче җитезлеге белән Василийны җилкәсеннән эләктереп алды да, җилтерәтеп, таш капкадан чыгарып та ташлады. Урамда Василий энесе ишетсен өчен башта кычкырып көлде, бераз киткәннән соң ачуына булып, тешләрен шыгырдата кире килеп, капкага тибәргә, йодрыклары белән төяргә кереште. Эштән җавап булмады.
Инде нишләргә дип кенә торганда, урам шатыннан бер төркем атлылар, шәһәр сакчылары килеп чыкты. Алар нәрсәдер дөбердәгәнне ишеткән күрәсең. Ачулы кыяфәт белән Василийга таба якынлаша башладылар. Василий баш киемен салып, буйсынучан кыяфәт белән аларга баш иде, һәм инде бер нидә майтара алмаячагын шамалап, кәрвансарайга атлады. Китүе яхшыга булды. Урамның икенче башыннан да атларын юыртып тагын бер төркем шагдауллар менеп килә иде. Шул чакта ялгыштым, дип уйлап куйды Василий. Иванга ирек куйсам, кызлар кебек шибәр әнчеген тотып, берәр җиргә япсак, Санька да хәзер тик тормас иде. Казанлыларның дары базларын күккә очырса, без дә булай җафа чигеп ятмас идек. Әле кайчан басурманнар җыйган байлыгын аша бетерә. Казанлыларны ашка тилмертеп кенә шәһәрләрен алып булмый, беләм мин. Казан бай, артык бай шәһәр. Бер ташаяк ярминкәсе генә күпме мал бирә, керем бирә. Казанлылар шыннан да камалыштан артык борчылу сиздермиләр иде. Гадәттәгечә, морҗалардан төтен күтәрелә, буҗра булып урнашкан урыс гаскәр өстенә җил искән саен пешкән икмәк, кыздырган суган, ит, балык исе килә. Тау башындагы каладан балык исе килүгә урыслар аптырый, бут шаба, коры җирдән балык табуларына шаккаталар. Телдән телгә сүз йөри. Имеш, татарларның сихерчеләре бар. Шулар таба, шулар ярдәм итә. Бәлки шулайдыр да. Юкса 150 меңлек шире камаган кала халкы шулай тыныч, сабыр кала алыр идеме? Яу кырында күзгә күз очрашканда бер татарга 5 урыс туры киләсен белгән казанлылар түземлек, сабырлык күрсәтәләр, нидер көтәләр, нәрсәгәдер өметләнәләр иде булса кирәк. Хәер, аларны аңлап була. Урыс үзе ашка тилмереп кайтып китмәгәе. Казанлылар акыллы, алдан уйлап эш йөртә торган халык. Белмичә, алдан уйламыйча кыланмыйлардыр. Инде 2 көн сугыш кырында тынлык. Урыс һөҗүм итми, татар атмый. Сәер, шомлы, дәһшәтле тынлык. Эш пошуга чыдый алмаган түземе тәкате беткән Василий азык-төлек шатырында ята. Нигә дөньясы кадалып китми шунда? Иваны да кайта белмәде ичмасам. Он тутырган капчыкка башын куеп шерем итә башлауга, тышта сугышчыларның, лаучыларның куркынган тавышлары ишетелде. Тагын сихерче чыкты! Сихерче, сихерче! Кирфекләренә, күз кабагына кадаклы гердәй баса башлаган йокы шаукымын кул белән алып ташладылармыни. Василий сикереп торып тышка чыкты. Кайда, кем ул? Лаучыларның берсе Казан өстендә сөңгедәй күккә үрелгән иң биек таш манарага төртеп күрсәтте. Әнә иш, әнә! Күпме генә тырышмасын, Василий бер нәрсә дә айыра алмады. Учына алтын ярым ай куелган 7 катлы манарага текәлде. Аның катларын санарга кереште. Астагы 3-се 4 кырлы, өстәге 4-се 8 кырлы итеп кызыл кирпечтән эшләнгән таш энә жансыз, тавышсыз иде. Аны казанлыларның айруча хөрмәт иткәннәрен, кадерләгәннәрен дә белә Василий. Ире Сафагәрәй ханның кабере өстенә төрбә мәчет итеп аны татарның яраткан хөкемдары Сөембикә патшабикә салдырган имеш. Манараның катларын, бизәкләрен, тәрәзәләрен санап маташкан җиреннән кинәт шым булды. Эченә җирәнгеч бер курку керде. Бала йоннары кабарды. Манараның иң очындагы тәрәзә уентыгында чыннан да кемдер бар. Аппак киемле башын сузып, кулын кашларына куеп ул еракка, урыс гаскәре артында каралҗымланып торучы шомлы куе урманга текәлгән иде. Менә аның кулында берсе яшел, берсе кызыл 2 әләм пәйда булды. Аларны булгап сихер кылырга, шайтани көчләрне, тамух җаһилләрен ярдәмгә чакырырга кереште. Әнә, яшел әләм баш биеклегенә өскә күтәрелде, аннан көнчыгышка борылды. Кызыл әләм исә кискен аска төшеп китте, тәрәзә астында булганды. Шушы хәрәкәтләрне сихерче 3 тапкыр кабатлады һәм әләмнәрне аркылы-торкылы китереп булгагач, уентык караңгылыгына кирип югалды. Бер афәт килгәнне көттә тур хәзер, диде кемдер. Сихерләде безне, сихерләде, диште олаучылар. Казан тылсымчысының кул хәрәкәтләрен өнсез күзәтеп торган төркем өстендә шум канат җәйде. Күңелләрендә курку хисе борын төртте. Камый башлауның 2нче көнендәге зилзилә, гарасатлы давыл исләренә төшкән саен һәр кемнең йөрәге калтырап куя иде. Аллам сакласын, спаси и сохрани. Олаучылар, сугышчылар белгән дугаларын укырга, тәре үбеп шукынырга керештеләр.
Сихерче тәрәзә уентыгына кіріп югалуга ярты сәгать үттеме юкмы, урман ягында күк күкрәгендәй тавышлар ишетелде. Меңнәрчә атларның такыр җиргә дөп-дөп басуыннан туган бу аваз каныңны бозга әйләндерерлек дәһшәтле, шомлы, куркыныч иде. Көбә, очлы тимер башлык кигән җайдаклар, аларның ялтырап торган калканнары һәм алга төбәлгән җилдә сызгырып килүче сөңгеләре, тимер ташкын сыман алга ургылуы иң салкын канлы, гайрәтле сугышчыны да тетрәндерер иде. Сафлар өстендә әлемнәр, ярым айлы сөңге сабына беркетелгән тулар җилферди. Атлы гаскәр тыелгысыз дулкын булып, урыс явы өстенә якынлашып килә иде. Ура! Кама! Бер угатар ара калуга, меңнәрчә бугазлардан бер юлы ургылып чыккан көчле тавыш урыслар сафын таркатты. Кайсы йоклап, кайсы ял итеп яткан гаскәриләр коралларын ташлап кача башлады. Атлылар тупланып каршы торырга маташты. Әмма әзерлексез гаскәр тиз арада җыела алмады. Татар ташкынын туктатыр көч юк иде инде. Үлем белән котылгысыз яу белән беренче тапкыр күзгә күз очрашкан Василий кинәт хәлсезләнде. Тез буыннары йомшарды, куллары калтырый башлады. Нишләргә, кая качып котылырга? Үзе дә белмичә, ул бер туктаусыз шул сүзләрне кабатлый, бәргәләнеп котылыр әмәл эзли иде. Мине яшен тизлеге белән килгән уйдан котылу юлы табу шатлыгыннан шашынып сикерде дә шатырга чапты. Ашлыктан бушаган шыпта капчыкка кирип, авызын эчтән умырып тотты да тынды. Татар капчыкны кисмәс, капчыкка кадамас. Жансыз әйбердә капчыкта аның үче юк. Көтелмәгән яу ничек тиз килгән булса, шундый ук тизлек белән эреп юкка да чыкты. Тояк тавышлары яңадан урман ягына китеп югалды. Әле бик узак чыгарга базым ятты Василий. Ниһаять, тәвәккәлләп, шыптадан башын тыкты һәм тирә-яктагы тынлыкны күреп, җиңел сулап куйды. Эчендә шатлыклы хис кытырды. Мин исән, тагын исән калдым. Алла ярдәменнән ташламады. Аның канлы гәүдәләр арасында биисе, сикерәсе, тамагы йыртылганчы кычкырасы килде. Тыелгысыз бу хистән ул кытыла алмый, аяклары шыпта эчендә үзеннән үзе тыпырчына иде. Шул ук мизгелдә икенче якта ат тояклары дөпелдәде. Соңга калган урыс гаскәрләре һай-һу кычкырып бер-берсен дәртләндереп сызгыра урман ягына шаптырып китеп барды. Әмма куе агачлар арасындагы һәр сукмакны, киек җанвар эзләренә кадәр 5 бармагыдай белгән татар белән урманда алышып кара. Бу урысларның җавапсыз калмас өчен үзләрен дәртләндерергә маташулары гына иде әлбәттә. Моны сугыш һөнәреннән бихәбәр Василий да яхшы аңлады. Тагын бер нәрсәне ачык төшенде Василий. Шанлы Казанны канга тончыктырып, үзләрен кыллыкка төшерергә килгән урысларга карата татарлар аяусыз, мәрхәмәтсез булачак, канлы үч алырга тырышачак. Сөңгедәй манара ашында сихерче көн сайын күренә. Ул кирип китүгә, урыс гаскәренең әле бер, әле икенче ягында бөтенләй көтелмәгән җирдә тотылмас атлылар пәйда була. Алар күз ачып йомганчы дошман баскан кырны өермәдәй иңләп үтәләр дә урман ешлыгына кирип югалалар. Шул көннәрдә тагын бер аяныч хис кичерде Василий. Үзен битәрләде. Эх, Санька белән килешеп булмады. Үҗәт җан, сатлык, дип, энесен дөньяда үзе генә белгән барлык әшәке сүзләр белән сүкте, каһәрләде. Сәбәбе бик гади иде. Гаскәриләр әйтте, монарадан күренүче кеше сихерче түгел, күзәтче икән. Урман артында посып калган татар гаскәренә кайдан һәм кайчан һөҗүм ясарга кирәклеген белгертә. Урысның йомшак ягын күрсәтә. 30 000 атлы белән япанча морза урысның артында шуның өчен махсус калдырылган имеш. Ул гына да түгел, күзәтче дигәннәре әләмен булгап алар белән сөйләшә, кирәк хәбәрләрне дә тапшыра икән. Тагын сүзләр йөрде. Имеш, бөек князь хәзрәтләре шул телнең, әләм теленең сирен ашкан кешегә алтын, теләгәнчә мал, дәрәҗә вәгъдә иткән. Дөрестөрме, юктырмы, әмма воеводалар гына түгел, гади сугышчылардан алып олаучы, ашсучыларга кадәр барысы да манарадан уйнаган әләмнәрнең сирен аңларга тырышып баш ваталар, һәр хәрәкәтне үзләренчә аңлатырга җай эзлиләр, бәхәсләшәләр иде. Әгәренки Санька ризалашкан булса,
бу телне дә белә алыр идем ич, дип үрсәләнде Василий. Әсер шишелмәде. Япанча атлылары урыс гаскәренә бер генә көнгә дә тынгы бирми бимазалый, даими киеренкелектә тота, яшь кенәзне гасабиланып, тешләрен шыгырдатырга мәҗбүр итә иде. Флүс Латифи. Хыянәт. Хыянәт һәм үч. И потом хитрецы эти фряжские приступили к деянию главному. До того на Руси не бывавшему стали строить подкопы подземные. А казанцы того и не ведали, и не знали все воины русские, кроме фрязинов тех с воеводами, до строителей дела подземного. Казан патшалыгы турында риваят. Иван сәүдәгәр җитәкчелегендә Мәскәүгә җибәрелгән олаучылар әйләнеп кайтты. Алар ашлык, ысланган ит, балык, җылы кием салым, дары һәм байтак сугыш кирәк яраклары төяп килгәннәр иде. Тагын берничә көннән Иделдән йөк көймәләре килеп җитәсе. Мәскәүдә яңа полклар оешкан. Алар юлга чыккан. Булардан тышта яңалыклар шактый иде. Йөкчеләрне, сәүдәгәрләрне зата барган гаскәриләр үзләре белән бер төркем әллә нинди сәер кешеләр, телсез мөхәндисләр ияртеп килгәннәр. Алары исә калга кирмән алуның яңа, моңарчы күз күрмәгән, колак ишетмәгән ысулларын беләләр. Казанның менеп булгысыз биек диварларын алуда, су тутырылган тирән урларын кишүдә шулар ярдәменә таянасылар имеш. Чатыр кырып инде нишәнче көн түшәмгә төкереп ятучы, эшсезлектән, ачлыктан һәм көчсезлектән япанча би атларының туктаусыз һөҗүменнән арыган, алҗыган һәм озакламый Мәскәү ягына кыяклау турында хыялланган гаскәрне алыштырып куйдылармыни? Китте көлеш, китте уен, китте мәҗлес. Бөек кенәз бу тузынуга күз йомды. Сәр гаскәрләр сугышчыларның дәррәү кузгалып бушануын күрмәмешкә салышты. Кешеләрнең тигезләшүеннән күтәрелгән бу дәрт, яугирлек галәмәте аларга да йыккан иде булса кирәк. Василий да гомум шаукымнан читтә калмады. Аның кулына күз иярми. Юан кәүсәле 100 яшәр имән ябалдашы астына тәгәрәткән саллы мишкәләрдән шүмешләп ашы бал шумыра, балчык кувшиннарга аракы бүлә. Әйдә, җырла, бие урыс, синең көнең килде. Тиздән Казан безнең кулда буласы. Әйнде анда булай гына туй итмәбез. 30 көн уен итеп, 40 көн туен итеп, шулаймы? Әйдә, ябырыл! Үзен чорнап алган кешеләргә дәртләнеп кычкыра-кычкыра аның тамагы карлыгы бетте. Көмеш, бакыр акча саный-саный бармаклары талды. Билендәге янчык авырайганнан авырайды. Дөнья яңадан матурланды, яңадан киңәйде. Их, яшәп күрсәтәбез әле бер. Шушы мизгелдә ул тагын Саньканы, чибәр Гөлйөземне, аларның зифа сынлы яшь пәһлеван улларын искә төшерде, кызганып куйды. Бу кадәр ширүгә хәзер каршы тора алырсызмы? Без дә күрсәтербез әле, дип масайды. Аларның бу муллыкны, бу иркенлекне, көч гайрәтне күрә алмауларына үртәлде. Күрсеннәр иде, тезләнеп каршыма килсеннәр, ялынсыннар иде. Юк, Вася аларны куып чыгармас иде, сыйлар иде. Янчык-янчык акчаларын шыңлатып күрсәтер иде. Я, татарга әйләнеп ни оттың? Инде хәзер ялгышканыңны белдеңме? Дип кытыртыр, үртәр иде. Казанны алгач тагын ниләр булачагын уйлап, аның хыялы кытырды. Күз алдына тау-тау байлык, алтын көмеш, затлы күннәр, шибәр кызлар, кәнизәк җарияләр килде. Шуның өстенә Василийның хәтта Иван сәүдәгәрдә белмәгән яшерен хыялы өмете бар. Әле сабый чагында ук
әтисеннән ишеткән сүз ул. Дөрестірме, юктырмы, анысын тәгаен генә әйтә алмый, әмма әтисенең сүзенә ышанмаска да мөмкин түгел. Имеш, Казан сәүдәгәрләренең иң кәттәләрендә ниндидер яшерен тамга була. Шул тамга аларга теләсә кайсы базарның, каланың ишеген ача. Бер нидән курыкмый, шикләнми сәүдә итәргә юл саба. Ул тамга иясе теләсә кайчан һәм үзен базар агасы санаган теләсә кемнән теләгән хәтле акча алып тора ала, ярдәменә таяна. Шәрыкның базар агалары ул тылсымлы тамганы иң абруйлы, иң бай, иң гадел, акыллы сәүдәгәрләргә генә бирә имеш. Аңа ия булсаң, дөньялыкта кайгың бетте дигән сүз. Әтисе аны сүрәтләп тә биргән иде. Сәмрух кош сүрәте төшерелгән көмеш тәңкә имеш. Шын сәүдәгәр аннан үлгәнче аерылмый имеш. Үлсә үлә, әмма тамганы сатмый, алыштырмый, теләсә кемгә белгертми дә. Василийның хыялы шул. Казанда тылсымлы тәңкә, базар тамгасы кулга төшереп булмасмы? Кем белә? Ишемлек парыннан үрләгән, бәргәләнгән хыялның шиге юк. Бу мизгелләрдә ул бөтен җиһанны кылышлый иде. Гаскәр ял итте, бәйрәм итте. Алар хәтта инәдәй ышлы манарада күзәтче туру ихтималында япанча бинең теләсә кайсы мизгелдә яшен тизлеге белән өсләренә ташлану мөмкинлеген дә онытканнар иде. Сакка куелган укчыларга хәтле уяулыгын җуйды, җырлады, биде. Гаскәр ял итте. Шул ук вакытта һәр ике якның үзәгендә кайнар бәхәс бара иде. Бөек кенәз шатырына боярлар, воеводалар, полк башлыклары кирип тулды. Яшь хөкемдарның алар фикерен тәкъдимен ишетәсе килә. Ләкин белә, берсеннән бер юньле сүз чыкмаячак. Урыс белән татарның сугыш сәнгате бер төрле. Таш калга эчендә соң чиккәчә көрәшергә ант ишкән көчле һәм усал гаскәр. Шуның өстенә артта ни кыласын тәгаен белеп булмый торган җитез атлылар, япанча морза алайлары. Сугыш һөнәрен татардан ким белмәсәләр дә, воеводалар азмы күпме өстенлек бирерлек нинди дә булса гайре табигый фикер, яңа алым тәкъдим итә алмаячаклар. Бар белгәннәре камауны дәвам иттерү. Анысын Иоанн үзе дә белә. Әмма камауның да бер шиге булырга тиешле баса. Һәр куагы, һәр агачы урыска янаган рәхимсез татар җирендә күпме торып була. Алда пыска көз, аннан зәмһәрир суыклары белән кыш килер. Җылы ташпулатларга кирип уялаган, үз җирендә, үз илендә һәр таш, һәр агач, һәр инеш ярдәм иткән басурман дошман белән якалашып кара. Иванны иң гаҗәпләндергәне шул. Тау башындагы калга инде ничәнче көн камалышта. Очар кышлардан гайре анда бер кемнең дә кергәне дә, чыкканы да юк. Әмма казанлылар ашка интегү генә түгел, сусауларын да сиздермиләр. Юкса булак, кабан, казан су барысы да безнең кулда. Якын тирәдәге шишмәләргә кеше түгел, шыпшык та үтеп кирә алмаслык сак куелган. Кара акыл белән исәпләгәндә дә күп дигәндә бер атнадан сусаган, бер йотым суга тилмергән казанлылар яшь ханны бәреп төшереп, Иван алдына тезләнергә тиешләр иде. Итмәксез торып була, ә менә сусынны басу башка мәсьәлә. Иван йокысызлыктан кызарган ачулы күзләрен бер воеводадан икенчесенә күчерде. Һәр кайсының миендә ни кайнаганын белергә теләгәндәй, озак итеп, бәгыренә үтәрлек итеп карап торды. Авыр карашны күтәрә алмасалар да, күзләрен читкә төбәмәделәр. Иванның моны яратмаганын, күзгә туры карамаганны өнәмәгәнен алар яхшы беләләр иде. «Я, инде ни әйтерсез?» дип эчтән генә уйлап куйды яшь кенәз, әмма тынлыкны бозарга ашыкмады. Инде азык-төлек җитәрлек, сугыш кирәк ярагы, җылы кием салым бар, дары һәм гаскәр хәттин ашкан. Алга таба ни эшлибез? Нигә авызыгызга су каптыгыз? Барысында мин генә хәл итимме? Тәкъдим әйтергә, фикерегезне белгертергә өркәсезме? Шул чак шатыр тышында кемнәрнеңдер шаулашканы, сакчыларның айбалталарын бер-берсенә бәреп, ачулы әмер биргәне ишетелде. Галиҗәнәп бөек кенәз бер кемне дә кертмәскә кушты. Артка шигенегез дим. Мин мөһим хәбәр белән
Галиҗәнәпкә җиткерегез. Ашыгыш сүзем бар. Кабул итми калмас. Ха, кара син аны. Үз-үзенә ничек ышана. Иван үз алдына көлемсерәп куйды. Сакчыларга кычкыручы яшь тавыш иясенең кемлеген ул инде күптән танып алган һәм аның киңәшмәдә түгеллегенә күптән эчеп-пошып утыра иде. Алексей Адашев кенәзнең ышана, якын күрә торган бердән-бер киңәшчеләреннән иде. Моны сакчылар да белә булыр, әмма буйрыкны алар катгый үти. Шулай кушылган, воеводалар сөйләшкәндә кем дә кымшауларга тиеш түгел. Иван сизелер-сизелмәс кенә башын кагып, ишек төбендәге сарай хадимнәренең берсенә ишарә ясады. Кертсеннәр. Хөкемдардан күзләрендә алмый, аның һәр ымын, кул хәрәкәтен күзәтеп торган хадим, аңладым дигәндәй, бил бөкте дә ишектән чыгып югалды. Күп тә үтмәде, шатырга еш-еш сулап, ярсыган Адашев килеп керде. Әдәп йөзеннән сарай юласы кушканча, иң элек бөек кенәзгә, дәрәҗәләренә карап, аның тирәсенә төрле ераклыкта утырган боярларга башын иеп сәлам бирде һәм ашыгып сүз башлады. Бөек хөкемдар, Казаннан якыннары белән Камай морза безнең якка күчте. Төнлә шәһәрне ташлап чыгу җаен тапканнар. Аның сез Галиҗәнәпкә генә җиткерәсе яшерен сүзләре бар. Нинди сүз ул тагы? Нигә үзең генә сорашмадың? Иванның йөз кыяфәтенә шикләнү, ярсу һәм усаллык галәмәте чыкты. Кашлары җыерылды, маңгаенда тирән сырлар барлыкка килде. Алексей Адашев барысы да сезнең ихтиярда дигәнне аңлатырга теләгәндәй, иң башларын җыерып куйды да басынкы тавыш белән аңлатырга кереште. Камай морза Казанда хан сараена якын көчле шәхесләрнең берсе. Аңа карата вакытыннан элек сезнең әмердән башка усаллык, катылык күрсәтергә базмадым. Кенәзнең йөзендә елмаюга охшаш нәрсә күренде. Маңгаендагы җыерчыклар югалды, сөякчел бармаклары белән ияген угалап алды. Кинәт күзләре киң ачылды, теш арасыннан кысып, кискен өзеп сорау бирде. Тентедегезме? Әлегә юк, бөек хөкемдар. Буйрыгыз. Иванның канәгатьсезлеген сизгәч Адашев ишеккә таба чигенде. Хәзер барысын да эшлибез. Камай морзаның бите кәгазьдәй агарган, борын тишекләре киңәйгән, калтыранган бармаклары хөббәсенең көмеш тимәләрен эләктерә алмый азаплана иде. Сарай итәгатенең бөтен шартын китереп, иелеп сәлам биргәннән соң, ул утлы карашын Иванга төбәде. Урыс җиренең бөек хөкемдары Иоанн Васильевич, мин синең янга чын күңелдән, намусым кушканга, изге теләк, ике арада кан куюны туктатырга ярдәм итү теләге белән килгән кеше. Беләсез, мин бөек Казан мәмләкәтенең морзасы, тамырларымда аксөякләр каны ага. Аның тавышы бер күтәрелә, бер төшә, фикерен югалтмас өчен барысын да тизрәк әйтеп калырга ашыга иде кебек. Мине, бөек асыл затлары белән мәҗлестәш морзаны, кара кылдан шурадан түбән куеп, шишендереп тентисеннәр әле. Уят. Иоанн Васильевич, уятын кая куярсыз? Мин ул кешеләреңне җәзага тартуны таләп итәм. Симез морзаны анадан тума күз алдына китереп, Иван мыек астыннан гына елмаеп куйды. Әмма аны бүлдерергә дә, хупларга да ашыкмады. Нинди максат белән килүе тәгаен ачыкланып җитмәгән Казанлыга карата фикере урнашып өлгермәгән иде әле. Кинәт күңелен сөенеч хисе биләп алды. Әгәр улуг морзалары безнең якка күчә башлаган икән, димәк, хәлләре мөшкел. Бусы әйбәт фал. Морзаны тынычландырырга теләп, сул кулын өскә күтәрде. Теленнән балдай татлы сүзләр агылды. Сине яхшы беләм, улуг морза. Дан шөһрәтең Мәскәүдә дә билгеле. Тынычлан. Сиңа карата андый хисетлек кылган холоп бүгеннән җәзасын табар. Башы үләксәлектә чирер. Без сине тыңларга әзер. Иңелек беләсем килә. Безнең якка Галиҗәнәп Казан ханы бөек ядегәр ирке белән килдеңме? Хан ярлыгын китерүчеләрне без улуг кунак, иң зур хөрмәткә лаек затлардан саныйбыз. Бераз тынычлана төшкән Камай морзаның битенә куе кызыллык йөгерде. Бердән кичерәеп калгандай булды. Гәүдә тотышындагы горурлык, турылык күзгә күренеп кимеде. Акрын гына баш шайкады. Юк, бөек Галиҗәнәп, мин үз ихтиярым белән килдем. Иван чырайын сытып куйды. Мәҗлестә утыручы воеводалар сәерсенеп, бер-берсенә карашып алдылар.
бер нинди җиңелү, бирелү галәмәте сиздермәгән кыю һәм горур казанлыларның хәле алар уйлаганча шактый нык, өметле иде ишәле. Һәм көтмәгәндә беренче кашкын. Гади сугышчылардан булса бер хәл. Ә монда хан сарайына, диванга якын даирә кешесе морза басып тора. Аларның күз карашыннан шундый уйларны укып булыр иде. Шуларны сизгәндәй, Камай морза ашыгып тезә башлады. О, бийек хөкемдар, урысларның җиңелү белмәс улуг патшасы, мин артык каршы торуны мәгънәсезлек дип саныйм. Сезнең гаскәрнең күплеген, урыс коралының көчен беләм. Әгәр мәрхәмәт күрсәтеп кабул кылсагыз, соң сулышымаша, сез гали җәнәпләргә хезмәт итәргә әзермен. Аягыгыз астында туфрак булыйм. Камай артыннан киреп ишек катында басып калган Алексей Адашев җирәнгәндәй йөзен чытып куйды. Морзага мәсхәрәле караш ташлады. Аның бу хәрәкәтен күреп калган Иван дусты фикердәшенең йөз кыяфәтен кабатлы язды, ләкин бик тиз үзен кулга алды. Сәясәттә уй тыйгыларыңны тышка чыгармау фарыз. Юк кына сүзнең, мәгънәсез бер хәрәкәтнең, өнәмичә төбәлгән карашның эшкә зыян китерүе бар. Бәлки әле бу Камай морзаны файдаланып булыр. Кем белә? Сатлык жаннар үз халкына зыян зәүрәт салмыйча гына дәрәҗәгә ирешә алмый. Ә бу күрәм дан дәрәҗәгә, шан шәүкәткә күнеккән адәм. Шул юлдан чыгасы килмәстер шәт. Тавышына ягымлылык төсмәре салырга тырышып, сүзне дәвам иттерергә булды. Без сугыш кануннарына таянып эш йөртәбез. Крал кеше кырда сынала, батыр яуда беленә. Без казанлылар белән ашыктан-ашык сугышырга әзер. Чыксыннар ашык мәйданга. Алышык, сынашык. Бу минем ихтиярымда түгел. Диван әһелләре соңгы сугышчы шәһид киткәнче каршы торырга җыена. Ядегәр ханның кыюлыгын хуплыйм. Әйе, хуплыйм, диде Иван, алтын шарлы таягына таянып. Татар гаскәре көчле, йөрәкле, кыю. Монысын беләбез. Әмма урыска каршы торыр көч бармы хәзер? Камай аның сүзләрен раслагандай сыгылып баш иде. Әйе, бийек хөкемдар, урыс улуг гаскәр белән килде. Көчләр тигез түгел. Иван ачулы тавыш белән кычкырып җибәрде. Белгәч нигә каршы торасыз? Нигә калга капкаларын ачмыйсыз? Минем сабырлыгым, түземлегемне сыныйсызмы? Казанда берничә елга җитәрлек азык-төлек бар, бийек хөкемдар. Ә су безнең кулда. Бер генә кешене дә суга якын җибәрмәячәкбез, белеп тор. Камай морза үзе өчен нәрсәдер хәл итте күрәсең. Иванга туп-туры карап, ашыгып пышылдарга кереште. О, бийек хөкемдар, ялгышасың. Казанлыларның суы бар, күз яшедәй чиста, саф сулы чишмәләре агып ята. Кайда ул? Тау башыннан агып ятамы? Дип мыскыллы елмайды Иоанн Васильевич. Аның мәсхәрәле тавышын ишетмәгәндә кебек, Камай һаман үзенекен тезде. Юк, падишаһым, ул тау куышында, Казан су буенда, халык җир асты юлыннан йөри, сусауны белми дә, Нургали капкасы яныннан яшерен юл бар. Ниһаять, үзен борчыган сорауга җавап тапкан Иоанн Васильевич җиңел сулап куйды. Ирен чите белән генә елмайды һәм алтын шарлы таягын тәхеткә сөяп, 2 тапкыр кул чапты. Шатыр ишегендәге пәрдә чайкалып куйды. Ашыклыкта баштан аяк коралланган 2 сакчы күренде. Алар тавыш-тынсыз Камай морзаның 2 ягына килеп бастылар һәм ишеккә таба ымладылар. Камай кискән агачтай җиргә ауды. Кулларын тәхет ягына сузып ыңгырашты. Бийек хөкемдар, ни өчен? Мин үз ихтиярым белән килдем. Ә син батыр йөрәклеләрдән түгел икән, морза. Курыкма. Без әле чырашырбыз, диде Иван һәм сакчыларга ымлады. Алар исә ярым үле, ярым тере гәүдәне сөйрәп, шатырдан чыгып та киттеләр. Иван тагын бер мәртәбә кул чапты. Сарай хадимнәреннән 2 бер юлы ишеккә ташланды. Хөкемдарның һәр хәрәкәтен сүзсез аңларга өйрәтелгән бояр балалары берничә мизгелдән сәер киемле, җилкәләренә төшеп торган озын бөдрә чәчле бер төркем кешене ияртеп керделәр. Булар мәгърип илләреннән чакырылган телсез мөхәндисләр иде. Воеводалар аларның тәннәренә сыланган тар чалбарларына,
шунлыктан артык нечкә күренүче сыйракларына һәм кабартынып тутырган мендәр сыман үс киемнәренә, барысыныкы бер төсле ак көдрәләренә сәерсенеп карап алдылар. Гаепләгәндәй баш чайкап куйдылар. Тукыманы жәлләмичә, мулдан тегелгән озын җиңле урыс киемнәре янында буларның үс башы гайре табигый, ямсез һәм шикәтсез тоела иде. Әмма мөхәндисләр үз дәрәҗәләрен яхшы беләләр иде булса кирәк. Алар уң аякларын барысы бер юлы алга чыгарып, кулларын як-якка җәеп, артык кабалану һәм ашыгу күрсәтмичә, Иванга, боярларга баш иделәр. Аңлашылмаган ят телдә берничә сүз әйтеп алдылар. Сез гали җәнәпләргә җиңү, байлык, сәламәтлек, дан һәм шөһрәт телиләр, дип тәрҗемә итте баштан аяк кара киемгә төренгән озын буйлы Тылмаш. Теләкләрен кабул кылдык. Әйт, бер-беребезгә мактау һәм дан җырлап утырыр шак түгел. Калганы күрделәр. Камауда ни майтарып күрсәтерләр икән. Тылмашны башларын кырын салып тыңлаган мөхәндисләр үзара тагын нәрсәдер сөйләшеп алдылар. Арадан берсе башкалардан өлкәнрәге, анысы башлыклар иде булса кирәк. Иптәшләрен аралап алга чыгып басты һәм Тылмашка әйләнеп тә карамыйча туп-туры Иванга текәлеп сөйли башлады. Тылмаш ашыгып тәрҗемә итәргә кереште. Нәрсәдер башкару өчен без исәп-хисап ясарга, кирмәннең төзелешен белергә тиешбез диләр. Мөхәндислек төгәл хезмәт, өйрәнмичә белмичә нидер хәл итү безнең кагыйдәдә юк диләр. Һәр хәлдә мондый нык калга кирмәнне әлегәчә күргәннәр юклыкны әйтәләр. Иван тәхетендә калкынып куйды. Чит ил кешеләрен күрмәгәндә шикелле Тылмашка ысылдады. Акыл өйрәтмәсен, туктат. Монысын гына үзебез дә беләбез. Аннан соң кенәз Серебряныйга борылып, бер мизгел эчендә үзгәргән ягымлы тавыш белән әйтте. Калганың төзелеше белән таныштыр. Шишмә турында да әйтергә онытма. Башларын ватсыннар. Йөзләрчә алтын түләп юкка чакырмадык. Һәм артык бер сүз дә әйтмичә, тәхетеннән төшеп, шатырның калын зәңгәр пыстау белән бүленгән эчкәре ягына кереп тә китте. Фикерләре өлгергәч чакырырсыз. Василий Серебряный бөек кенәзнең мөхәндисләргә артык ышанып җитмәвен, алар белән вакланасы килмәгәнлеген күптән аңлап алган иде инде. Эчендәген сиздермәскә тырышып, ул почмактагы тимер сандык өстендә яткан кәгазь төргәген алды һәм мөхәндисләргә калганың эчке, тышкы төзелешен, ныгытмаларның үзенчәлеген, кайдан нинди юл барлыгын, казанлыларның гайрәтен, хәйләсен, түземлеген аңлатырга тотынды. Аның тиз-тиз сөйләгәненә Тылмаш шак өлгереп бара иде. Ниһаять, Шират тау куышы, Шишмә, җир асты юлына җитте. Баштарак ялыктыргыч гадәти бер нәрсә тыңлагандай, сызымнар өстенә битараф илгән мөхәндисләр бер-берсенә карашып алдылар. Күзләре ялтырый башлады. Үзара нидер пышылдаштылар. Өлкән мөхәндис сөякчел бармагын сызымда күрсәтелгән манарага сузды. Нурали, Нурали, дип куйды. Әйе, Нургали капкасы шул булыр, дип җүпләде Серебряный. Аның ни әйтергә теләгәнен ул тәрҗемәсез дә аңлап өлгергән иде инде. Мөхәндисләр бер-берсен бүлдерә-бүлдерә тагын нәрсә хакындадыр бәхәсләшеп алдылар. Эшсез калган боярлар, воеводалар авыз ачып кычкырып исни, урыннарында кырын ята төшеп, чит ят кешеләрне сәерсенеп күзәтәләр иде. Менә өлкән мөхәндис кулларын җәеп, кәсептәшләрен туктатты һәм Серебряныйга карап, үзләренең әзер икәнлеген, бөек кенәзне күрергә теләгәнлеген белдерде. Шуны гына көтеп торгандай, зәңгәр пыстау артыннан Иоанн Васильевичның озын какша гәүдәсе күренде. Аның йөзендә мәсхәрәле һәм бер үк вакытта канәгать елмаюны, сабыр, салмак хәрәкәтләрен күреп, воеводалар җиңел сулап куйды. Арадан берсе күршесенә төртте. 100 алтынга бәхәсләшә алам. Ул теге якта барысын да тыңлап, тәрҗемә иттереп торды. Күршесе исә пышылдап җавап бирде. Күп сөйләшмә. Иванның колагы һәр кайда. Ул арада өлкән мөхәндис Галиҗәнәп кенәз каршына килеп баскан иде инде. Ул тагын бер мәртәбә кергәндәге сәйр хәрәкәтләрен кабатлады һәм һәр сүзен үлчәп алтын тәлинкәгә салгандай саллылык белән бәян итәргә тотынды. Без әмәлен таптык, бөек кенәз. Хәйләкәр татарлар үзләре үк юл күрсәтә. Алар казыган җир асты юлын без казый алмыйбызмы? Аның йөзенә тәкәбберлек, үзеннән разый канәгать кешеләрдәгечә салкын елмаю чаткылары чыкты.
Сугыш сәнгатендә бу безнең өр-яңа сүзебез, улуг ачышыбыз булачак. О, тарихи мизгел! Иванның йөзе караңгыланганнан караңгылана иде. Кинәт мөхәндис тотлыгып калды һәм хөкемдарның йөзенә карап, тиз генә үзен төзәтергә ашыкты. Әйе, бөек князь, бу урыс гаскәренең сугыш сәнгатендә әйткән яңа сүзе булачак. О, бөек урыс гаскәре! Һәм ул улпатлыгын онытып, ашыга-ашыга сөйли башлады. Ярты сәгатьлек тәнәфестән соң шатырга Иоанн Васильевичның ышанычлылары җыелды. Аларга бөек князьнең яшерен фәрманы игълан ителде. Олуг хөкемдарга дан һәм мактау яудырылган шашаклы-чуклы сүзләрдән, аның ихтыярын шанлаудан соң фәрманның эчтәлеге кыска, мәгънәсе ачык иде. Атлы һәм җәяүле гаскәр белән көн саен һөҗүм ясап, утка тотып татарны алҗыткан арада, Таһир мунчасы ягыннан җир асты юлы казып, шишмәне шартлатырга. Мөхәндисләргә үзләре сораганча җир казучы бирергә. Казуны үлем куркыныч астында һич кем белергә тиеш түгел. Сирне ачушыга әҗәл, баз янына якын килгән һәр чит кешегә ук, сакчыларны агулы уклар белән коралландырырга. Җитәкчелек, сер саклауны тәэмин итү князь Василий Серебряный һәм Алексей Адашевка йөкләнә. Киңәшмәдән соң һөҗүм башланганнан бирле беренче тапкыр Иоанн Васильевич тыныч күңел белән шатырында бикләнде. Озакламый казанлыларның соңгы таяныштан мәхрүм калачагы җанына ял бирде. Аяк-кулларын ятагына таратып, тирән йокыга талды. Шатырда ятак сакчыларыннан, яшь бояр угланнарыннан гайры бер кем дә калмады. Ә воеводалар әмерне үтәргә ташланды. Гаскәрдән таза беләкле, нык бәдәнле сугышчыларны сайлап, Таһир мунчасы янына кудылар. Тимер көрәкләр, тире капчыклар китерилде. Кич җитүгә, телсез мөхәндисләр әмеренә буйсынып, алар өненә кирип качкан сукыр тышканнардай җир тишегенә кирип югалдылар. Тирә-якка ук җәяле сакчылар басты. Бөек князьнең ихтыяры нигезендә казу бары тик төннәрен генә алып барылачак. Чыккан туфрак капчыкларда еракка Казансу ярына илтеп түгеләчәк иде. Тукта, кем килә? Каршында җир астыннан үсеп чыккандай пәйда булган пәһлеван гәүдәле сакчының тавышыннан Василий сискәнеп китте. Кемлеген белдерергә ашыкты. Мин бу, аш ташучылар башлыгы, сәүдәгәр Василий. Анаңны кабер тактасына. Сакчы сүгенү сүзләрен ярсып, теш арасыннан кысып пышылдап чыгарды. Белмисеңмени, сак янына килгәндә тамак кырып, кемлегеңне әйтеп киләсе, йөрәгеңә угаласын киләмени? Гафу, онытылып киткәнмен. Сезне булай якында ук дип белмәдем. Кара аны, икенче килгәндә кемлегеңне сорап тормам. Василий изүенә төкеренеп алды да, сыртына аскан капчыгын рәтли-рәтли каравыл яныннан тизрәк китәргә ашыкты. Ярдәмчеләренә ым какты. Аллам сакласын. Патша полкы башкисәрләре күп сорап тормас. Чыклы үләндә тая-тая җир тишеге янына килеп җиттеләр. Борынына юш капчык, сөрем, атналар буе юынмаган ирләрнең авыр тир исе килеп бәрелде. Кеше биеклегендә казылып барган куышлыкта сумалалы күсәкләр дөрли, еракта чокыр түрендә кемнәрнеңдер сүгенгәне, тимер көрәкләрнең ташка бәрелеп чыңлаганы ишетелә иде. Василий капчыгын җайлаштырды, култыгындагы мишкәне икенче якка алыштырып тотты да, белгәннәрен укып куышлыкка атлады. Иван сәүдәгәргә җен ачулары кабарган иде аның. Инде тыныч кына Казанның бирелүен көтеп ятарга җай чыккач, кабахәт җан аны тагын мәхшәр уртасына китереп тыкты. Көндез йокы симертәсең, төнлә нибары бер мәртәбә саф һава сулап кайтасың имеш. Кайттың менә, үзеңне китерәсе иде, сулар идең саф һава, дип эчтән генә Иванны каһәрләде, аның белән бәхәсләште. Җаһиллеген кара, кайда нишләп йөрүеңне эттә белергә тиеш түгел имеш. Алексей Адашев белән шаярырга ярамый, бөек князьнең сөеклесе, тугры дусты имеш. Адашев булмагае, шайтаным булсын. Нигә мин сәүдәгәр башым белән йомышчы малай сыйфатында йөрим ди. Эчтән сүгенсә дә, Адашев кына түгел, Иван сәүдәгәр белән дә шаярырга ярамаганлыгын бик яхшы белгән Василий карышып бер сүз дә әйтә алмаган иде. Йөр менә хәзер селкетеп, дип куйды ул, һәм ширтләтеп җиргә төкергәч, йомышын тизрәк йомышларга ашыгып,
адымнарын кызулатты. Шыгыр түрендәге ут яктысында бил тиңентен шешенгән казучыларның тирле гәүдәләре ялкын нурында җирдә уйнаучы шомлы шәүләләре күренә башлаган иде инде. Бер мизгелдән аны битләре сөремгә, корымга буялган җир казучылар уратып алды. Аларның усал ялтыраган күзләрен, каклаган дуңгыз итенә батып керәчәк сары тешләрен күреп, Василий тетрәнеп куйды. Булар белән шаярырга ярамый. Узак йөрисең, сәүдәгәр. Йокың туймадымы әллә? Алып гәүдәле казучының усал тавышы шөбһәсен тагын да көчәйтә төште. Әле генә Иван сәүдәгәр белән бәхәсләшүен онытып, киң күңеллерәк җавап бирергә ашыкты. Юл ерак, йөк авыр туганнар. Килегез, барысы да бар. Каклаган ит, кабарып пешкән арыш ипие, мишкәмдә ачы бал шымырдый. Җир казучылар аны хуплап шаркылдаштылар. Көчле куллар аркасыннан капчыкны, бармакларыннан мишкәне ышкындырды. Карлыккан тавыш ишетелде. Ягез, бөек князь Иоанн Васильевич хөрмәтенә. Ярты көнен диярлек таш манараның күзәтү мәйданчыгында үткәргән Кол Шәриф хан сараенда булмаса да, анда ни барын, ни эшләнүен күреп, белеп торды. Иртәдән бирле сарай янында сәргәскәрләр таптанды. Каланың төрле ягыннан шапкыннар килде, берсе керде, икенчесе чыкты. Урыс гаскәренә көчле ярдәм киләсеннән инде күптән хәбәрдар Кол Шәриф моның шулай булырга тиешлеген дә белә. Диван әһелләренә ни киңәш бирергә, изге Казанны саклап, яклап калу өчен ни кылырга кирәклеген уйлап баш вата иде. Күрмәде түгел, күрде. Урыс станында ни майтарып ятуларын да күзәтте. Алар да шарасыз иде күрәсең. Ничә көн дәвам иткән камау урыска бер карышта алга барырга мөмкинлек бирмәде. Ничек торган булсалар, һәнүз шул көенчә тора бирәләр. Көчләр тигез. Көчләр нисбәте казанлыларның калын, ныклы диварлары урысның сан ягыннан күпкә артык булуы белән тигезләшә. Бер якка да өстен чыгарга ирек бирми. Ниндидер гайре табигый сугыш һөнәрендә моңарчы күрелмәгән бер яңа алым, хәйлә кулланмасак, бу ялыктыргыч камау шиксез дәвам итәчәк. Диванда шуны әйтергә кирәк булыр, дип уйлап куйды Кол Шәриф, һәм зурайткыч пыялалардан ясалган ерактан күрсәтүче көпшәсен урыс станына төбәде. Князь шатыры янына көчле сак куелган. Воеводалар бер керә, бер чыга. Инде озак утыралар. Ниндидер сәер киемле кешеләрне алып кирип киттеләр. Дөньялыкта күп нәрсәне танып белгән Кол Шәриф бу адәмнәрнең мәгъриб ягыннан килгәнлегендә, урысларга киңәшче сыйфатында чакырылуларында тәгаенләми калмады әлбәттә. Булар безгә бер хөсетлек, таныш түгел бер хәйлә әзерли. Шит мәмләкәтләрдән үк укымышлы затларны юкка гына китермәсләр, дип уйлап куярга өлгерде. Монысын белеп тору зыян итмәс. Дошманның мәкрен алдан сизенү хәйләләрен сүтәргә ярдәм итәдер. Сарайдан кайткач, румнарның, мәгъриб илләренең сугыш тарихларына янә күз йөртеп чыгарга кирәк булырдыр. Нинди дә булса күзгә шалынмаган хәйлә мәкерләр тасвирланмаганмы? Хан сарайында иртәдән бирле дәвам иткән ыгы-зыгы сүрелде. Төшкә кадәр барлык гаскәрдән мәгълүмат тупланды. Биек монарадагы хәбәрчеләр әлем булгап, япанча бик күзәтчеләре белән сөйләшеп алдылар. Хәл кискенләште. Урыс яңа көч белән Казанга ташланачак. Хәер, моны сәргәскәр һәм яшь хан Ядегәр генә түгел, калгадагы бар кеше дә яхшы аңлый иде инде. Ядегәр хан алтын тәхетендә җайлап утырды һәм бизәкле күн мендәрләр салынган урындыкларга ике яклап тезелешкән сәргәскәрләргә, диван әһелләренә сораулы караш ташлады. Аның тау халыкларының кышатыкә ак маңгае җыерылган. Зур кара күзләре гаять ташвишле хәбәр әйтергә җыенган кешеләрдәгечә борчулы елтырый. Куллары гасабиланып, тәхет читендәге култыксаларны сыйпый иде. Кол Шәриф шунысына да игътибар итте. Иң авыр, шитрекле хәлләрдә дә тынычлыгын, сабырлыгын югалтмый, горур кыяфәтен саклый белгән яшь хан бүген үз-үзен тыя алмый, сүзен ничек башларга белми изалана иде кебек. Ниһаять, ул җанын кыйнаган уйларының ышына чыкты булса кирәк. Сынына элеккеге мәгърур турылыгы, төзлеге кайтты. Игътибар таләп итеп, уч төбе белән тәхет култыксасына сугып алгач, калын, көр тавышы белән эндәште. Мөхтәрәм диван әһелләре, карачылар,
сәргәскәрләр, бөек һәм изге Казанның ышанычлылары, язмышыбыз, киләчәгебез хәл ителгән, һәр сәгате, һәр дакыйкасы елга тиң, шушы кара көннәрдә мәшәкатегездән айырып, барчагызны бергә киңәшкә чакыруымның аерым сере бар. Кинәт аның тавышы калтырап китте. Күзләреннән ачулы ышкын чәчрәде. Исемнәрен әйтмим. Алдан ук сезнең нәфрәткә дучар итәсем килми. Үзара киңәшепме? Әллә үз башкына уйлапмы? Анысы миңа караңгы. Хыянәтчел тәкъдим белән керделәр. Диван әһелләре бер-берсенә карашып алды, тавышсыз гына пышылдаштылар. Нинди хыянәт? Кемнәр? Нәрсә бу? Ашыкма, тыңлыйк, ишетербез. Аттан ала да туа, кыла да туа. Дип куйды арадан берсе пышылдашуны бүлеп. Чапкын мырза исә сикереп торды. Улуг хан гали җәнәпләре, әйдәгез, табышмаксыз гына сөйләшик. Хыянәткә җәза бирерлек кешебез, колак салырлык фикер булса, уртаклашырлык ихтиярыбыз бар дип беләм. Без изге Казанның бөек халкы алдында җавап тотабыз. Алайсаң тыңлагыз, уртага салып сөйләшик. Ул тәкъдимдә күпме мәгънә, күпме акыл орлыгы бардыр. Үзегез хәл итәрсез. Ядегәр хан урыныннан торды һәм күн читек табаннарын шыгырдата, калын келәм өстендә йөренә башлады. Беләсез булыр, Калгадан Кабан күле ярына чыгучы яшерен юл бар, җир асты юлы. Япанча бинең хәбәр итүенә караганда, ул юл чыккан җирдә, Кабан буенда дошман шируе юк. Алар калга төбендә. Тәкъдим мондый. Урыс яңа көч килүен бәйрәм итә. Сизгерлеге ташка үлчим. Төнен бөтен гаскәр белән Казанны ташлап чыксак, алар иртәгәсен буш шәһәргә һөҗүм итәчәк. Ә без караңгылык пәрдәсенә төренеп, еракка, Арша урманнарына кирип югалырга өлгерербез. Гүмбәзләнеп менгән биек түшәм астында чебен очса да ишетелерлек авыр тынлык урнашты. Беренче булып тагын Чапкын мырза телгә килде. Гөнаһсыз сабыйларны, хәлсез карт-корыларны залим дошман туена калдырыпмы? Аларның гомере бәрабәренә ирек алыйкмы? Аның куе калын тавышында тимер чыңы яңгырый башлады. Биек гүмбәз астында кайтаваз булып кабатланды. Сабыйлар бәрабәренәме? Әле генә шомлы тынлыкка чумган ындыр табагыдай олуг бүлмә умарта күшедәй гөжли башлады. Качып киткән ил булмас, куркак егет ир булмас. Ажгырган айгырны өердә сына, мин дигән егетне өендә сына. Өебездә сынатырбызмы? Аягы яман түрне булгар, авызы яман илне булгар. Үчен ирләрдән алалмаган дошман Казанда бер җан иясен исән калдырырмы? Ипи тотып ант итәм, барысын кылычтан үткәрәчәк. Халыкны чыгара алмыйбыз, ни генә кылсак та кулыбыздан килми. Тавыш, туктагыз, сабырлык, дип кул чапты Ядегәр хан. Бу тәкъдим белән кирүчеләрнең гөнаһы үз намусларында калсын. Шулай да мин аны әйтеп бетерергә тиеш табам. Янәсе мондый юл бар. Калганы ташлап чыккан гаскәр япанча би атлыларына кушылып, бер йодрык белән урыска китереп бәрә. Калгага кергән, кирмән ныгытмаларына пускан урыска бәреп карааннан, дип көлде кемдер. 150 мең дошманга без 2 силтәнүгә дә җитмибез. Җәннәттән чыгып тамухка кермиләр, дип сәерсенеп җилкәсен җирде икенчесе. Калгада чагында без көч. Яланга чыксак, берәм-берәм тотып сыту чүпкә дә тормый. Монысы көн кебек ачык иш. Сәргәскәрләрнең аптырау катыш ачулы сүзләрен, тәкъдимнең ничек тәэсир итүен күреп канәгатьләнгән Ядегәр хан Кыл Шәрифкә борылды. Изге Кыл Шәриф хәзрәт, диван әһелләренең синең фикерне дә ишетәсе килә булыр. Тыңлап багыйк. Әле генә бер-берсен бүлдерә шаулашкан мырзалар мәмләкәтнең акыл иясе исеме чыгуга бердән тыелып калдылар. Яңадан урыннарына утырышып, Кыл Шәрифкә текәлделәр. Башына ак чалма чорнаган, килеш килбәтеннән улпатлык, киң җилкәле таза гәүдәсеннән көч-куәт, куе калын кашлары астындагы күзләреннән акыл нуры бөркелгән бу кеше
әйтерсең бөтен шик-шөбһәләрне бер үзе хәл итә ала иде. Игътибарыгызга тәшәккер әйтәм, дип башлады Кол-Шәриф ашыкмый гына. Аңлавымча, диван дөрес юлда. Тәкъдим кертүчеләр уйлап әйткәнме, уйлап җиткермичәме, анысы миңа караңгы, әмма бер нәрсәне ачык тоемлыйм. Бу сүзләр астында яшерен хыянәт тоемлана, астыртын мәкер барсыман. Яуга каршы турудагы иң зур өстенлегебез таш калганы калдырып китү. Ул шәһәрне урыска бушлай бирү дигән сүз. Беләм, кайберәүләр сулых төзергә дә каршы түгелдер. Әмма алар бер нәрсәне оныта. Иван бу юлы сулых төзүгә бармас, теләсә дә бармаячак. Яшь хөкемдарның артында митрополит Макарий, аның иярченнәре тора. Алар ничә ел инде Иванны Казанга каршы кытыртты. Фәтва бирде. Дөньялыкта ук изге пәйгамбәргә тиң зат булырсың, дип күңеленә вәсвәсә салды. Шуның өстенә кенәзнең хөсетлеге, явызлыгы, мәкере җитәрлек. Ул көч туплап килгән. Дөнья мәмләкәтләренең Казанга сыгынуы, сәүдә юлларының Казанга илтүе аны көнләштерә, күзен кыздыра, көнчелеге җанын яндыра. Шушы байлык тарта аны. Аш бүредән сарык мәрхәмәт көтә аламы? Белегез, урыс шируе сулых түгел, кан даулап килгән. Кол-Шәриф диван әһелләрен берәм-берәм күздән кичерде. Төпле, билекле затлар. Ни әйтергә теләвен ярты сүздән аңласылар. Аларга түгел, күбрәк Ядегәр ханга сөйләве билкеварның. Шәҗәрәсе Аксөяк хөкемдарлар нәселенә барып тоташкан, гыйлемле, дәүләт идарәсендә, сугыш эшендә мәгълүматлы булса да, Казан тәхетендә әлегә тәҗрибә, салкын канлылык җитеп бетмәгән яшь кызу егет утыра. Дөрес, диван әһелләре сәргәскәрләр ашыгып кабаланып кара фәрман чыгарырга ирек бирмәс. Әмма дә ләкин Улуг хан исеменнән халыкка әйтеләсе сүзгә хөкемдарның үзенең инануы, аны үз бәгърендә яралган татлы вә затлы кәлимә итеп кабул итүе кирәк. Шуңа тырыша Кол-Шәриф. Бөтен мәмләкәт хакимнәренең күзе бездә, Казанда, дип дәвам итте ул. Сер бирмәскә, сәясәтләрендә сиздермәскә тырышып, авызларына су капсалар да, Ләхтә, Ливониядә, Литвада, Ирактагы Шведта, Мәгърибтәге башка дәүләтләрдә безнең җиңүне, урысның хурлыклы качуын тели. Безне сөймиләр, диннәре башка. Әмма теләктәшлекләре безнең якта. Ни өченме? Сәбәбе сере бик гади. Әгәренки нәфесе шашкан Иван Казанны буйсындыра калса, аның мин-минлеге кутырачак. Бусы шиксез. Нәфесе Казан мәмләкәте белән генә шикләнмичә, канлы кулы алар ягына сузылачак. Урысның золымын үзенә тартып торган Казанның җимерелүе алар өчен һәлакәт үк булмаса да, фәлакәткә тиң. Моны яхшы беләләр. Ярдәм итә алмыйлар, көтәләр. Алар әле бәлки Казан малын имеп симергән Мәскәү кенәзенә каршы торырга көч табар. Казанга сыйынып көн күргән, мәҗүсилектән чыгып та бетмәгән, курчакка табунучы ар, ширмеш, мукшы, башкорт, чуаш нишләр. Бәгъзеләре сахраларга качар, бәгъзеләре урыстан мәрхәмәт сорап бил бөгәр. Ярлы кагыл дип христиангә баш орыр. Татарга үч итеп, Иван аларны сыйындырыр, ташлама ясар, ясагын ким куяр, әмма аз гына. Бераз күнектерүгә аларны да бургычлап сыга башлар. Башка халыкны савып яшәргә күнеккән кавымның рухы сына, табигаты ялкаулана, мие сыйыклана да үзен гали, бөек, асыл кавым дип исәнгери. Тирә-яктагы чынбарлыкны аермас хәлгә килә. Ялган бөеклегеннән исереп яши. Андый халык сихри чыкмаган бер мәхлук кеби, аны айныту, дөньяга айык карарга өйрәтү кыен. Ай-һай кыендыр. Инде янә шунысын да фараз итик. Казан кеби көчле, шанлы, тамыры нык мәмләкәтне тармар китергән көч ургылып Идел буйлап китәр. Хазар, Азак, Кара диңгез ярларына таралыр. Ары таба, көн чыгышына таба. Тамыры нык мәмләкәтләр юк. Җәйрәп ятучы сахралар,
Урман күлләр, шәшәкле далалар бийеклектән исергән кавымның бушлай табылган биләмәсенә әйләнер. Типкелектән килгән мул ризыктан бу кавым котырып үрчер. Хәзергә без сан ягыннан бер шама, тора бара, икеләтә соңра эшләтә, яна дүртләтә кимербез. Кыллыгыбыздан котылмасак, тора бара бишләтә, алтылата, шулай дәвам итәр. Иң яхшы угыл кызларыбыз кыллыктан котылу өчен христиан кавымына күчәр. Без шушыны телибезме? Кол Шәрифнең тавышы көчәйгәннән көчәя, ул үзе инанган, танып белгән караңгы төннәрдә ялгызы калып газапланган уйларын, шик-шөбһәләрен барысында бәйнә-бәйнә сөйләргә тели иде. Жан ачысы белән бәргәләнеп уйлану, кычкырып фикер йөртү иде бу. Мин борынгы бабаларыбыз, Болгар, Суар, Кыпчакларның тарихын өйрәндем. Галәм агышында дәһшәтле гарасатларның кабатланып торуын беләм. Без шундый чорга кирдек. Йолдызлар шулай күрсәтә. Изге дисбе шуны раслый. Ялгышаммы, дөрес сизенәмме, белмим. Әмма шунысы хак. Халкыбыз киләчәктә дә хөр, азат калсын өчен безгә түземлек һәм тагын бер кәррә түземлек кирәк. Шунда гына җиңүгә ирешә алачакбыз. Бүген без урыстан көчсезрәк. Кырым, Әстерхан, Нугай берләшә алмады. Хакыйкатькә күз йоммыйк. Бары тик түземлек, сабырлык, казаныбызны бирмичә саклау бәрабәренә генә җиңүгә ирешә алачакбыз. Ул берастан торды. Нәрсәнедер әйтергәме, әйтмәскәме дип икеләнгәндәй, талпынып алды да, Ядегәр ханга карап тагын дәвам итте. Инде буларын да әйтеп бетерим. Тар күңеллелек, куркаклык күрсәтеп дошманга бирелсәк, халыкка бүгенгесенә генә түгел, киләчәгенә хыянат иткән булырбыз. Йолдызлар белгертә, әгәр җиңелсәк, сугыш барган һәр көн 10 ел кыллык булып кире кайтачак. Бер көне 10 ел кыллык. Аның ни китерәсен уйлыйк. Хөр күңелле, иректә яшәргә өйрәнгән казанлыларның рухы шыдармы? Киләчәктә сарык хәленә төшмәсме? Юлыбыз бер генә. Соңгы сулышка, соңгы тамчы кангаcha көрәш. Көрәш. Кыллыкта яшәгәнче, хөр яугир булып үлүең 1000 кат артык. 1000 артык, дип кабатлады диван әһелләре. Алар тылсымга бирелгәндәй, Кол Шәрифнең һәр сүзен йотлыгып тыңлыйлар. Ул әйткән һәр гыйбарәне күңелләренә беркетеп баралар иде күрәсең. Тагын шунысы да мәгълүм булсын, дип дәвам итте Кол Шәриф. Казанда хыянәтчеләр калмады. Бүген соңгысы дошман чатырында князь Иван каршында тезләнде. Белкевар сүзләрен әйтеп тә бетермәде, дистәләрчә бугаздан бер юлы нәфрәтле сорау ургылды. Кем ул? Хыянәтченең исемен атап телемне пычратасым килми. Арагызда кем юк? Карагыз. Диван әһелләре сарай итәгатен онытып, гаҗәпсенеп бер-берсенә караштылар. Камай мырза? Әйттем исә кайттым, ул түгелдер ич, дип шикләнеп кенә сорап куйды кемдер. Кол Шәриф хәзрәт аның дөрес юлда икәнлеген раслап, кирфек кагып куйды. Сарайда бер көн эчендә инде ничәнче тапкыр авыр тынлык урнашты. Тәхет янында басып торган Ядегәр ханның кинәт йөзе агарды. Ирен кырые тартышып куйды. Шапкынга борылды. Камай! Дип кабатлап торды да, кискен итеп сорады. Җир асты юлын ул белә идеме? Хыянәтнең бәһасен, калгага янаган куркынычның дәһшәтен әле генә аңлап алган сәргәскәрләр җавап көтеп, Шапкын морзага текәлделәр. Ул исә дистәләрчә карашның авырлыгын күтәрә алмагандай башын аска иде. Маңгайын тотып уйга чумды. Авыз эченнән нәрсәдер сөйләнеп алды һәм кинәт күзен киң ачып Кол Шәрифкә, Ядегәр ханга карады. Юк. Ул Камайга мәгълүм түгел иде. Барысы да җиңел сулап куйдылар. Әгәр сез әйтмәгән булсагыз, мин әйтмәдем, дип өстәде Шапкын морза. Диван әһелләре тагын бер-берсенә карашты. Шибен ышарлык тынлыкта тагын Шапкынның сүзләре яңгырады. Телем йозакта калды. Көтмәгәндә чыгып дошманны таркатыр идек дип, ялан сөйләнүендә әллә нинди ясалмалык, гайре табигыйлык сизеп килдем. Ялгышмаганмын. Я Тәңрем,
Телемне тешләргә сабырлык биргәнсең. Мең шөкер сиңа. Әмма шунысын да әйтми булдыра алмыйм. Ул нидер сизенә иде кебек. Тәгаен белми, әмма сизенә иде. Диван мәҗлесе тамамланып, кешеләр таралыша башлагач, Ядегәр хан сиздермичә генә Кол Шариф белән Чапкын морзага ым какты. Бу аның калып торыгыз диюен аңлата иде. Тәрәзә янына килеп бастылар. Кулларына Казан мәмләкәтенең язмышын хәл итү тапшырылган 3 бөек шәхес бер-берсен сүзсез дә аңлыйлар. Иңнәренә өелгән җаваплылыкның күтәреп булгысыз авырлыгын бик яхшы беләләр иде. Ядегәр ханның тавышы карлыгып чыкты. Хәзинә урнаштырылып беттеме? Чапкын би җавап бирде. Кичә соңгы мичкәне төшердек, казна буш. Кол Шариф исә сүзсез генә баш иде, һәм бармаклары белән шигәсен угалап, арган тавыш белән әйтеп куйды. Мәмләкәткә азатлык килмичә, Кабан серләрен бер кемгә дә бер кайчанда ачмаячак. Хәзинә Казанныкы. Аятел Көрси укып, үзем юлга тәгаенләдем. Фатиха бирдем. Фәрештәләр шаһид. Күңелебездә, намусыбызда бер кәррә хөсетлек, нәфес вә кымсызлык юк. Алла ярдәм итсен. Амин. Өч хөкемдар изге сүзне кабатлап битләрен сыпырды. Хушлашканда, Ядегәр хан Чапкын морзага әмерен җиткерде. Хәзер инде ул юлның булмавы хәерлерәк. Ышанычлыларың белән шарасын күр. Казаннан чыксак, я җиңүче булып, я мәйит булып кына чыгасы. Башка юл юк. Әмерең үтәлер, Галиҗәнәп хан. Күңелең тыныч булсын. Көзлеккә кирип баручы, язмышы кыл өстендәге шәһәр сугыш заманы кагыйдәләренә буйсынып яшәвен дәвам итте. Тагын бер көн узды. Сүрәнләнә башлаган кояш Ослан тау ягына тәгәрәп, кургашындай авыр болытларны кан төсенә манчуга, шәһәр урамнарына, мәйданнарга сүрәнчеләр чыкты. Сырнай кышкырта-кышкырта, казанлылар күңелендә өмет уятып, шик-шөбһәләрне таратып, уран салдылар. Газиз кардәшләр, илдәшләр, явыз дошманга каршы хәл иткеч, яуга күтәрелик. Һәр өй калга кирмәнгә, һәр ишек алды ныгытмага әйләнсен. Кулына корал тотардай ир заты мәмләкәткә куркыныч янагында көтеп ятармы? Барыгыз да коралга, яуга, изге газаватка. Шәһәр төн пәрдәсен ябынды, әмма ул йокламый, ялны белми. Мәйданнарда, остаханәләрдә ушаклар дөрли, тимерчелек һөнәреннән азмы күпме хәбәре булган һәр ир заты сөңге ышышуки, ук ясый, кылыч кыя. Хуҗалыктагы һәр тимер кисәге исәптә, һәр бакыр я җиз әйбер гөрзи чукмарга әверелә. Калга тышында һәр дүрт тарафта шомлы ялкын уйный. Яңа көч алган, камау башланганнан бирле беренче кат лыкынганчы ашаган тук дошман гаскәре бәйрәм итә. Калганың биек диварларына ташланып, үҗәт татарны изеп сытар мизгелләрнең якынаюын көтеп, исерткеч ләззәттә йөзә. Сызылып таң атты. Тәрәзә капкачындагы шелтәр бизәкләр аша кояш нурлары Сәйитнең күзенә төште. Аны уятырга теләгәндәй, кирфекләрендә уйнаклады. Башы шуенга әйләнгән, газаплы уйларыннан таң алдыннан гына шерем итеп алган Сәйитнең торасы килми. Дәһшәтле чын барлыкны куасы, яңадан тыныч көннәргә кайтасы иде бит. Юрганыңны ябын да онытыл иде. Дошман яуда, күңелне кыйнаган, үртәгән шик-шөбһәләр дә бетсен, таралсын иде. Их, ничекләр матур, мәгънәле яшиләр иде бит. Улы Җәгъфәрне бер шибәргә өйләндереп, Галиясен батыр угланга кияүгә биреп, ил агасы булып кына йөрер чакларда. Галиясе искә төшүгә ятагыннан сикереп торуын сизми дә калды. Ул балага ничек ярдәм итәргә соң? Нинди мөгъҗизалар табарга? Җилкәсенә тунын салып, аш бүлмәсенә чыкты. Гөлйөзем анда иде инде. Хатынының суырылып калган йөзенә, күз төпләрендәге шәмәхә күләгәләргә Сәйит беренче тапкыр күргәндәгедәй сәерсенеп карап куйды.
Сыйык яшел төстәге яулык бөркәнгән Гөлйөзем бүген икенче төрле, башкаша, яңаша күренә. Гадәттәге Гөлйөзем түгел кебек иде. Яулык аның муенын, маңгайын күренмәслек итеп каплаган, ияк астыннан тыгыз итеп бәйләп куйган. Моны күрсә дә, Сәйет аның сәбәбен сорамады. Тел ышына инде атна буе борчыган сөал килде. Ничек? Хәле җиңеләймиме? Гөлйөзем авыр сулап баш селкеде. Ничекләр җиңеләйсен? Су урынына агу эчергәч. Сәетнең җилкәләре бөрешеп, тарайып калды. Гәүдәсе сыгылып төште сыман. Бигрәкләрдә нәзберек зат шул. Ниләр генә кылыйк? Һөҗүм башланган көннән ир белән хатын арасына кара күләгә ятты. Дөрес, Гөлйөзем теле белән бер нәрсә дә әйтми, элеккечә кайгыртучан, ягымлы ана, тугырлыклы эшчән хатын булып кала белде. Әмма күзләр башка. Алар хисләрне яшерә алмый. Озын кирфекләр артына качкан жан көзгесе барында әйтә, сөйли, җавап сорый, Сәеттән тәвәккәллек, ирлек таләп итә иде. Элек аның күзләренә багып, аларны сихри күлгә охшатып, Газизенең жан җылысында коенырга яраткан Сәет хәзер аңа туры карый алмый. Әрнүне, газапны, юк, аларны гына түгел, әнә шул таләпне күрәсе килми аның. Шишмә шартлатылып, өйдә тамак шылатырлыкта чиста су калмагач, Гөлйөзем тагын үз эшенә бикләнде. Аның ни өчен алай итүен яхшы, үтә яхшы аңлый иде Сәет. Әмма үзе белән бер ни дә эшли алмый. Идел төбеннән балыкчы карт тартып чыгаргач, биргән анты исенә төшә. Гомеремдә кулыма корал алмам, кеше җанын кыймам дигән иде. Гомере буе антына тугырлыклы калды лабаса. Хатынына күтәрелеп карамыйча, Галия бүлмәсенә кереп китте. Кыз уттай яна. Иреннәре шабырып, яргаланып биткән. Юрган өстенә чыккан нәзек куллары тагын да нечкәреп калган. Юка тиресе аша кан тамырлары зәңгәрләнеп күренә. Йөзенә тәненә хаста сарлыгы ингән. Сәет үзен белештермичә, жан ачысы белән иңрәп эндәште. И кызым! Кызым! Ата кеше бармаклары аша аңа көчен, сәламәтлеген бирергә теләгәндәй, кулын кызның маңгайына куеп торды. Юк, булмый. Кешегә андый көч, сәләт бирелмәгән. Менә Галиянең күзләре ачылды. Атасын танып илмаерга итте. Әмма ул илмаю түгел, газаплы, интегүле бер ымга охшаган иде. Су, диде кыз, кипшергән иреннәрен ялап. Хәзер кызым, әниең керә. Ишеккә борылып эндәште. Син әйтәм, Галия уянды, су сорый, су керт. Әмма үзе өйдә бер йотым чиста су булмаганны бик яхшы белә иде. Яңгыры да яумый бит ичмасам. Кытышкыш ул көн искә төшкән саен, бик күпләр дертләп саташып уяна. Сәет тә шулай. Сугышның тынып, камау һөҗүменең туктабрак торган бер мәле иде ул. Кинәт аяз көнне күк күкрәде. Таһир мунчасы ягында бер юлы меңнәрчә яшен ташы атылды. Күккә ут ургылды. Диварның бер өлеше ялкынга уралып болытларга менеп китте. Таш, тузан өйрмәсе купты. Күз ачып йомганчы булган бу мәхшәрдән кешеләр телсез калды. Шартлау дулкыны аларны аяктан бәреп йыкты. Тагын берничә мизгелдән күктән олы-олы ташлар, бүрәнәләр, балчык кантарлары ишелеп төште. Күпләр аның астында калып әҗәлен тапты. Күп тә үтмәде, ишелгән койма ягында дошман гаскәренең канны бузга әйләндерерлек дәһшәтле авазы яңгырады. Кырны тутырып, ачудан йөзләре кыйшайган меңнәрчә сугышчылар агыла иде. Әгәр дивар өстендәге татар гаскәре каладагы барлык ират тиз арада хушына килмәсә, моның ничек бетәсен әйтү кыен иде. Ләкин казанлылар тиз айныды. Убылып күккә очкан җимерек дивар аша беренче урыс сугышчылары күренүгә мәхшәр онытылды. Җирдә иң газиз нәрсәсен, хөрлеген,
туган җирен яклаган пәһлеваннар ташкыны күкрәге белән ашыклыкны каплады. Урыс чигенде. Ашыгыч төстә диварны ямадылар, урыс уклары астында бүрәнәләрдән яңа ныгытма корылды. Ике арага таш, балчык, ком тутырылды. Барысы да яңадан үз урынына кайтты. Бары тик камау газапларын авырлыксыз, сусауны белмичә күтәреп барырга ярдәм иткән бердән-бер чишмә генә күмелеп җир астында калды. Галиянең хасталыгы шуннан. Ничә көн, ничә төн казып, шәһәр кешеләре сасы-сулы бер генә чыганак таба алдылар. Калгада сусызлык башланды. Яман су ичүдән шир таралды. Су түгел, ирен иде. Үлек су иде ул. Юк, алга таба булай яшәп булмый. Берни кылмыйча, ни килгәнен көтеп яту, күз алдыңда газиз кызың, жаныңнан üzülеп төшкән, тәнендә синең каның аккан баланы үлемгә дучар итү, үзүк антыңа хыянәт түгелме соң? Сәйид авыру янында үз-үзен белештермичә сөйләнде дә сөйләнде. Балыкчы карт, син игелек күрсәтеп миңа яңадан тормыш биргән изге карт, син нишләр идең? Яуда йөреп балаларыңнан, хәләлеңнән мәхрүм калган кеше, син ни киңәш итәр идең? Яуда катнашу гынах, беләм. Илеңә дошман килгәндә катнашмау тагын гынах. Әллә соң шул гынахлар өчен җавапны адәм баласыннан дөньялыкта ук алалармы? Әҗре авыр. Ай-һай авыр икән. Кылт итеп исенә Кол Шәриф хәзрәтләре төште. Ул ни әйтер иде икән? Мөселманлык шәфкатьле һәм мәрхәмәтле, бөек һәм бердән-бер Аллага табуны ысулы гына түгел. Ялгышма. Ул яшәү рәвеше, ул тормышның үзе дигән иде түгелме соң изге Кол Шәриф? Казанлылар пәйгамбәргә тиң күргән зат. Әйтче миңа, бу сугышта катнашу антымны бузу буламы? Карындашым урыс белән кан кыйышу миңа ләземме? Ләзем булса, аны ничек аклармын? Хак дин, ислам дине дидең, әмма Хак Тәгалә ялгышкан угыллары урысларга да мәрхәмәт итә ич. Монысын ничек аңларга? Бер яктан да катнашмый, ни язганын сабыр гына көтеп туру дөресрәк түгелмени соң? И изге Кол Шәриф, җавабын син генә беләсең. Бәлки булар миңа кылган гынахларым өчен җибәрелгән җазадыр. Кинәт Сәйитнең күз алдындагы томан таралды. Әйтерсең, тәрәзә капкачларын бер юл ачып җибәрделәр. Бүлмәне нурга манчып, күз камаштыргыч аклык пәйда булды. Түр башында Сәйитләрнең Сәйиде Кол Шәриф хәзрәтнең яшел чапанга төренгән мәхәббәт сыны басып тора иде. Ялгышасың, улым, ялгышасың, диде салмак, сабыр тавыш. Сәйитнең аяк бармакларына хәтле бөтен тәне шымырдап китте. Кычкырып җибәрмәс өчен шытырдатып тешләрен кысты, кулларын кушырып тораташтай катты да калды. Күз алдында Кол Шәриф сыны балыкчы картныкына әйләнде. Ул сөякчел бармакларын Сәйиткә таба сузып, үпкәле, рәнҗүле тавыш белән эндәште. Куркак икәнеңне белгәнче, судан тартып чыгармаган булсамчы. Куркак түгел, курыкмыйм, вөҗданым кушмый, дип илерде Сәйит. Туганнарыма кул күтәрә алмыйм, аңла. Туганнарың бәйләп кимәгә салмадымы? Килеп янамадылармы? Улыңның жанын кыймас иделәрме? Балыкчы картның тавышы калтырый башлады. Ак киндер күлмәкле озын сын тагын томанга төренеп, югалып килә иде. Тукта, тукта, китмә, аңлат, нишлим, дип пышылдады Сәйит, балыкчыга омтылып. Ләкин гәүдәсе тыңламады, аяклары буйсынмады. Әй зинһар, ни кылыйм? Әллә үземә кул салыйммы инде? Томан эченнән зәгыйфләнгәннән зәгыйфләнә баручы өн килеп җитте. Күңелеңә кем якынрак? Шулар ягына бас. Башкасын белмим. Ни нәрсә хакына Казанга килгәнеңне онытма. Онытма. Икенче карашта балыкчы карт урынында яңадан Кол Шәриф иде инде. Ул иреннәрен кысып сүзсез генә башын җайкады, Сәйитнең уйларын хуплаганда елмайды да, ашыкмый гына әйтте. Гаделлек ягында булсаң, бер кайчанда ялгышмассың. Гаделлек кем ягында? Уйла.
Миннән Фатиха. Фатиха, улым. Сәйид күзләрен уды, авырта башлаганчы пышмакка карап торды. Әмма анда беркемдә томан да, ак пәрдә дә юк иде инде. Кинәт җиңел сулап куйды. Бүтән гәүдәсендә, аяк-кулларында сәер бер җиңеллек барлыкка килде. Үзен 17 яшьлек егетләрчә җитез, көчле, йылгыр итеп тоя башлаган иде ул. Иреннәре бер туктаусыз, изге кул шәрифтән, балыкчы карттан Фатиха, алар мине яуга өнди, гаделлек ягына басарга чакыра, дип пышылды иде. Атналар буе йөзеннән китмәгән караңгылык, кайгы, ни эшләсен белгән батыр ирләрдә генә була торган кискенлек белән алышынды. Күзенә элеккеге нуры кайтты. Шул мизгелдә урамда атлылар чабышканы ишетелде. Тояк тавышлары, йөзләрчә думбакка бәргән ешлык белән тар урамнарда, тыкрыкларда бәргәләнде. Яу килә, яу! Батыр ирләр, куркусыз егетләр, яу килә! Барыгыз да коралга! Изге калабызга афәт яный! 34 яшендә хәлсез картка әйләнә башлаган һәм кинәт күз алдында яңадан 17 яшьлек халәтенә кайткан Сәйид каударланып, корал сакланган бүлмәгә ташланды. Тизрәк, тизрәк! Моңарчы кул кушырып ятканның үчен бүген чыгарырга. Бүген ак көнем, пак көнем. Фәрештәләр дөрес юл күрсәтә. Биленә хәнҗәр, кылыч тагып чыкканда, шак кына Гөлйөзем белән маңгайга маңгай бәрелешмәделәр. Хәер, бу Гөлйөзем түгел, аңа бер тамчы судай охшаган чибәр яугир егет иде. Шу, күземә күренәме соң әллә? Сәйид гаҗәпләнүеннән шак кына кычкырып җибәрмәде. Син? Гөлйөзем, нишлисең? Гөлйөзем озын тулымнарын кисеп ташлаган, өстенә Җәгъфәрнең киемнәрен кигән, биленә кыска хәнҗәр таккан иде. Ул еш-еш сулап Сәйидкә текәлде. Һәм кинәт балаларча ачылып, иренең кочагына ташланды. Ак канатым! Ул башка бер сүз дә әйтә алмады. Сәйиднең күкрәгенә капланды да тынды. Җилкәләренең калтырап-калтырап куюыннан аның тыйла алмыйча жан ачысын чыгарып тавышсыз гына елаганын Сәйид күптән аңлап алган иде инде. Үзенең дә күзләренә яшь тыгылды. Аркасыннан назлап сөясе, битеннән, маңгайыннан, кайнар иреннәреннән шашып үбәсе килде. Әмма тыелып калды. Кысып кочаклады да хатынын читкә әтәрде. Гөлйөзем, син йөрмә. Җәгъфәр белән без китик. Шулай яхшырак булыр. Кинәт Гөлйөземнең йөзенә кискен кырыслык чыкты. Кул аркасы белән яшьләрен сөртә-сөртә өздереп әйтте. Юк, Сәйид. Мин өйдә ята алмыйм. Тупчыларга ярдәмчеләр җитми ди. Икесенең берсе я яралы, я үле. Мин анда барам. Сәйиднең сулышы кысылды. Ни әйтергә белми аптырады. Ә Галия? Дип куйды ул кара кыйлып. Мин табиб карчыгы белән сөйләштем. Ул кереп утырыр. Борчылма. Сәйид Гөлйөземнең үҗәт үсмер егетләрнекенә охшап калган йөзенә карап, аптырау катыш сыклану белән елмайды да, сүзеннән кире кайтмаячагын аңлап, кул селтәде. Аллага тапшырдык. Урамга чыгуга аларны кораллы халык агымы бөтереп алып китте. Аяк астында җирне туймый йөгергән Сәйид сугышчылар арасында ирләрчә киенгән кызларны, яшь хатыннарны абайлап өлгерде. Ул күзләре белән Гөлйөземне эзләде. Аның белән хушлашырга, дәртләндереп кул изәргә тели иде. Әмма таба алмады. Күрәсең, алар кала туплары куелган манараларга таба чапканнар иде инде. Бираздан аны атлылар төркеме куып җитте. Шактый сирәгәя төшкән нөгәрләр алайының башында алмачуарны иярләгән Җәгъфәр сызгырып узды. Сәйиднең бугазына кайнар төер тыгылды. Күзе яшьләнде. Ләкин ул моны тоймый. Ат өстендә кыйып куйгандай утыручы улына сокланып елмая, үз-үзен белештермичә ярсып кычкыра иде. Алга! Туганнар, алга! Василий ябыкты. Яңаклары эчкә батты. Суырылып калган йөзендә ачулы ут булып, зәңгәр күзләре яна. Иван сәүдәгәр сүзенә алданып, аның кулына әверелеп, ут эчендә калуына эче пошты. Кат-кат үзен тиргәде, әшәке сүзләре белән сүкте. Камау озакка сузылды.
Иссе җәйдә юлга чыккан гаскәргә кием җитми. Көндезләрен әле түзәрлек, төннәрен исә кырау төшә. Тиргә, суга манчылган киемнәре иртән торганда шыкранлап ката. Учак өстендә күшеккән кулларын җылытып утырган җиреннән Василий тагын эштән генә сүгенеп куйды. Алырсың бу казанны, тот капшыгыңны, әзерләп куйганнар ди. Чишмәләрен шартлаттык, убылган дивардан шәһәргә күпме гаскәр ургылды, шунда да ныгып кала алмадылар. Татарлар барысын бергә кысрыклап изеп чыгарды. Уйга бирелеп, җиңенең көя башлавында сизмәгән икән. Бурнына янган пустауның әшкелтем исе бәрелгәч кенә, кулларын ялкын өстеннән тартып алды. Җиргә суккалап, утны сүндерергә кереште. Тагын бер кат әши итеп сүгенеп куйды. Аның үтереп йокысы килә. Санка өендәге мамык түшәкләр җәелгән ятакны күз алдына китерә. Әгәр анда бар беләксә, бер нигә карамыйча 3 көн, 3 төн рәттән йоклар иде. Колак төбендә туптан атсалар да тормас иде. Үзе дә сизми, инесенә булган ашу, нәфрәт, акрынлап, кызгану хисе белән алышына бара. Шибәр Гөлйөзем Зифа сынлы бүз углан Җәгъфәрне күз алдына китерә дә, тыйыла алмыйча сыкрый башлый. Аларның да гомере киселерме? Чыннан да Иоанн Васильевичның нәфрәте шул кадәр көчлеме? Усаллыгы, җаһиллеге шиксезме? Бөек кенәзнең өлкән воеводалардан соңгы улаучыга кадәр җиткерелгән фәрманының һәр сүзе миен көйдереп ала. Казанда бер генә татар җаны да калмаячак. Бар йортлар, кибетләр, бар байлык сезнеке, алтын, көмеш, мал-туар сезнеке. Кемне кулга төшерсәгез, ул сезнеке. Барысы да 3 көнгә сезнең ихтыярга бирелер. Яшь кызлар, киленнәр, җария, кәнизәк угланнары кол булыр. Тиздән югары һәр ир заты кылычтан үтәр. Татарның тамыры кырысын. Әмерем шундый, Казан җире мәңгегә урыс җиренә әйләнер. Онытылып утырган Василий урман ягыннан шаулап чаптырып килүче атлыларны күреп сискәнеп китте. Алар бер төркем татар сугышчысын куалап киләләр иде. Мәҗрухларның кулларын алга кушырып бәйләгәннәр, озын арканнар кылдай тартылган. Атка җитшә алмаган тоткыннар тузанлы юлга барып төшә дә капшык шикелле сирәлә. Йыгылмаганнары аларга ярдәм итә алмый, тешләрен шыгырдата, еш-еш сулап шаба бирәләр. Тирә-яктагы гаскәриләр аларны үртәп кычкыра, камчы белән мал куалагандай мәҗрухларның сыртларын кайзлый. Араларында Санька юкмы? Җәгъфәр эләкмәгәнме? Василийның миен шундый уй яндырып узды. Йокысызлыктан шешенгән, кызарган күзләре тоткыннар арасыннан таныш чалымнар эзләде. Кемдер кычкырып буйрык бирде. Атлылар учак яныннан шаулашып уздылар да, Мәскәү гаскәре ныгытмаларының алдына чыгып туктап калдылар. Каяндыр озын бүрәнәләр сөйрәтеп китерделәр. Аларны очлы башлары белән көзге яңгырдан йомшаган җиргә кага башладылар. Менә берсеннән 3-4 терсәк шамасы ара калдырып, 70ләп казык кактылар. Казыклар янына тоткыннарны алып килделәр дә, йөзләре белән Казанга каратып, аларны бүрәнәләргә кайырып бәйләргә тотындылар. Аңлашылды, дип уйлап куйды Василий. Урыс гаскәренә татарлардан тере калкан ясыйлар. Иоанн Васильевичның башы йомры. Тагын шунысын да абайлап өлгерде. Кирмән өстендәге татар сугышчылары да бу аңлаешсыз эштән хайран калган иде булса кирәк. Аларның сүзсез, өнсез карашы, тавышсыз нәфрәте кемнең дә күңеленә шом салырлык куркыныч, дәһшәтле иде. Бер мизгел эчендә барысында канлы измәгә әйләндерә алырлык дәһшәтле көч берни дә эшли алмый. Газиз туганнарының хурлыклы түбәнлеккә душар ителүен карап торырга мәҗбүр иде. Әсирләр тавышсыз гына каршылык күрсәтте. Әмма авызларыннан ник бер ләгънәт, бер үтенү, ялыну ялвару чыксын. Алар горур иде. Карашларын яшермичә үч һәм нәфрәт кайнаган күзләрен дошманнарына туп-туры төбәп тордылар. Казыкка кайырып бәйләнгән кулларының сөякләре шыгырдады. Яраларыннан тамган каннан җир өсте алт өскә манчылды. Менә ниһаять соңгы мәҗрухны егылып арканда өстерелгән яшь егетне сөйрәп алып килделәр. Аның хәле юк.
аягында басып тора алмый иде. 3-4 гаскәри казык янына бастырмакчы булып иелүгә, егет авыртуын җиңеп сикереп торды да, ире адымнар белән казык янына килеп басты. Кулларын артка сузды. Ул иреннәрен тешләгән. Иягенә нечкәҗеп булып кызыл кан ага иде. Кан тамчылары аның түшенә, күлмәк изүенә төште. Күз алдында ак тукыма буй-буй бизәк белән капланды. Үзе дә белми, нишләптер Василий аны Җәгъфәргә охшатты. Шундый ук яшь, чибәр, тормышның шын тәмендә татып өлгермәгән бүз углан иде ул. Ә бит аның урынында Җәгъфәр булырга да мөмкин иде. Бәлки инде ул дөньяда юктыр. Дошман угыннан егылып жан биргәндер. Санька белән Гөлйөзем ут йотып аны көтәләрдер, эзлиләрдер. Василийның тәне тартышып куйды. Үле Сәйитне, яраланып ауган Җәгъфәрне, яшьләренә буылган Гөлйөземне күз алдына китерде. Аның күңелендә кайчандыр үзе ләгънәтләгән якыннарына бер кәррәдә дошманлык юк иде. Аның урынын кызгану, вөҗдан газабы биләп алды. Аларны ни көткәнен, Казан алына калса, ниләр буласын яхшы белгән Василий күңел тынычлыгын югалтты. Тешләрен шыгырдатып, кенәз каршында җирдә унаса да, чәчләрен йолкып үрсәләнсә дә, ул аларга бер ничек тә ярдәм итә алмаячак. Монысы шиксез. Шул чак көтелмәгән хәл булды. Егет күзләрен зур ачып карап торды да, авызындагы канлы лайланы лаш итеп каршындагы сугышчының йөзенә төкерде. Анысы бер адым артка чикте, җиңе белән битен сөртә-сөртә, яралы йырткычтай үкереп, кылычына ябышты. Ах син хәшәрәт татар калдыгы! Сатам! Ул кизәнеп сугарга өлгерми калды. Янындагы воевода аны кискен җикереп туктатты. Артка! Һәм сугышчының ярсуын басарга теләп булса кирәк, акрын гына өстәп куйды. Әле вакыты җитмәгән, ашыкма. Монда ниндидер сер, мәкер бар иде ахрысы. Юкка гына мәҗрухларны ныгытма каршына чыгарып тезмәгәннәрдер. Василий шуларны уйлап куярга өлгерде. Озак көтәргә туры килмәде. Бер төркем воевода атларын уйнатып, мәҗрухлар сафы алдыннан үттеләр дә, шаптырып кала диварлары ягына китеп бардылар. Бираздан аларның кирмән өстендәге кешеләргә кычкырганы ишетелде. Казанлылар! Безнең сүзгә кулак салыгыз. Ян Васильевич, әгәр аңа буйсынсагыз, шәһәр капкаларын ачсагыз, бу тоткыннарга тормыш вәйрек, ә сезгә шәфкать һәм мәрхәмәт вәгъдә итә. Дошманлыгыгызны ташлагыз. Бөек хөкемдар улы җанлы, ул барыгызны да гафу итәр. Воеводаның калын тавышы тынып калган мәйдан өстендә кайтаваз булып яңгырады. Гафу итәр! Кинәт урыс ныгытмалары ягыннан ургылган көчле аваз воеводаның тавышын күмеп китте. О, горур казанлылар! Алданмагыз! Нәҗес кафир сезне тозакка төшермәкче. Безнең аркага ышыкланып, һөҗүмгә күчмәкчеләр алар. Безне аяп ук атмассыз дип ышаналар. Алданмагыз. Явыз христиан кулыннан үлгәнче, үзебезнең саф мөселман кулыннан шәһид китүебез мең артык. Урыныбыз җәннәттә буласы. О, горур казанлылар! Соңгы мәрхәмәтегездән ташламагыз. Атыгыз безгә ук. Үлик саф мөселман кулыннан. Урыс астында кара кул булганчы, үлүең мең артык. Алданмагыз! Алданмагыз! Сугыш кырында үле тынлык урнашты. Калга өстендәге гаскәриләр югалып калды. Аларның бер-берсенә иелеп нидер сөйләшүе күренде. Казанлылар нәрсәдер киңәштеләр, аларның икеләнеп калганы ачык сизелә иде. Баганаларга бәйләнгән тоткыннар тагын барысы бер авыздан кабатлады. Алданмагыз! Безне барыбер газаплап үтерәселәр. Укларыгызны да, безне дә кызганмагыз, атыгыз! Пычрак кавым курбаннары буласыбыз килми! Воевода тагын үзенекен кабатламакчы булып авыз ачуга, әсирләр барысы бер юлы кычкырырга тотындылар. Алданмагыз! Алданмагыз! Һәм ниһаять казанлылар нәрсәдер хәл итте булса кирәк. Кирмәннең буеннан буена ук җәяле ирләр чыгып басты. Алар күзгә күренмәгән кемнеңдер әмеренә буйсынып,
барысы бер юлы укларын күтәрделәр. Бер үк мизгелдә җәя баулары зеңләде. Казыкларга бәйләнгән йөзләгән мәҗрух үз туганнары кулыннан үлем кабул итте. Канлы урыс кылычын, әсирлек түбәнлеген алар шулай кире какты. Яу кырында үлем газабын, михнәтен татыган гаскәриләр бер мәлгә тын калды. Бираздан меңнәрчә бугазлардан бер юлы ургылган уран күкләргә очты. Татар әсирләренең үлемне өстен күрүе, гырур батырлыгы аларны таң калдырды. Ә Василий сынын тота алмады, сыгылып төште. Душманының битенә кан төкергән яшь егет күз алдында иде әле. Юк, мондый халыкны җиңеп булмый. Җиңелсә дә, ул баш бирмәячәк, тезләнмәячәк, кол булмаячак. Миндә инде ничәнче кат шушы фикер бәргәләнде. Ашыгып, шатырга атлады. Аңа ялгыз калырга, уйлаганын ниһаять эшкә ашырырга кирәк иде. Ул калтыранган кулларына кәгазь алды, каурый каләмне үткән пычагы белән очлап, карага манды. Ашыгып, язарга тотынды. Теләсә кайсы мизгелдә сәүдәгәрләрдән, ясакчылардан кемдә булса килеп керүе бар. Йөрәге шашынып типте. Туган кавеменә хыянәт итүен дә аңлый иде ул, ләкин белә, шушы адым һәр ике якка хөрлек китерәчәк. Василийның үзен дә, туганнарын да пычрак хурлыктан коткарачак. Башы котырып эшли, уйлаганын хәзер үк башкармаса, икеләнәчәген, туктап каласын сизенә һәм аның ничек тамамланачагын күз алдына китерә алмый иде. Ашыгып шатырда эзләнергә кереште. Түр пычмакта кемдер онытып калдырган садак белән җәя күргәч, күз аллары яктырып китте. Язмыш үзе үк аңа ни эшләргә кирәген күрсәтә түгелме? Пычмакка сикерүен, кулына җәя алуын сизми дә калды. Ук сабына хатны урап, тарттырып бәйләде дә тышка атылды. Кеше кара күргәнче кальгага якынрак килергә, хатны аткарырга. Аннан соң барысы да язмыш иркендә. Һәр хәлдә кулымнан килгәнне эшләдем, дип җаным тынычланыр. Ул тирә ягына каранды. Бәхетенә якында гына бер кем дә юк иде. Укны җәягә куеп киерилеп тартты да атып җибәрде. Ялгыз ук һаваны ярып, айлы манаралары балкыган, җимерелсә дә тезләнмәгән якты калага очты. Өстеннән авыр йөк төшкәндәй җиңеллек килде. Хәзер менә Санька каршында намусым чиста. Кулымнан килгәнне эшләдем. Ак йөз белән каршына чыга алам, дип уйлап куйды Василий. Һәм соңгы көннәрдә беренче тапкыр үзендә җиңеллек, рәхәтлек тоеп, кире шатырга таба атлады. Әмма ерак китә алмады. Каршына чабып килүче гаскәр агымы аны бетереп алды. Ниндидер воевода кылычын булгап, усал итеп кычкырды. Кая барасың, брыл? Алга диләр сиңа, алга! Анаңны аш этләр талагыры! Василийга башка чара юк. Каршы килсә, котырынган воевода кылыч белән чабып үтәргә дә күп сорамас. Ул кулын селтәде дә, гомуми ташкынга кушылып, алга йөгерде. Бар нәрсәне изеп, сытып килгән укчылар арасыннан аңа артка таба юл калмаган иде инде. Казанның кире башылган капкаларыннан татар гаскәре ургыла. Тимер киемнәргә төрөнгән сугышчылар арасында гөрзи, сөңге тоткан шәһәр кешеләре, әле мыйыкта чыгып җитмәгән яшүсмерләр, иреккә чыгарылган кыллар бар иде. Алар барысы бер авыздан урыска аңлашылмый торган дәһшәтле сүзләр кычкыралар. Ул исә сугыш авазы булып тоела иде. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Ла илаһа иллаллаһ! Дәһшәтле авазлардан Василийның каны бызга әйләнде. Беттем дип уйлады ул. Шушы бәрелештән исән чыксам, ныгытмалар янына якын да килмәс идем. Тагын берничә мизгелдән ике агым бергә кушылыр, бугазга бугаз килер. Очлы кылыч, үткен сөңгеләр кемнәрнеңдер җылы тәннәрен тишеп үтәр. Кара җир өстенә кайнар кызыл кан елгасы агар. Үзенең хөрлеген, туган җирен, изге каласын, динен вә денен, балаларының киләчәген саклау, яклау өчен күтәрелгән татар гаскәрен туктатыр, артка алып ташлар көч юк иде инде. Кул Шәриф ике кул яссуы чамасында калган тишеккә соңгы кирпечне урнаштырды. Сыгылып чыккан измәне калагы белән кистереп алып ташлады да, кулларын киндер алъяпкычына сөртә-сөртә бер читтәге тәбәнәк урындыкка барып утырды. Инде тынычлап ял итәргә дә була.
Китап йортының иң асыл хәзинәсе тупланган мәгарәгә төшү юлы калын дивар артында калды. Сакланганны саклармын дигән. Ул үз эшенә тагын бер кат сокланып карап куйды. Кирпечләрнең әле яңа гына салынганы искеләреннән берни белән дә аерылмый, шундый ук төстә, шундый ук тәртиптә тезелгән иде. Моның сырын Кол Шәриф үзе генә белә. Шәкерт таләбәләрдән иске ташлар, кирпечләр ташытты. Тиз ката торган үзле измәне исә агач ялгашларда иренмичә үзе булгатты. Казан мәмләкәтенең укымышлы затларының гына түгел, Казан халкының иң зур байлыгы, борын-борыннан килгән хәзинәсе, рухи хәтере ышанычлы урынга яшерелде. Алдагы көннәрдә ни буласын тәгаен генә беркем дә белми. Моны хәтта Кол Шәриф үзенә әйтергә дә шикләнә. Әмма киләчәк көннәргә галәм агышына күз салырга акыл куәте җиткән изге зат Казанга кара көннәр якынлашуын шактый ачык тоемлы иде. Кирпечне бетергәннән соң ул тузандай вак ком белән бөтен диварны тоташ эшкәртеп, бер кат каплатып чыкты. Иң тәҗрибәле оста ташчы да монда кайчандыр ишек булган дип әйтә алмас иде. Төргәк калын кулъязмалар, чөй язулы таш такталар, җиз дисбеләр, көмеш каптырмалы, тышлары асыл ташлар илә бизәлгән китаплар, барысы да якты көннәр килгәнчегә кадәр ышанычлы урында сакланыр. Дистәләрчә буыннарның күз нурын түгеп, берәмләп, бөртүкләп җыйналган асыл хәзинәгә бер генә кәррәдә куркыныч янарга тиеш түгел. Утырып хәл алгач, Кол Шәриф хәзрәт китап йортының ишек алдына чыкты. Анда беркем дә юк иде. Шәкертләр, хәлфә мөгаллимнәр барысы да гаскәр арасында. Гыйлем җыясы, киләчәктә мәмләкәтнең рухи байлыгын үстерәсе, аны янәдән яшь буыннарга тапшырасы яшьләрне ничек кенә сакларга теләмәсен, Кол Шәриф аларны Казанны якларга җибәрмичә булдыра алмады. Хәер, котышкыш һәлакәт янаган көннәрдә халык арасына җибәрмәсә, ул аларның күзенә туры карый алмаячак иде. Монысын бик яхшы, үтә яхшы аңлый иде сәйитләрнең сәйите. Кала өстендә туплар гөрселди, һәр ике яктан сызгырып авыр ядрәләр оша, Казан җимерелде. Ай-һай, нык җимерелде. Калын таш пулатлар әлегә түзә, агачтан җиңелчә итеп, бизәп шилтәрләп салынган нәфис йортлар бетте, пыран-заран килде. Еракта казанлыларның тәкбир әйткәне ишетелде. Урыс гаскәренең кыргый улауга охшаш ярсулы өне килеп җитте. Ныгытма кырыенда каты бәрелеш, канлы дау бара. Шәһәр урамнары буш, олысы кешесе, яше карты, кулына корал тотардай хәле булган һәммә кеше кирмән өстендә. Казанның язмышы шунда хәл ителә. Берәүләр көченнән килгәнчә гаскәргә ярдәм итә, икенче берәүләр җимерелгән диварларны ямый, таш, ком, бүрәнә, балчык ташый, өченчеләр яралыларны куркынычсыз җиргә күчерешә. Я Тәңрем, гаделлек ягында булсаң кулыбызга, көч, җаныбызга дәрман бир. Сиңа гына сыгынган бәндәләреңне ярдәмеңнән ташлама, дип уйлап куйды Кол Шәриф, һәм акрын гына капкага таба атлады. Ләкин бер-ике адымда атларга өлгермәде, шапылдап капка ачылды. Аннан каты йөгерүдән тыны кысылган яшь кенә егет килеп керде. Хәтәр ашыгудан булса кирәк, аның йөзе кәгазьдәй агарган, күзләре зур булып ачылган иде. Егет бер сүз дә әйтеп тормыйча, кулындагы кәгазь кисәген Кол Шәрифкә сузды. Ниһаять, тыны ачылды. Телен көчкә әйләндергәндәй авырлык белән эндәште. Изге Кол Шәриф хәзрәт, урыс ягыннан укка тагып мәктүб аттылар. Хан сарайына шаба алмадым, сиңа китердем. Укып багасыңмы? Егетнең беләгендә терсәктән түбән күлмәк җиңе йыртылган, ак чүпрәк аша саркып кан тама иде. Яралангансың түгелме, улым? Әйдә, башта җәрәхәтеңне бәйлик, диде Кол Шәриф, егетнең кулыннан кәгазьне алып. Зарар юк, шушы ук сыдырып китте. Ярасы тирән түгел, батыр ярасыз булмас. Егетнең шаяртырга тырышып сөйләнүеннән үз алдына елмаеп, Кол Шәриф бөтерелгән кәгазь кисәген сүтеп җибәрде. Бер-ике юл укуга ук аның кыяфәтенә җитдилек, улуг җаваплылык тойган кешеләрдәгечә сабыр кызыксынучанлык чыкты. Кәгазьне тагын бер кат шомартып алды да йотылды. Бираздан сөаль бирде.
Укырга өлгердеңме? Юк, хәзрәт, беренче юлларын күрдем дә, туры монда йөгердем. Рәхмәт сиңа, егет. Әйбәт хәбәр китергәнсең. Тыңла, ни язалар? Галиҗәнәп Казан патшасы, сиңа түземлегеңне җигәргә генә калды. Озакламый Иоанн Васильевич Казан каласын хурлыклы ташлап китәр. Ашлык, азык-төлек төягән барлык көймәләрне Иделдә сезнең кешеләр батырып бетерде. Гаскәр аш, тагын шуны да белеп тор. Кирмән астына җир асты юлы казыла, калганы шартлатырга. Саклана алсагыз, җиңү сезнең якта, ди. Яхшы, Аллаһым үзе мәдәт бирсен. Инде тагын ниләр яза? Хөкемдар вә урыс гаскәре шәһәрне ташлап киткәч, мин дә аларга иярермен. Тик озакка түгел, бераз юл үткәч, аерылып Казанга килермен һәм Бөек хан, тугрылыклы хезмәтчең шураң булырмын. Бу хәбәрем өчен мине, тугры кулыңны сакла, бөек падишаһ. Сөй, һәм юмарт бүләкләрсең дип тә өмет итәм. Син хөкемдар каршында баш арып, Углич сәүдәгәре Василий Булгаков дип белерсең. Я, нәрсә диярсең, углым? Бу хәбәрең өчен иң беренче нәүбәттә сине бүләкләргә кирәк түгелме икән әле? Кәгазьдән аерылып башын күтәрүгә, Кол Шәриф шумланып кычкырып җибәрде. Яшь егет күз алдында сыгылып төште. Гәүдәсе җансыз капшык шикелле лапылдап җиргә ауды. Аяк-кулларын эченә җыеп бөгәрләнде дә тынды. Иреннәре арасыннан канлы күбек бәреп чыкты. Инде берничә тапкыр мондый сәер үлем белән очрашкан Кол Шәриф эшнең серен тиз төшенде. Ирексездән пышылдады. Агулы ук. Ни аяныч. Яхшы хәбәр һәм агулы ук. Кулындагы кәгазен бөтәрләп кесәсенә тыкты һәм ашыгып егеткә иелде. Ләкин яшь, таза, чибәр сын җансыз иде инде. Хәзрәт укны алып әйләндергәләп карады, яшелләнә башлаган тимер очына күз салды. Иснәп карады. Әйе, ялгышмаган. Аннан урыслар куллана торган көчле агуның баш әйләндергеч татлы да, бер үк вакытта сасы да тоелучы зәһәр исе килә иде. Дуга укырга дип кулларын бите янына китергән Кол Шәриф тәүге тапкыр егетнең йөз чалымнарына, киң маңгаена, газаплы авыртудан җыерылып калган иреннәренә игътибар итте. Шу, нәкъ менә шушындый йөзне, нәкъ шушыңа охшаган егетне кайчандыр бер күргәне бар иде түгелме соң? Ул егет тә ниндидер газаплы уйлары белән уртаклашырга, Кол Шәрифтән ярдәм сорарга килмәгән идеме? Кылт итеп кайчандыр Казан белән Мәскәү арасында мөнәсәбәтләр җылынган елларда урыс егетенә мөселманлыкка күчәргә хәйр-фатиха биргәне, канун дәрәҗәсендәге кагыйдәсеннән чигенеп, аңа ташлама ясаганы исенә төште. Йөрәген әрнү, кызгану хисе яндырып алды. Димәк, ул чагында ялгышмаганмын, дип уйлап алды ул эчке бер уфтану белән. Ләкин бу уй тойгыларында шатлык та, сөенү дә юк иде инде. Нәкъ шул көнне борынгы дисбенең сиренә төшенгәне, йолдызларның Казанга афәт белгерткәне исенә төште. Әйе, барысы да рослана. Юраган юш килә. Хәтта шул көнне очраган урыс егете һәм аның нәселенә дә шул афәт яный күрәсең. Ләкин кытылу юлы бар әле. Бар. Ул җаһилгә, күз күрмәс киңлекләрдә җәйрәп яткан ил дәүләтләргә зулым китерәчәк явыз затка соң шиккәчә каршы тору, тешең тырнагың белән ябышып каланы саклау. Хатта язылганнар дөрес булса, көтәргә күп калмаган. Түземлек, шыдамлык, тагын бер кат түземлек бир, Ходаем. Кол Шәриф мәетне торпша белән ябып куйды һәм хан сараена диван әһелләре, улуг сәргәскәрләр янына ашыкты. Урыс ягыннан килгән хәбәрнең дөрестлеген тикшерергә, бер чара күрергә кирәк иде. Бу вакытта үлем, кан һәм газап китерүче ике дулкын арша кыры ягында бер-берсенә килеп капланган иде инде. Кылычлар үтмәсләнде, сөңге саплары шартлап сынды, үзара чапырылышып биткән урыс вә татар сугышчыларының йөзләрчә тамактан чыккан аһы, каргышы, ләгънәте әйтерсең күкләргә менеп җитте. Әмма күктән бер якка да ярдәм килмәде. Табигать җан ияләренең бер-берсенең бугазын шәйнәүенә битараф калды.
Ук җая белән генә коралланган, үзе дә сизмәстән иң алдагы сафларда татар арасына барып кергән Василий йодрык сугышында бер чарасыз торды да калды. Ни җәядән дә ата алмый, кулында хәнҗәре, сөңге, кылычы да юк ичмасам. Ул гаҗизләнеп тирә-ягына каранды. Бер генә мизгелгә уяулыгыңны югалту да үлем бәрабәренә тиң мәхшәр иде бу. Менә алдында ниндидер сугышчының үле гәүдәсе күренде. Аның күкрәген аркылы тишеп чыккан сөңге тырпаеп калган иде. Бер селтәнүдә аны тартып чыгарды, җәясен атып бәрде дә сөңгене күкрәгенә терәп алга ыргылды. Я үзең үләсең, я сине үтерәләр. Башка юл юк. Күзләрен кан баскан Василий берни дә аермый. Башка сугышчылар белән бергә ярсып шаба да шаба. Каршында җир астыннан үсеп чыккандай ниндидер татар угылы пәйда булды. Хәер, ул гаскәри түгел, яуга чыккан шәһәр кешесе иде булса кирәк. Якалары аерылып төшкән. Василий шикелле үк сөңге тотып аңа каршы йөгерә. Шул чак Василий аның ачык изүендә муенында ялтыраган көмеш тамганы күреп алды. Башыннан яшен тизлеге белән әллә ничә фараз йөгереп узды. Татарның иң олы сәүдәгәрләре йөртә торган серле тамга, базар капкаларын ачучы тылсымлы көч, тамга. Күзе шул тәңкәдән гайре бер нәрсәне дә күрмәс булды. Ничә еллар өметләнеп, саташыр дәрәҗәдә хыялланган серле тамга иясе үз аягы белән һәлакәтенә, аның сөңгесенә йөгерә түгелме соң? Ул кыргый авазлар чыгарып кычкырып җибәрде. Һәм сөңгене жан көче белән тамгалы әдәмнең корсагына батырып айкады. Шашынып кабатлады. Тамга! Тамга! Шул ук мизгелдә күкрәгенә яндыргыч авырту килеп кадалды. Тамгалы әдәмнең пычактай нечкә очлы сөңгесе күкрәк сөякләрен шатырдатып, йөрәге янына кирип тә китте. Гомеренең соңгы сулышында ул тагын бер мәртәбә «Тамга!» дип гырылдады. Канлы ярадан зәңгәрләнгән, ишәгеләре тышка бүселгән дошманның «Вася! Василий!» дип илереп ыңгырашуын ул инде ишетми иде. Ә тирә-якта исә канлы бәрелеш дәвам итте. 1989-1990 еллар. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2019 ел.